Фатих Хөсни. Гыйльминисса. Беренче бүлек. Сугыш арты үзек еллар иде. Колхозлар хуҗалыкларын көч хәл белән генә тарталар, ләкин тарталар. Шул ук вакытта шәһәрне дә туйдырып торалар. Аннары тагын яшерен батырын түгел, күршеләрдәге туганнарына да өлеш чыгаралар иде. Шуның да өстенә тагын колхозларда вәкил өстенә вәкил утыра торган чак, колхоз председателенең гел тыкырдатып ашыктырып торучы вәкил белән гел кулын сузып, җитмәгән җирен ялгап җибәрүне сорап торучы гади колхозчы арасында нишләргә белмичә изгәләнгән чаклары иде. Мин үзем ул елларда өлкә газеталарының берсендә әдәби сотрудник булып эшли идем. Колхозлар һәр төрле вәкилләргә бер дә аптырамаган бер вакытта, алары янына тагын газеталардан булсын, радиокомитеттан булсын, үз хәбәрчеләре, үз корреспондентлары берсеннән берсе уздырырга тырышып, эшләгән кешеләрнең аяклары арасында әледән-әле буталып йөргәндә, кунак өстенә кунак дигәндәй, якты көн исемле колхозга без фәкыйрегез килеп төште. Көне яктысын якты да, әмма колхозның экономик хәле бик үк шәптән түгел иде. Тик хәзергә мин ул турыда түгел, мин сөйләргә җинала торган хәл бөтенләй башка. Ял түгел, бәйрәм түгел, гап-гади көннәрнең берендә кулыннан эш килердәй кешеләрнең бөтенесе диярлек кырда, фермада, каралты кура юнәтү эшендә мәш килеп йөргәндә, әйтәм бит, тавык артыннан чыккан күкәй кебек түп-түгәрәк гап-гади бер көнне салам түбәле искерәк кенә бер үй түбәсендә, бөтен авылына бер өйдә кыекка ныгытылган кызыл флаг җилфердәтеп тора иде. Үзеннән үзе аңлашылса кирәк, бу хәл мине бер үк вакытта бик кызыксындырды да, аптыратып та калдырды. Нилектән икән бу? Их, әгәр теге уңай хәлләр төяп кайтырга дип тыгып килгән блокнотка дөньяда юк берәр тамаша тутырып кайтсам. Колхоз идарәсе кешеләреннән килешсә, килешмәсә, иң элек шул турыда сорашырмын дип керсәм, мин сүз башлаганчы, монда үзеннән үзе сүз шул турыда кузгалып китте. Бу гыйльминиссәттәге хат артыннан хат, телеграмма арты телеграмма ташып бушый алмыйм бүген, дип зарланган да, мактанган да кебегрәк итеп әйтеп куйды. Хатлар, газеталар белән күбенгән сумкасын муйнына асып кергән колхоз почтальоны. Сумкасыннан колхоз идарәсенә дигән газета журналларны бушатты да сүзен янә дәвам итте. Җитмәсә тагын ике җирдән бер юлы акча да килеп төште. Ярыйсы гына сумма булай, кая куярга белмичә аптырар. Нишләргә инде миңа ул гыйльминиссәттәй белән? Почтальон кызның сумкасы кебек үзенең дә авызы йырык булып чыкты. Күренеп тора, юл уңаеннан аның мондагылар белән бераз шаярып сөйлисе килә иде бугай. Ләкин председатель Мөрсәлимов бик җитди иде бүген. Башка көннәре өчен җавап бирә алмыйм. Аптырама, бөтенесе заслуженны гыйльминиссәт түти өчен. Килеп торсын акчасы, янчыгы табылыр, диде ул кырт кына. Әлбәттә, председательнеке дөрес. Акчасы булса, урыны табылыр. Почтальон кыз озак бәхәскә кереп тормыйча чыгып китте. Мин эшнең нәрсәдә икәнлеген бер кадәр чамаладым. Ниндидер бер гыйльминисса атлы карчык турында барды сүз. Әйтүләренә караганда, аңарга 70 яшь тулган имеш. Хат телеграммалар әбине шул 70 яше белән котлап ява булса кирәк. Председатель Мөрсәлимов сүзләреннән мин тагын шуны да абайлап калдым. Үз вакытында ярыйсы гына эш күрсәткән кеше булса кирәк ул гыйльминисса карчык дигәннәре. Инде чират миңа да җитте бугай, дип авызымны ачарга гына торганда, бер як читтә үзенең кәгазьләр һәм папкалар белән тулган шкафлары алдында әлегә хәтле сүзгә үнгә катышмый утыручы баш счетовод, аны бухгалтер дип тә йөриләр, ә ул үзенә күбрәк ышанганга күрә үзен баш счетовод дип йөртә. Әллә ни зур мәгънә бирүдән түгел, шулай да уяулык күрсәтүнең бер вакытта да зыян түгеллеген искә алып булса кирәк, аптыраганнан кузгаткан бер тон белән акчасы телеграммасы аның чорт с ним. Токымы шулай Нух диңгезе булгач, йөзә бирсен. Эшен төртеп тишмәс дип, элек председательне куәтләгән булды. Һәм шундук җитди политик мәсьәләсе шишкән кебек, үтә җитди тавыш белән ялгап китте. Менә сез шуны әйтегез. Кайсыдыр бер дурагы
Шимбәне үтмичә, җомганы көтмичә дигәндәй, аның үй түбәсенә кызыл флаг менгезеп кадаган. Значится, политический төс бирмәкче Гыйльминиса карчыкның 70 еллыгына. Бусын сыя микән берәр төрле капкага. Соңыннан, энәдән дөя ясап чыгаргансыз дип сүзе булмас микән дип әйтүем. Председатель бу юлы хәтта озак сузып торырга теләге үк юклыгын сиздерергә тырышып, бер юлы өзеп салды. Сыяр, Гыйльминиссәттәй кебек борыны белән боз тишеп гомер иткән, Гыйльминиссәттәй кебек колхозның нигезен корышкан, әлдә булса җир тырмашып эшләп йөрүче, аннар килеп аның кебек уллар, кызлар үстергән кешене, әгәр хәлемнән килсә, музейга куяр имәл мин. Әтеге аның үй түбәсенә флаг менгезеп кадатучы дуракның кем икәнлеген беләсең бик килә икән, бәл. Аны мин әйттем, комсорг Җавит эшләде. Мөрсәлимов истә-өстә юк чагында кинәт миңа борылды. Аның шак кына кысылыбрак торган соры күзләрендә көч һәм халык арасында озак еллар эшләүдән җыелган хәттәр хәйләкәрлек янып тора иде. Менә корреспондент иптәш әйтеп бирер тагын без белмәгәннәрне, дип башлады ул сүзләрен Юрий әкрен әйтеп. Яп-яшь киенә, 2 ирдән калып. Бер юлы 2 ирдән калганнар турында сүз бармый, бер юлы 3 ирдән калганнары да бар аның безнең авылда. Элек бер оядан 3 бала белән калып, аларны үстереп кеше иткәч, аннары икенче оядан берничәне итәгенә төяп тол калган. Шул атасыз ятимнәрне бер ялгызы кешегә ырчыгырлап, әвен суып, үзе киенмичә киендереп, тамагын өстен башын карап, укытып, канат каурый куеп дөньяга очырган, шуның да өстенә колхоз чыкканнан бирле колхозында кая куйсалар шунда эшләп килгән. Шуның да өстенә яше 70-кә җиткәнче шушы мәшәкатьле дөньяда без яшьләр белән бер аяктан диярлек атлап килгән Гыйльминиссәттәй үй түбәсенә аның бәйрәмен котлап кызыл флаг менгезеп кадау. Әйтегез, кайсы контрның тегермәненә су куеп булыр икән? Дөрес, безнең колхозда моннан башка да эшләр бар. Без аларны онытмыйбыз. Иллә мәгәр кешеләрне онытырга да хакыбыз юктыр дип уйлыйм мин. Дөрес уйламыйм икән, әнә корреспондент иптәш утыра, Казанның үзеннән чыккан кеше. Законны безнең хәтлегенә белә булыр. Әйтсен, төзәтсен, тиешле таба икән. Якты көн колхозының председателе Мөрсәлимов дөрес эшләми дип газетасында язып чыгарсын, сүзем юк. Мин аның мондый ихлас күңелдән һәм чын-чынлап кешене яклап әйткән сүзеннән тәмам әсәрләнеп, авыз ичемнән ниндидер мәгънәсез ымлыклар ясаудан узмыйча утыргач, председатель тагда канатланып китеп, соңгы тәкъдимен үк ясады. Көндез сез үз ирегегездә, иптәш корреспондент. Йөрегез, күрегез, телисез икән, кешеләр белән сөйләшегез. Кичкә урыныгыз безнең мәҗлеснең түрендә. Чакыру шушы. Бергәләп, безнең хөрмәткә лаеклы колхозчыбыз Гыйльминиса Түти Рахманованың 70 яшьлек юбилеен бәйрәм итәрбез. Кызыксына калсагыз, соңыннан аның гомер юлы биографиясе белән дә танышырсыз. Бик тә гыйбрәтле аның биографиясе. Бу кадәр кистереп әйтүгә каршы килә аламсың? Кунак хуҗаның ишәге дигәндәй, бу очракта ишәк булудан да яхшысы күренми дидем ишемнән. Ләкин ишәк булу белән бергә мин әле бит кеше дә идем. Кичен булачак мәҗлесне көтеп, күләгәле чыланда баш астыма ястык, ястык астына блокнотымны салып, йокы симертергә ашыкмадым. Үз күзләрем белән авылны, колхоз хуҗалыкларын караштыргалап йөрергә, туры килсә, җайлап кына кешеләр белән сөйләшергә дип урамга чыгып киттем. Авыл шома хикәяләрдә язылганча кыеп куйган түгел. Сугыш арты еллары авылы икәнлеге бөтен җиреннән күренеп тора иде. Әмма шулар арасында салам түбәле бер өй, бары тик бер генә өй башында җәйге җилдә зур ут күбәләге кебек җилфердәп торган кызыл флаг бер үк вакытта гаҗәп тә, серле дә булып, әледән-әле минем күз алдыма калкып чыга торды. Фатих Хөсни, Гыйльминиса. Икенче бүлек.
Клублары әлбәттә зур түгел иде. Ул чакларда күп авылларда шулай булганы кебек, монда да иске мәчеттән бызып әтмәләгән тәбәнәк кенә бер бина. Аның каравы стеналарына плакат һәм лозунгларны бер дә жәлләмәгәннәр. Бер караганда, ник кирәк булды икән монда сәхнәгә кызыл җәйгән президиум өстәле сузып кую? Ник кирәк трибуна? Ник кирәк башы китеп графинга су тутырып кую? Куй зал дигәненә буйдан-буйга сузып өстәл. Берсе җитмәсә, икенчесен китереп ялга. Кунагың күбрәк булырлык икән, икенчесе янына өченчесен, дүртенчесен тез. Тигезле, тигезсезрәк чыгуы мөмкин. Була бирсен. Өстәлнең ике башында ике самаварын гөжләп утырсын. Чыңлап торсын чынаяклар. Кайберәүләрнең әйтик, чәй белән генә сусыны басылмый икән. Андыйларны да кырын какма, елына күрә җылы шулпа дигәндәй, мыек чылатырлык кына тегесе дә йөгереп торсын. Президиум нишли дип аптырап калучылар булса, баш күз әйләнгәнче аларга да турысын әйтеп калыйк. Туктагыз әле егетләр, атна башында, шимбә азагында халык туплап шаулаша торган гадәти җыелыш түгел ләбаса бу. Әгәр беләсегез килсә, бу бәйрәм, кеше бәйрәме һәм күтәрсинәне шул бәйрәм итүчене гарше көрсигә. Анысына ук буең җитми икән. Күтәр һич югы бөтен кешенең күз алдына, сәхнәгә бер үзе бер президиум булып утыра бирсен. Бер үзе бер президиум булып утыруны килештермәсә, янына үзе белән бергә гомер иткән, җафаны шатлыкны бергә кичергән кырдашын менгезеп утырды. Күңелсез булмасын өчен, юбилярның бер үзенә бер самавар гөжләтеп куй. Әгәр кырдашы белән икәү икән, икесенә бер самавар. Татарны чәй белән куркыта алмассың. Эчә алган чаклы эчсеннәр. Әгәр инде бөтенесе дә түгәрәк булсын дисәң, кагылсалар, кагылмасалар алар эше. Самавар артына ышыккарак яшереп, тегесен дә куй. Үзең авылның нинди генә алыштыргысыз тоткасы булма. Әйтәсе сүзеңне моннан кеше арасыннан торып әйт. Юбиляр сиңа хезмәт күрсәтүче түгел бүген, син аңарга хезмәт күрсәтүче. Бирәсе бүләң булса, анысы өчен күпме булмас инде. Шау-шусыз гына менгезеп бир зинһар, кирәкле сүзеңдә әйт. Чәйне рәхәтләнеп куя бирсеннәр. Моңа хәтле чәй эчеп берәүнең дә Каспийга агып киткәне юк. Дөресен әйтим, юбиляр Гыйльминиса түтинең салам түбәле өй башына кызыл флаг менгезеп кадарга башлары җиткән бу авылда үтәчәк юбилей кичәсен дә шама белән шулайрак булыр дип күз алдыма китергән идем мин. Юк, алай булмады. Китте стандарт, китте китаптан яки газетадан күчереп алган цитаталар, китте тешкә тия торган мактау сүзләре. Юбилярыбыз Гыйльминиса түти яхшы ук биришеп калган. Иң башлары төшкән, күз төпләре җирчыклар баскан, тешләре рәтсезлектән иреннәре эчкә батып кергән. Шунлыктан булса кирәк, сөйләшмәскә, сүз әйтмәскә тырышыбрак утыручы тыйнак кына бер әби булып чыкты. Ләкин күзләре нур ук чәчмәсә дә, әле тоныкланырга, сүнәргә өлгермәгән һәм әле тиз генә бирешергә җыйна алмый да торган үткен бер кадәр хәйләкәррәк, бу шау-шуга бик үк ышанып та җитмәүче, сизгер, җылы карашлы һәм бик күпне күргән күзләре карчыкның әле бөтенләй үк тузмаганлыгын, яшәү дәрте көчлелеген, булай олылаудан яхшы ук нык сөйгәнлеген, шул ук вакытта бу шау-шудан, бу купшы сүзләрдән, бу бүләкләрдән башы әйләнеп аптырабрак та калганлыгын раслап тора иде. Мин тагын шуны да сизеп алдым. Бу шау-шу уңайы белән балаларын һәм балаларының балаларын күрүдән Гыйльминиса түти әйтеп бетергесез куанган. Хәтта бу вакыты белән мәзәк хәлләргә дә барып җитә иде. Әйтик, аның эшчәнлеген билгеләп, фәлән оешмадан, районның фәлән учреждениесеннән махсус җибәрелгән оратор кызып Гыйльминиса тәйнең узганын, хәзергесен, балалар тәрбияләп үстерүдәге тырышлыкларын санап адрес укый. Гыйльминиса түти бу сүзләргә бөтенләй игътибар да итмичә, Казаннан кайткан кызы Фасиләсенең кулын үз кулларына алып, кунак кулның аклыгына, йомшаклыгына исе киткәндәй сыпыргалап утыра. Шулай булмыйчасын. Беренче ире Габделбаридан туып калган кызы икән ич. Әтисеннән 2 яшь ярымлык кына булып калган.
Кеше балалары өстеннән төшкән искене рәтләп кидереп үстергән әнисе, хәзер әнә нинди ханым солтаным булып утыра кызыл япкан президиум өстәле артында. Алланың биргәненә шөкер, кияүе зур урында эшли. Шулай да кайнанасының бәйрәменә җибәргән, әле нинди бүләкләр белән. Шул турыда уйлана иде Гыйльминиса. Сораштыра торгач, тагын шуны да белдем. Гыйльминиса түтинең 7 баласыннан 3-се үзләре килгән. 4-се төрле сәбәпләр белән үзләре килә алмаганлыктан, бүләген бүктәрен күтәртеп, җиткән кызларын, буй үстереп килүче малайларын җибәргәннәр. Бу соңгылары өчен бер катлы карчык аеруча куангандай күренә иде. Баламның баласы, балдан татлы анасы, дип кили-кили берсе артыннан икенчесен алдына алып сөяргә иде дә бит. Икенче буын тармаклары булып киткән һәм үзләрен инде бик үскәнгә санаган яшьләр соң синең кытыршы куллы әбиең алдына кереп утыралармы? Кичтән клубта булган ыгызыгыдан булай да башы әйләнеп кайткан Гыйльминиса түтинең моңа хәтле ялгызы гына яшәгән кичкенә өендә иртәгесен олылы кешеле бер юлы 7-8 кеше кайнаша башлагач, шуның янына тагын күршеләре дә керә чыга йөреп, кайсы хәл белә, кайсысы чит ят җирдән кайткан кунаклар белән кызыксынып, шау-гөр килергә тотынгач, бөтенләй зиһене таралган. Әле чәй куеп җибәрмәкче булып, самавар колагына барып ябыша. Әле урта бер җирдә самаварын онытып калдырып, кергән күршеләренә юбилей бүләкләрен күрсәтергә тотына иде. Шул ыгызыгы арасына бик кирәкле кишер яфрагы мин дә килеп кердем. Нишләмәк кирәк? Ачып кергән ишектән шундук борылып чыгып китү дә мөмкин түгел иде. Шулай да мин Гыйльминиса түтинең юбилей ыгызыгысыннан, кунак төшемнән һәм өстәвенә тагын әлеге теге фасиләсе ияртеп кайткан, күп сөйли сораша торган бәйләнчек оныгыннан нык кына арыганлыгын шундук сизеп алдым. Дөресен әйткәндә, минем сүз дә аз булмас. Һәр хәлдә аяк өслегенә сөйләшә торган түгел иде. Колхоз председателе Мөрсәлимов әйткән тәкъдим истә нык саклана. 1-2 көн кайдан килеп кая китмәгән, мин Гыйльминиса түтинең кунаклардан арынып, бераз тынычланып калуын көтәргә булдым. Һәм оттырмадым. Карчыкның куанышы куенына сыймый. Теге көнне килгән бүләкләр өстенә тагын идарә карары нигезендә аның ишек алдына фермадан бүләк тана да килеп кергән иде. Берничә көннән ул мине бөтенләй яңа кунак итеп, теге көнне ыгызыгы аркасында рәтләп күзенә дә чалынмаган булсам кирәк. Самавар җырлатып, чәй табанына шәһәрдән кайткан затлы күчтәнәчләрен куеп, барлык башыннан кичергәннәрен сөйләп бирде. Әлбәттә, авылдашларыннан, белгән күргән исән кордашларыннан да сорашкаладым. Минем бурыч хәзер шуларны түкми-чәчми укучыларга җиткерү. Чынлап та гыйбрәтле Гыйльминиса иде бу. Фатих Хөсни, Гыйльминиса. 3-нче бүлек. Безнең бу 20-нче йөзне башлаганда, Гыйльминиса 20-дән ашкан кыз була. Бик ах итәрлек шибәрләрдән саналмаса да, үз тиңнәре арасында матур кызларының берсе исәпләнеп йөри. Буе соны кыеп куйган кебек. Шәш тәнкәләрен шыңлатып, вак-вак атлап шишмәгә суга киткәндә, бүрәнә эсләрендә төзелеп утырган карт наяннар инде әллә кайчан өйләнгән булганлыктан кызга бик төбәп карарга яхшысынмасалар да, берсенә берсе сиздермичә эшләреннән генә җитте бит кызда Әл-Мөхәммәд абзыйда, насыйбы кем икәндә, кайсы бәхетленең куенына кереп эрер икән дип вәсвәсәләнеп калалар иде. Килешле буйсын янына тагын каш күздә килгән. Озын көрфекләре китапларда язылганча кара күзләрен саклап ук басып тормасалар да, шулай да үз урыннарын беләләр. Уйнап сикергәләп кыланырга өйрәнмәгәннәр. Әйе, кыз бик тыйнак-тыйнаклыкка да, шулай да яшьлек инде. Аннары тагы җиле тыйнак түгел авыл җирендә. Кай чакта шулай,
Болында пішән җыйганда булсын, тау буендагы кичке уен вакытларында искәрмәстән генә исеп, кызның башындагы яулык читен ачып ташлый. Шунда аның пөхтә итеп үрелгән һәм чәчне тартып басып торсын өчен тагылган көмеш шулпылы калын тылымнары күренеп кала. Алай гына булса бер хәер иде. Кайчагында түгәрәк ак муенының бәләкәй генә бер уч төбе дә ачылып китә. Худавәндә, шул минутларда син инде күрми күргән авыл егетләренә ах дип шашынып, бер кычкырып җибәрүдән тыелып калу өчен күркәм сабырлыклар бир. Азан сүзнең кыскасы, кыз нәкъ үз ботагында, кояшның күзе астында пешеп җиткән алма. Акылы фигыле дә макталып телдән төшми, эшкә дә уңган. Әйтүләренә караганда, абыстайдан укып кына булса да, китапны су урынына эчә. Шуның янына тагын, бусын бәлки көнчелектән дә әйтә булганнардыр инде. Егетләр хатын килештереп язарлык каләм дә кыштырдата белә имеш. Сездә дә шундый бер сорау туа торгандыр. Минем үземдә дә беренче карашка андый сорау бик туды. Шундый кызарып пешкән алма булгач, җитмәсә тагын авылда бер Әл-Мөхәммәд бай кызы да икән. Нишләп соң ул 22-23 яшькә хәтле гел үз ботагында, әтисе өендә утыра? Нишләп аңарга өйләнергә теләп яучы җибәрмиләр? Яки соңгы исәп, кара исәп, нишләп аны берәр карчыгадай шая егет каз бәбкәсен тибеп алып киткән тилгән кебек көппә-көндез тибеп алып китми? Ул елларда безнең татарда андый эшләрдән качу булмаган бит. Тора-бара аңлашылыр. Туктагыз, сез мине бүлдермичә белгәнемне, ишеткәнемне әкрен генә төзәргә ирек бирегез. Моның әлбәттә сәбәпләре күп булгандыр. Хәтта безгә мәгълүм булганы да берничә. Беренчедән, Гыйльминиса баш очында ничаклы гына шая каршыгалар үтәли-сүтәли кисешеп очканны сизмәсен. Каз бәбкәсе кебек юаш кыз булмый. Ул үз дәрәҗәсен белә. Кирәк-кирәкмәс урында ихахайлап шапмый. Теләгән-теләмәгән кешене кулына якын китерми. Кичке уеннарга сирәк чыга, чыкса да вакытында һәм берәүдән дә озат тормыйча. Үз өенә кайтыр юлны үзе табып, тизрәк кайтып китү ягын карый. Икенче сәбәп, үз ишләре арасында иң шивәрләрдән берсе буларак юкка барга борылып карамау да бар. Муенны, башны бик текә тота. Бу текәлек вакыты белән тәккәберлеккә үсеп җитә. Һәр хәлдә, син аңарга күктән йолдыз ук шүпләп бирә алмасаң да, җирдәге йолдызларның ялтыракларын тотып китер. Гыйльминиса да кеше иш. Башка шибәрләргә хас борын күтәрү нишләп анда гына булмыйча калсын ди. Өченче сәбәп, һәм бусы бишара кызны иң аптыратканы. Гыйльминисаның авылда бер Әл-Мөхәммәд бай кызы булуында. Ах, кайдан гына килеп чыга икән бу байлык та фәкыйрлек, һәм шулар нәтиҗәсендә килеп туа торган тигезсезлек. Нинди генә бәхетсезләргә сәбәп булмаганда бу күпме генә гашыйкларны кан яшь түгәргә мәҗбүр итмәгән. Без генә, безнең яшьләр генә моны хәзер белмәгәнгә салышабыз. Әлбәттә, дөньялар, гореф-гадәтләр бүтән хәзер. Ләкин шулай да, хәтта хәзерге көндә дә берәү дә үзенең карап үстергән кызын әтисе акчасына ялтыратып йөри торган, үзенең кулыннан нинди дә булса эш килмәгән шома пижон кулына ансат кына тоттырып җибәрмәс. Ә ул чагында байлык һәм фәкыйрлек кешеләрне урталай айырып торучы койма хезмәтен үтәгән ул заманда. Үзен авылның өстен катламына калкып чыккан бердән-бер әтәш фәхри итеп исәпләүче, тәккәберлеккә, алай тәккәбер булмаса да, үзен бүтәннәрдән берничә башка югары тотучы Әл-Мөхәммәд кибетченең хәленә кереп карагыз инде сез. Үзенең күз алмасы кебек карап үстергән бердән-бер Гыйльминисасын капка каккан һәрбер яучы камчат бүреккә тоттырып җибәрә аламысың ул? Шулай да никадәр генә авылда бер бай булма, кызың исә никадәр генә сусыз кашык белән суырып йотарлык булмасын, яшьлек законы үзенекен итә икән. Шушы ук авылның Хафиз атлы бер егете, әйтергә кирәк, бик алай асыл кышлардан булмаса да, ярый торган ике аяклы, ике куллы, әмма җырлы яки бии башласа авылда берәүне дә алга чыгармаучы. Шул
Һөнәрләре өстенә тирә-күрше авылларда сабан туе сайын батыр калып, көрәшче Хафиз дигән даны чыккан, шуннан ары тагын картайып шуга төшсәләр дә, үз эшләренең күркәсе санала торган әтиянисе, салам түбәле өе, берничә торык каралтысы, бер арык сыеры, 4-5 сарыгы булган бер егет белән әлеге безнең Гыйльминиса пешкән алма арасында күзгә күренми торган ефәк җепләр, мәхәббәт җепләре сузыла башлый. Әлбәттә, башта бик яшертен рәвештә, сакланып, кеше теленә күрүдән үтә куркып кына. Монда безнең Гыйльминиса туташыбызга әлеге шул сабак абыстайына йөргәндә ничек кирәк алай, күбесенчә үз тырышлыгы белән эләгеп калган каләм кыштырдату һөнәре дә әлбәттә ярдәмгә килә. Карагыз әле сез яшьлек, мәхәббәт дигән нәрсәне. Кеше күзенә күренмәс, ташны ярар. Ташны гынамысың? Хәзергә хәтле авылда берәүнең дә буе җитмәгән Гыйльминиса тиң тапмасны әйтәле син. Йөрде дә зәңгәр күкнең ялгыз чулпаны булып, көне җиткәч, күпер төбе Хафиз өе башына төшеп кунакламасынмы? Хәйләсен әйтәле син. Бары тик гашыйк кешеләр генә мондый бер катлы була ала торгандыр. Кибеткә тозга дип килгән Сәрби түтигә, әлеге шул көрәшче Хафизның анымыны абайламас әнисенә, тоз төргән кәгазь пычмагына 2-3 авыз сүз тырнап җибәрә безнең Гыйльминисабыз. Хафиз, бүген кич сезнең буй әрәмәлеккә тана эзли төшәм. Язган язуы бары шул, ләкин күңелдәге планы кыегатып туры китерү. Тәмәке төрер кәгазьгә аптырап йөргән Хафиз, тоздан бушаган бу кәгазьгә әлбәттә ташланачак һәм ихтимал әлеге сүзләрне күреп алуы да мөмкин. Бусын күрмәсә, иртәгә тагын икенчесен, ак муенлы шуар тананы югалтып, аны эзли төшәргә кирәк булыр. Вакыты җиткәч, дәрте кузгалган ничек тә эзләп табар. Моңа хәтле дә булгандыр, әйтмәгез булмагандыр дип. Тоз кәгазенә язылган булмаса, күңелләренә, күзләренә язылган эндәшми тынмый гына укып йөргәннәрдер. Яшьләрнекен белмәссең. Бу тоз кәгазе пычмагына язылган сүзләр үз нәүбәтләрендә шулай ук үз эшләрен эшләделәр. Шул кичне авыл өсте кызгыл шәфәк һәм яшькелт йолдызлар белән тулган шул дымык кичне көрәшче Хафиз белән Әл-Мөхәммәд бай кызы Гыйльминиса кичнең кич буе әрәмәлектә ак башлы тана эзләп йөрделәр. Ул юнсез хайван, бактың исә әллә кайчан Әл-Мөхәммәд байның абзарында башка төрлек туар арасында җай гына күшәп ята имеш. Ни генә димәгез, башын күктә йөртә торган гарур кызның күктән җиргә төшүенә сәбәп була ул кич. Бактың исә җирдә чагыштырмаслык рәхәт икән. Җирдә курка-курка гына булса да, җан сөйгән кешең белән бергә атлап йөрергә мөмкин икән. Ул җан сөйгән кешең шунда ялгыш кына тиеп киткәндә итеп, кулын синең билеңә урындырса, анысы инде бөтенләй дөнья җәннәте икән. Әлбәттә булай соңлап тана эзләп йөрүләр эссез генә узмадылар. Бу җиткән кызның һәр адымын җентекләп күзәтә торган өйдә аның кичнең кич буе югалып торуы шактый зур җанҗалга сәбәп булды. Ләкин ничек кенә булмасын, бу сәламының өй эчендә генә калган хәл. Соңга таба булганы, уйлап чыгарылганы бөтенесе бергә кушылып, халык теленә үк менде. Бу кеше сүзләре Әл-Мөхәммәд байны шәнчилсә, бер тамчы каны чыкмас хәлгә китерде. Әйтергә ансат, ишетергә авыр. Имештер, рәтле кунаклар кылгасы булмаган Шуртан Хәсәнша малае Хафиз авылда бер Әл-Мөхәммәд байның ефәккә терелгән кызына борын суссын. Әллә кайлардан, әллә нинди затлы җирләрдән юлга тузан төшермичә яучылар йөреп торганда җитмәсә. Олылар киреләнә барып, кызны 4 стена арасына кыса төшкән сайын, яшьләрнең хәйләкәрлеге, тапкырлыгы шулай ук арта барды. Кайда инде ул тоз төргән кәгазь пычмагына сәлам хат тырнап җибәрүләр. Алар аның гынахсыз яшь чакның бер катлы шуклыклары гына булган икән. Кире беткән Әл-Мөхәммәд Хәсән шаныкыларны һәм аларның барлык агай-энеләрен кибеткә кабул итмәс, аларга әҗәткә кибеттән әйбер җибәрмәс булды.
Йөрмәсеннәр, коры һәм тутырган башлары белән Әл-Мөхәммәд кибетченең абруйлы исемен төшереп. Әйе, Хәсән Шаныкылар ягына кибет тирәсенә хәтта көндез дә килергә ярамый. Хәсән Шаның малае көрәшче Хафиз үзе төнен кеше аягы басылгач, Әл-Мөхәммәд байның өсте шәнечкеле тимер чыбыклар белән беркетелгән биек коймалары аша үтеп, Гыйльминиса йоклый торган яңа өй тәрәзәсенә килгәли иде. Дөрес, Гыйльминиса мәхәббәттән шашынган Хафизны артыкка җибәрми. Башка кызлардан ишетелгәнчә яки җырларда җырланганча тәрәзәдән тартып алырга һәм куенына салырга ашыкмый. Гыйльминисаның ул яктан тотырыгы җитә. Ләкин шул ук вакытта Гыйльминиса хәзер теге вакыттагы кебек билгә егет кулы ялгыш тиеп киткәннән генә эреп калу дәрәҗәсеннән узган. Гыйльминиса хәзер шундый батырлык күрсәтеп тәрәзә төбенә үк килеп җиткән Хафизын һич югы тәрәзә аша гына сузылып булса да бер үпмичә һич җибәрә алмый иде. Бусы әлеге шул ачык тәрәзә аша курка-курка гына бит очыннан гына булса да бер үбешеп алу, бусы моның бөтенләй тамаша нәрсә икән. Бер үк вакытта йокыны качыра һәм аннары татлы төшләр дөньясына очырып алып китә торган бер әкият икән. Фатих Хөсни, Гыйльминиса. Ике хәл бу татлы әкиятне бозды да куйды. Шул ике хәл булмаса, кем белгән бу фани дөньяныкын? Бу ике гашыйк тәрәзә аша үбешү белән генә калмаган булырлар иде. Беренчедән, әллә яше җитеп, әллә Әл-Мөхәммәд куштанның акча төртү аркасында шул көзне Хафизны наборга кертеп, тиз генә солдатка озатып куйдылар. Солдат дигәне дә якын тирәдә, бара кайта йөри торган җирдә түгел. Якынрак, әйтик, Казандамы, Лаештамы икәнен белсә, ихтимал ничек тә җаен туры китереп, барып күреп кайтуга да бер өмет сакланыр иде. Аның Хафизын буйысыны килгән дип тотканнар да җәһәннәм астына, Каф тауы артына, Кара диңгезгә, әйтмешләренә караганда 5-6 елсыз әйләнеп кайтмый торган җиргә ылыктырганнар. Анысы да әле бәхете булып сугыш фәлән кузгалмый торса, сугыш чыга калса, Алла сакласын, беренче булып кем диңгез төбендәге зур авызлы кит балыкларына азык булып китәр? Шул буйысыны белән әлбәттә Хафиз инде. Әйтерсеңлә, сугыш буйны сынны тикшереп тора да, су астындагы зур авызлы кит балыклары барыннан да элек Гыйльминисаның Хафизын гына көтеп яталар. Нишләмәк кирәк? Сөйгәнеңне сагыну ничек булырга тиешлеге бер китапта да язылмаган. Гыйльминисаның сагынуы әнә шулай тиле-тилемсерәк булып башланды. Ул кич яткан саен белгән ишеткән дугаларын барысын да берәр кат укып чыкканнан соң, кинәт үз теленә күчеп, чын ихластан: "Я Ходай, Хафизымны, күз нурымны зур авызлы кит балыкларына ризык итә күрмә", дип авыз эченнән пышылдап куя. Тик шуннан соң гына бераз тынычлангандай булып, йоклап китә торган иде. Бәлки кеше сүзе дә керми дисәң дә, колакка кереп калгандыр. Бер мәлне аңарга, әлеге шул кич йокларга ятканнан соң, көндез алай уйланырга вакыт тими. Дөнья мәшәкате, өен җыясы, суын китерәсе, тирлеген карыйсы, кыр эшенә йөгерәсе бар. 40 эш, 41-се шират көтеп тора. Әлеге теге белгән ишеткән дугаларны укып бетергәч, Хафизын, күз нурын китлар авызыннан да саклап алып калгач, һич искәрмәстән башына кинәт мондый бер тәшвишле уй төште. Былай да 23-не тутырып килә торган ул кызга, әгәр Хафизы анда 5-6 ел торып кайтса, 28, 29 тирәләр була түгелме соң? Ничек килеп чыгасың инде бу? Бик карт кыз булып утырып кала түгелме соң? Ярыйла Хафизы киткән вакытта биргән вәгъдәләрен онытмыйча әйләнеп кайтса. Кайдан башка килеп кирде соң әле бу шайтан кыткысы? Вәгъдәсендә тормыймы соң аның Хафизы? Торачак, Алла бирса, торачак. Дөресен әйткәндә, хатлары сирәгрәк килә килүен. Мәгәр бит аның бу ягын уйларга кирәк.
Хафиз үз ирегендәге кеше түгел, солдат хезмәтендәге кеше. Вакыты бардырмы, юктырмы? Аннары тагын хатны да турыдан-туры Гыйльминиссага атап аларның өенә яза алмый. Яраткан кызына хат язган өчен әнисеннән әллә ни уңайсызланмаса да, кеше теленнән куркып, Гыйльминисса аңарга әнисе адресына да җибәрмәскә кушты. Җибәрсә, әлеге шул түбән оч Хафаза апасы аша инде. Ярыйла ул Хафаза апасының адресен почта йөртүчеләр бутамаган булсалар. Кыскасы, башка бик күп борчулы уйлар янына бу борчу да килеп кушылды. Арада иң куркыныч булып 29 яшь кара маяктай алда басып тора иде. Былай да теле авызына сыймас көнче күбәләкләр 23 яшьне карт кыз булып утырып калуның башы дип турыдан ук йөзенә бәреп әйтмәсәләр дә, шитләтеп исенә төшерә торганда 30 бусагасындагы 29 Гыйльминиссаны күктә йөреп өйрәнгән горур башны бик уйландыра иде. Шул ук вакытта олылар да кул кушырып тик кенә утырмаганнар икән. Бер базар көнне Әл-Мөхәммәд кибетче аеруча күтәренке кәеф белән кайтты. Сәүдәсе дә уңган булса кирәк, ләкин төп сәбәп ул гына булмаган. Кызын ярәшергә кешесен табып кайткан имеш. Эшне озынга сузарга бирмичә, шундук чарасына да керештеләр. Ике якта хәрәкәткә килде. Яучы, колак сөенчесе, сандык маллары әзерләү, туйга хәстәрләнү һәм башкалар. Кызга бигрәк тә шунда иң әһәмиятлесен Гыйльминисса һәм башкалардан сыңана белде. Аның кияве булып куенына керәсе һәм гомерлек ир булачак кешесе Шардаклы мулласының ничә еллар буе Мәшкәрә мәдрәсәсендә пишкадәм булып җилен чабуы туздырудан узмаган, авыл теле белән әйткәндә, ни Аллага, ни муллага өлеш чыгара алмаслык бөкре бер мәгъдүм икән. Ни сабыр, кулы сынса җиңеннән чыгармас кеше Гыйльминисса, моны ишетеп, хәтта аның да сабырлыгы күккә очты. Зур авызлы кит балыкларыннан курку кинәт арткы планга калды. Хафизы өчен бер төн озын елап чыкты да, аны да әлеге шул Каф тавы артындагы диңгезендә калдырып торга булды. Насыйбы түгел икән, башны ташка ырып булмый. Әмма үзенең бер нинди харафатка да буйсынмас эчке горурлыгын җиңә алмады. Аңарга бик тиз һәм бер нинди киңәшсез, табышсыз тәкәббер әтисенең планын җимерү, дөньясыннан диңгезгә китеп улаккан беренче мәхәббәтеннән, үзенең 23 яшькә хәтле карт кыз булып утырып торуыннан үч алу кирәк иде. Дөньяны вак-вак кына атлап үтүче һәм кирәкле сүзне дә әйтмичә эчендә йотып калдырырга сәләтле бер кыз күренә иде. Эчендә купса давыл булып тузгый торган характер утырган икән. Әти-әнисенә ризалык биреп тә, каршы килеп тә бер сүз дә әйтмәде. Тегеләр моны үзләренчә ризалык галәмәте дип юрадылар. Бер кеше белән киңәш табыш итеп тормады, сандык әйберләренә кул тидереп, идәгеләрне шиккә төшермәде. Бер көнне шулай кичтән шишмәгә суга киткән җиреннән шиләк киянтәсен тал төбенә куеп калдырды да, кайчандыр үзләрендә батрак булып эшләгән. Булай үзенең әллә ни дан җире булмаса да, җае туры килгәндә томырылып карап куюлары белән Гыйльминиссаның исендә калган Галимбәк барыйның бер якка кыйшайган ярлы өенә барды да керде. Өйдә барыйның үзеннән бүтән берәү дә юк. Гыйльминиссаның хәле тел яшереп торырлык дәрәҗәдә түгел иде. Гомердә күрелмәгән хәл ачулы иде бу минутта Гыйльминисса. Шая иде һәм бер үк вакытта күзендә яшь иде. Исәнме, саумы дип тә тормады, дуамал кызулык белән бер юлы әйтте дә салды. Мин сиңа ябышып чыгарга дип килдем, барый. Аласыңмы мине? Туктале, шу менә монда сәкегә килеп утыр дип мыгырданды. Бер юлы тәмам аптырап калган барый. Аның кинәт зиһене шуалды. Нәрсә әйтергә дә, бу эшне нәрсәгә юрарга да белми иде бичара барый. Утырып кына торырга дип килмәдем, диде Гыйльминисса сүзне шундук изеп. Шиләк киянтәләремне су буенда калдырып килдем. Мине хәзер эзли чыгачаклар. Мине хатынлыкка алырга риза икәнсең, сузма вакытны, әйдә, су буйлатып, җәяүләп кенә Шеләнле күл авылына барып, никах укытыйк. Никах өчен түләргә миндә бар, корыкма. Әл-Мөхәммәд бай кызы мин.
Әл-Мөхәммәд бай кызы булганга әйтәм дә Гыйльминиса. Мине бит беләсең, баш өстемдә күк, аяк астымда җир генә. Шулары булып торсын, югалмабыз. Бергә эшләрбез, туры килә икән, бергә ач торырбыз. Тик син мине киридән ул якка кума. Җепләрне өзеп килдем мин ул як белән. Дөньяны вак-вак кына атлап үткән кыз иде Гыйльминиса. Бай кызы дигән яңгыраулы исеме бар иде. Затлы кием салымы бар иде. Ә шулар өстенә, шуларның барысы өстенә тагын кеше белеп җиткермәгән давыллы характеры да булган икән. Булган бөтен байлыгын калдырды да, авылның иң фәкыйрь егетенә бернинди шарт куймыйча, беркемнән рөхсәт сорамыйча тотты да кияүгә чыкты. Ни белән бетәр моның азагы? Ни белән генә бетмәсен, Гыйльминисаның күңелендә хәзер тик бер генә акыл. Үзе егылган еламас. Фатих Хөсни, Гыйльминиса. 4-нче бүлек. Ләкин тормыш дигәнең бик үҗәт хайван бит ул. Аның яны уңайыннан гына сыпырып торсаң да, ул әле син бөтенләй көтмәгәндә арты белән әйләнеп, куш аяклап бер тибеп куя. Гыйльминисаны күрә башладык. Ул яшьләй үк тормышны йын уңайыннан гына сыпырып торырга теләмәде. Үзе егылган еламас дип бик кистереп әйтсә дә, елаган чаклары булгалады Гыйльминисаны. Хәтта шундый минутлары булды, күңеле елый, ә күзеннән яшь чыкмый иде. Әлбәттә, Галимбәк барыйның кыйшык өеннән, Камәр атлы бөкре сеңлесеннән бүтән байлыгы булмаганны белеп чыкты ул. Мәсьәлә анда түгел. Мәсьәлә шунда, башта бөтен авыл ничектер сәерсенеп, дөньяда булмаган бер эш итеп карады моңа. Үзен авыл тоткасы дип йөргән Әл-Мөхәммәд байның кызы, бердән-бер кызы, күз алмасы кебек үстергәннәре, авылның иң өтелгән бер гыйдаена, Галимбәк хәерченең кешедә батраклыкта йөрүче барыена ябышып чыксын имеш. Кызның ата-аналары бу эшне кабул итмәделәр дә итмәделәр, ләкин шул ук вакытта нинди байлык һәм абруй иясе булмасыннар, кулдан тәгәрәп киткән йомгакны кире тартып алырга да соң иде инде. Укыласы никах укылган, кыз белән егетнең ризалыгы бар, эш законлаштырылган. Бәддыга кылырга, карганырга, бусагадан атлатып кертмәскә, әйберләрен бирмәскә мөмкин, әмма кулдан тәгәрәп киткән йомгакны өчен бөтенләй чуалтып та чуалтмыйча да киредән кулга тартып алырга мөмкин түгел иде. Авыл кешеләренең, күрше-күләннең сәерсенеп каравы, әти-әниләренең кеше артыннан ишеттергән каһәрләре Гыйльминисаны какшатмады гына түгел, киресенчә, бу кыйшайган өйгә тагыдан ныграк беркетә төште. Әле мин менә сезгә күрсәтермен. Әгәр бер-беребезне ошатышсак, торырга тиешбез барый белән. Барый кемнән ким, бүтәннән кебек үк ике аяклы, ике куллы кеше торырга тиешбез барый белән. Никахлашып тора башлауның икенче көненнән үк моңа хәтле эш рәте белмәгән Камәрне әкренләп, җайлап, тәмле тел белән ишенә иретә башлады Гыйльминиса. Үзе шулай ук сызганып эшкә кереште. Гомердә кул тимәгән, ярылып кырылып беткән мичне ярыкларын элек кызыл балчык белән сылап, аннары изелгән акташ су белән менә дигән итеп агартты. Идән сәкене сап-сары итеп юып чыгарды. Барыен, кием салымын ничек эләксә шулай атып бәрүдән биздереп, бүреген бүрекчә, киемен киемчә элеп куярга иретте. Өйдә пыскытып тәмәке тартып утырулар бетте. Элекке гадәт буенча эш пышканнан кичләрен җыелып, барыйның чабата ясаганын карап, авыл яңалыкларын гайбәтләр белән бүлешеп утыручылар да кимитеште, соңга таба бөтенләй бетте. Өйдә урнашкан тәртип, чисталык һәм Гыйльминисаның бер кемгә дә каты бәрелмичә, шул ук вакытта сызганып эшләп йөрүе, инде аны да күрмәмешкә салышып утыручы үгез тиреле кешеләргә читләтеп кенә булса да
аларның үз иләридә барлыкны исләренә төшерү җитте. Кеше дигәнең никадәр генә каткан сөяк булмасын. Әгәр аның янында дөньяга яңа жан өрүче икенче бер тырыш эшлекле, кешелекле кеше үзен сиздереп, орынып яши башласа, эремичә кала алмый икән. Бу өрү иң элек Барыйның сеңлесе Камәрдән башланды. Камәр сизелерлек җыйнакланды. Башын күзен юып, чәчен тарап, электә беркем белән дәрәтләп сөйләшми торган кыргыйлыгын ташлап, туганым, җиңгие белән рәхәтләнеп сөйләшеп йөри торган булып китте. Хәтта бер көнне җиңгәсе аның кече якта кулына көзге кыйпылчыгы тотып, янып сүнгән шырпы төпчеге белән кашын күзен төзәтеп торуына кадәр күреп алды. Ләкин бичараның алыштырыр күлмәге юк. Кулын чак кына күтәрде исә, култык астындагы күлмәк йыртыгыннан тәне күренеп кала иде. Хәер, бу яктан Гыйльмирсаның үзенең дә әллә ни мактанырлыгы юк. Ябышып чыгышлый шул су буена киеп төшкән бер кат күлмәге белән йөри. Туган йортына кайтып, әйберләрен алып килергә омтылып куйган минутлар булса да, каты бәгырле әтисенең каядыр киткән чагын көтеп, хәзергә ни бар, шуңа канәгать булып торырга мәҗбүр иде. Эз башның бик каралуы җитсә дә, анда да рәтен таба. Төнгә каршы Барыйна идән чыгып торырга кушып, кече як тәрәзәсенә искеләр бөркеп, шул кече якта үзенекен дә, кайын сеңлесе Кәмәрнекен дә салдырып, тиз генә юып элеп куя. Шулай да Гыйльминиса кем артыннан булса да сүз кушып, бай өйдә калган күлмәк күнчекләрен, сандык әйберләрен соратып алуны яхшысынмады. Кеше алдында сер бирү була дип карады. Шулай ук әти-әнисен дә яман күрсәтәсе килмәде. Вакыты җиткәч үзләре төшенерләр. Әти таш йөрәкнең башы җитмәсә, әни күңеле чыдамас. Ничек тә бер рәтен табар дип көтте. Һәм ул уйлаганча булып чыкты да. Ябышып чыгу белән дигән нәрсә элегелектән бар, тик менә кемгә чыккан. Шунысы бигрәк азаплы иде ана күңелен. Шулай да ахыр бер йомшар чиге килеп җиткән булса кирәк. Көннәрдән бер көнне Гыйльминисаның әнисе Шәмсениса түтидән яшертен илче итеп җибәргән күрше хатыны Әл-Мөхәммәд үзе сәүдә эше белән базар киткән кичне чамалап, кызының бер тиен әйберләрен, күлмәк алъяпкычларын, җәймә әдиялларын, хәтта ничә әйтсәң дә ана күңеле иреннән яшереп җыйган байлыклары исәбенә кызын үтә бәхетле һәм матур итәсе килеп алып куйган затлы инҗиле калфагына хәтле китереп китте. Туган өйне рөхсәтсез нисез ташлаудан, әти-әнисенең каргышын алудан да читенрәк булды бу тиенне алып калу Гыйльминиса өчен. Булай ичмасам суынып килә иде инде. Суынмаса да бәгырә алай ук өзелми иде. Һәм кинәт артта, авылның икенче очында бүленеп калган байлык дөнья рәхәтен бер пычмагы аның артыннан үзе куып җиткәндәй булды. Гыйльминиса нәрсәнең нәрсәгә икәнен дә рәтләп төшенеп тормастан, бары тик әнисенең бу тиен эчендә яшеренеп килгән шәфкатьле күңелен тоюдан, һич түзеп тора алмыйча, яртылаш таралган тиен өстенә йөз түбән капланып озаклап җылады. Барый һәм аның аптыраган сеңлесе икесе бер якта ни дип сүз кушарга да белмичә катып калдылар. Гыйльминисаның елап туктаганын, борыннарын тарта-тарта көтеп тордылар. Гыйльминиса кинәт тиен өстеннән башын күтәрде. Ул елап туктаган иде инде. Күзләре кызыллыкка кызыл, ләкин яшьле түгел иде. Менә бусын сүтеп, иртәгә үк Кәмәргә күлмәк итеп тегәм, диде ул, арадан иң затлы бер күлмәген селкеп. Кыз кеше арасына чыкканда кияр күлмәге юк. Ә менә бу тотыла төшкәненнән алмаш-тилмәш идә кия торганны рәтләрбез. Ул әле әйтәсе сүзен әйтеп бетермәгән. Һәм хәзер ни дип әйтергә дә белмичә аптырабрак калган. Чөнки тиендә Барыйна бүләк итәрдәй бер генә әйбер дә юк иде. Әллә сиңа түбәтәй урынына менә бу инҗиле калфакны кидереп йөртергә микән? Әл-Мөхәммәд байның кияве була торып, дөньяда юк шундый затлы тәкыядә киеп йөрмәгәч дигән булды, ни әйтергә белмәгәннән шаяртканда итеп. Һәм калфакны шундук кире алып урынына куйды. Шул секундта ук ул инде шаяртудан узган иде. Курыкма, урын табарбыз без аңа. Акча китерә торган зат әйбер.
Фатих Хөсни. Гыйльминисса. Ул кичне алар утлыгы җимерелгән, ләкин Гыйльминисса бу йортка килен булып төшкәннән бирле әледән-әле су буенда кым белән ышкып агартыла чак кына рәткә кергән самавардан шинаякларга кашык очы белән генә кәҗә сөте тамызып, гадәттә эчелә торган чәйне эчтеләр. Гадәттә сөйләшенә торган сүзләр сөйләшенде. Тик кәмәр генә, юктан гына да ышынып китә торган тәэсирчән кәмәр генә, ихтимал җиңгәсенең күлмәк тигеп бирәм дигән сүзләреннән ышынып булса кирәк, тора торгач, иске күлмәк киеп йөргәнгә генә бөкре дип үртиләр мине. Яңаны кисәм, Алла боерса, мин бөтенләй бөкре күренми торганмындыр әле, дип куйды. Гыйльминисаның да, Барыйның да күзләренә яшь килде. Чәй эчеп туктаганчы бүтәнчә сүз яңартучы булмады. Ләкин шулай да сөйләшмәсәләр дә, телләренә купшы сүзләр килмәсә дә, бу кичне, бу табын яныннан торганда алар өчесе дә күңелләре белән иксез-чиксез яхшырганнар. Дөньяда алардан да бәхетле кеше юктыр. Дөньяда булса да, буларның ташлы ярында андый кеше юк. Һәм булмаска да тиеш кебек тоела иде. Һәм менә шушы бәхетле кичне Гыйльминиса беренче тапкыр сүрүе теше каты беткән иске түшәккә кар кебек ак җәймә җәйде. Мендәрләренә яңа тышлыклар кидерде. Хатынының шундый актан, чистадан урын җәйгәнен бер читтән уялган сыманрак карап торган Барый, урын җәйле беткәч, балалар кебек кинәт кирләнеп куйды. Кирәкми, Гыйльминиса, ятмыйм мин бу урынга. Ятсам да йоклый алмам. Эт кырсагына сарымай килешмәс. Гыйльминиса чын эшкә килгәндә уен көлкене һич күтәрә алмый торган җитди табигатьле Гыйльминиса Барыйның бу сүзләренә хәтта җавап та биреп тормады. Вакыты җитү белән аны төртеп аударгандай яткырды. Иртәгесен Барый иртүк күз ачып, Гыйльминисасы уянганчы эндәшми, тынмыйча, көйле бала кебек яткан җиреннән көлемсерәп, уйланып ятты. Ниһаять, түземлеге җитмәде. Яңа урын җир килештеме, озаграк йокладың син бүген дигән булып сөйләнә, хатынын уятты да, шул ук ыштан яңадан сөйләнә китте. Ә миңа, Гыйльминиса, син теләсә нәрсә әйт, килеште бу яңа урын. Бик матур бер төш күрдем. Имештер, кырдан тузан туздырып ат көтүе кайта. Ат иң изге хайван ул, Гыйльминиса, белмәсәң бел. Ир төшенә ат кердеме, тикмәгә генә түгел инде. Син әле аның азагын тыңлап бетер, хикмәте азагында аны. Шул көтүдән бер той, әкәмәт, ялы кыркылган, койрыгы киселгән менә дигән яшь бер той шабып безнең капкадан килеп кермәсенме? Куып чыгарыр хәл юк малны, әкәмәт. Син теләсәң нәрсә әйт, Гыйльминиса җаным. Гел булай кыйлып төшкән булмаячак безнең тормыш. Менә шушы алама Барый әйткән иде диярсең. Алдагы елда бездә җир эләшү булырга тиеш. Шуңарга тиклем син Ходай кушып, миңа үзем кебек бәләкәй генә тагын бер Барый да табып бирсәң, җир өләшкәндә ике имана булып керәчәкбез дигән сүз бит. Менә бит ул бәхетнең башы кайда? Бер имана белән 4 кеше туйдырып кара да син. Ике иманаң белән сөйләшеп кара. Нигә кирәк бер Барый өстенә икенче Барый дигән булып шаяртып, иренең төшен җүпләргә ашыкты Гыйльминиса. Барый булмаса, безгә әхәт тә ярый. Минем әни ягыннан апай тиешлебез Шәмси Җиһан түтинең улы да әхәт. Әле нинди генә әхәт. Сыйрыгыннан тотып күлгә ташлый әтисе. Бата, тынчыга, шундуктагы калкавыч кебек калкып килеп чыга. Барый төшендә күргән ак тояклы яшьтай аларның җил капкасыннан әле кайчан атылып керерме юкмы? Әмма ир кешенең яхшы төше күңелле бер эшкә сәбәп булды. Кызына яшертен илче аша әйберләрен җибәртүдән соң атна узды микән, кичләрдән бер кичне авылга иңгер кунгач, буларга искәрмәстән генә Шәмсиниса үзе килеп керде. Кырыс кына исәнләште, әйтер сүзен тапмагандай, ишек төбендә бер авык сүзсез таптанып торды. Бу хәлендә ул өйнең кичкенәлегенә, түшәмнең тәбәнәк булуына хайран калган кешегәрәк иде. Түргә үз әни дип ыргылып урыныннан кузгалды Гыйльминиса. Сәке йөзлегенә киез китереп салды, әнисенең беләгенә барып ябышты. Узып тормыйм, диде әнисе кыска гына әйтеп. Менә монда үзеңә генә әйтәсе сүземне әйтәм дә,
Ул кызы Гыйльминиссаны кеше якка таба тартты. Анда икәве генә калдык дип ышанганнан соң, артык һич көттермичә, кызының элек бер яңагына, аннары икенчесенә бик авырттырырга тырышмыйча гына шапылдатып китереп сукты. Әйткән антым бар ие, үтәмәсәм бәхетең ким булыр дип куркам. Һәм шундук кызын кочагына кысып, үксеп елап җибәрде. Аннары киткән чакта Гыйльминисаның ушына бәләкәй генә янчык салды. Нәрсә икәнлеген әйтеп торуны кирәк тапмады. Ә янчыкта ананың картыннан яшереп җыя килгән акчасы салынган иде. Акчадан күп мәртәбәләр артыгы, чагыштыргысыз артыгы чыгышлый Шәмсениса күп төшеләнеп тормыйча, әмма күңелендә булганны әйтмичә дә китә алмагандай, хуш кияү. Булай капылт кына йөрүемне гаепкә алма, вакытым шулай дип, йомшак кына исәнләшеп китеп барды. Әйе, җылы авызы белән шулай диде. Хуш кияү диде. Бу кайчандыр аларда батрак булып эшләгән шандыр бары өчен әйтеп бетергесез олылау булса, аның Гыйльминиссасы өчен тагы да зуррак. Бу ананың ризалыгы һәм аның барыен кияүем дип кабул итүе иде. Әмма тулайым алганда, барыйның ак җәймә җәеп яткач кергән татлы төше алар юраганча ук килеп чыкмады. Гыйльминисса барый белән тора башлавының 2нче елында, нәкъ әлеге шул җир өләшәсе елны, ире түземсезләнеп көткән ир бала урынына кыз бала тапты. Димәк, хыял гамәлгә ашмады. Алар 4 кешегә бер иманалары белән калачаклар. Әлбәттә, бар иманы эшеннән кичермичә булмагандыр. Әмма иң нык кичерүче Гыйльминисса үзе булды. Бишара күзгә күренеп бер юлы суырылып калды. Ниндидер гаепле эш эшләгән кебек, барыйның күзенә туры карарга кыймыйча йөри башлады. Үз нәүбәтендә барый хатынының бу эчке кичерешләрен шулай ук сизә. Ул ничек тә Гыйльминиссасын тынычландырырга тырыша. Турып баланы үз кулына ала да, аяк бармакларын, кул бармакларын саный башлый. Бөтенесе үз урынында, менә сине кәмәт дип куя, үзе балага әйләнгәндәй куанып. Бөтенесе сиңа ошаган әнисе. Күзләрен каралы син аның, күзләрен. Бу тиклемдә сиңа ошап туар икән. Бишектәге бишкә төрләнә диләр. Әле ошау-ошамау турында сүз әйтергә иртәрәк. Гыйльминиса теләр-теләмәс кенә шулай дип әйтеп куя һәм баланы ире кулыннан тартып диярлек алып, кабык бишеккә илтеп сала. Ияләштермә кулга. Гел аны кочаклап утырырга туры килмәс, дөньябыз бик үк түгәрәкләнмәгән. Сизелеп тора. Гыйльминисаның бу төрпә сүзләрендә ачыктан-ачык әйтелмәгән, шул ук вакытта әллә ни еракка да яшерелмәгән үпкә бар. Иренә түгел бу үпкә. Сабыйга шулай ук түгел. Әле кайчан гына йөрәгеннән өзелеп төшкән үз балчыгына ничек үпкәләмәк кирәк. Барыннан да элек үзенә аның бу үпкәсе. Бит аклый алмады барыя көткәнен. Ир бала булмады. Кыз булып туды. Нишләтәсең аны? Аннары курка-курка гына булса да язмышына да үпкәләп куя. Ләкин бусына да ул чаклы түгел. Берәүдә көчләп такмады бит аны бу мәхлук барыйга. Үзе чыкты. Өлешеңә тигән көмешең шул икән, монда кемгә булса да үпкәләргә урын каламыни. Ләкин эчке ярсулы Гыйльминисса шулай да тынычлана алмый. Ниндидер зур гаделсезлек яшерелгән бу дөньяда. Берәүләрнең бай, икенчеләрнең ярлы булуында түгел, анысы аның Ходай язганы буенча. Хәзергә менә әйтеп кенә бирә алмый. Аннан башка да гаделсезлек бар. Уйлана торгач, бу гаделсезлекнең дә ычы кайда яшеренеп ятканын тапкан кебек булды. Карале, нишләпсең хатын кызга имана җире бирмиләр икән? Хатын кыз да 2 аяклы, 2 куллы кешелә баса, аның да тамагы бар. Нишләпсең алай? Кайдан чыккан рәхимсез закон бу? Шул ук вакытта барыйда тормыш турында уйланмый түгел иде. Кешегә чабата ясап кына тишекне тутырып булмаячак, юк, булмаячак. Бер көнне ул Гыйльминисасының ак һәм тыгыз имшәгеннән баласын туйдырып утырганны һәм сабыйның мул күкрәк сөтен кирәгенчә йотып өлгерә алмыйча авыз кырыйларыннан ташытып, тәмләп шупылдатуын читтәнрәк һәм сиздермичә генә сокланып карап торды да: "Карале, Гыйльминиса, әгәр мин сезне 10-15 көнгә калдырып китсәм,
Siz şıdarsız da şıdarsız. Senin yuanışın ene kulunda. Özüm şıday alırmın miken deyip seyirgine itip söz başladı. Hem şunduk, Qozon Mamadish yolunda yolga tosh to'shav ishinde biraz aqsha ishlarga mumkin deb söyleganlarin. Ko'rshi Yarmakbosh ovlining 2 yigiti 15 kunga oshov ishidan qola 10 so'm aqsha tushirib qaytganliklarin dardlanu bilan söylep ketdi. Bari shinlab da bu ishga bek qo'pshingan. Aytirsin tushashak aqsha endi uning kisasida yo'q. Shuluq vaqtda ko'z qarashining xotinina ham bolasina timirilib, xatar yaltiravunda yashirin bir qo'rquv, tavakkalsizlik shag'ila. Nishik uzdirar ul kunlarin ana shul 2 jon iyasidan boshqa. Uzdira olarmi? Shusha issidami? O'tirar eding yondirgan quyosh ostida yo'lda tosh cho'kib. Alla shoyartib aytdi G'ilminissa bu so'zlarni. Alla bulayda sovliqqa bek tuymagan boriyin jallavdan yolg'ish ishqindirdi. Nishikkina aytilmasin. Onun bu so'zlari boriga nishikdir kulgan simanroq. Har holda ishonib jetmisharak qarov kabi eshitildi. Hem bu onun bütün ikilenülerin bir yolu şelpereme getirdi. Barining Ali G'ilminissaga uylangandan birli bir ishni de bulay qizuv tutqani, munday tavakkallik ko'rsatgani yo'q edi. G'umuman, ul akrinroq qiymildaytirgan kishi edi. Balki faqirligi de ilishcha shundan kelgandir. Ishga ungan, puxta qo'lli ham kishilarga gil yaxshilikni tilovchi G'ilminissa bilan yanasha ham tatu yashaw ongardagi ul yomon odatni quvib chiqarganday bo'ldi. Ul tavakkallana tishdi, ongarda dunyoning qaysidir mo'arsha ko'rilmagan bir pishmag'in tezroq ko'rasi kelib tilagi qo'zg'aldi. Ertagisin ul katomkasina vaqt yaklarini solib, ham qopshiq ustine bir kiyim zapas yangi shabatada tag'ib yo'lga chiqdi. Bir kuni bir yıl bulup tuyulgan şoqlari bo'ldi boriga. Shinlabda bek yarata ekan ol G'ilminissasin. Anasin yaratqanga ko'rasin, balasin da shulay üzülüp yaratadir. Anlari tag'i xotinining o'yini kula kesatganida durustga chiqdi. Kunlar bigisi tosh tuzan orasında kun uzun quyosh ostida ishlavdan boshining milari kipkanday bo'laydi. Ammo borisina qaraganda da yomonrog'i sog'inu edi. Shoqqina bo'sh vaqti bo'ldimi yoki tungi yiqiga yotib ko'zin yumarga ilgirdimi? Haligi shul tig'iz oq ko'kragin balakashining og'zini qoptirgan holda atigisi og'iz shitlaridan sutin toshitib shapildata gil G'ilminissasi bilan sobiya qarshisina kelib bosaydi. Shulayda ol demadi, yol demadi, 15 kunga deb chiqib ketgan kishi naq 2 oy ishlab, ozmi ko'pmi aqsha tushirib, xotinina ham singlisini bo'lak yovliqlar, isli sobunlar olib qaytirga chiqdi. Ham qaytgach, o'zaro shoyirsha tag'in shuni ochiqladilar. Shul 2 oyda Bari G'ilminissasina uyina naq 12 xat yozdirtgan. Hem shul 12 xatning 12si de bir turli so'zlar bilan boshlanib, bir so'zlar bilan ushlana bo'lib chiqdi. Ko'z olmamda bag'rim, yaqinda shoqda bilmaganmin qadring, ham boshqa shuning kebek sondug'ash tillari. Istalsa, so'ndan bir necha qiril so'z bilan sorong'ina aytib, nindida bo'lsa, boshdan kechgan bir faktgina istalgan bo'lib chiqa. Anglasha turgach shunisi ochildi. Bari o'zi yoza bilmaganlikdan xatlarni qishliq o'xsha ishlarga deb kelgan bir shakirddan shoqti zo'r haq berib yozdiratirgan bo'lgan. Durusragi shulay ishlim deb tinchlik topib yashagan. Vaqtin esa tegi haylakar tos mana o'tirtgan. Bir bo'sh vaqtida xatlarning barisida standart so'zlar, standart soyravlar bilan yozib tutiradi ekan, shunga istasa tik yo'qli borli faktlargina isti. Abayasin boridan to'lisincha qo'yirib, besharani akringina tib boshina o'tirta boraymish. Bu kulkida shoqqina oyanishli da halni oshiqlag'ash, borining tegi haylakar shakirdga oshuv bek chiqsa-da, endi ish uzgan. Shakirt onda 40-50 chaqirimdagi Mamadish yo'lida qolgan. Asog'inib xat yozdirtgan G'ilminissasi borining jila qo'yinida edi. Bu qiziqli oshiq ovuzliq ham ondan da bigrak 2 oy bir-birisindən ayrilib turuv alarning aralarini tag'ida jilitatishganda etdi. Shuluq vaqtda bu 2 oy ayrim turib ishlab qaytgan borli yo'qli aqsha er bilan xotin orasida shoqqina so'zga da sabab bo'ldi. Shaydan shikardan boshqa bir nida olmisha sandiq tibine solib qo'ygan aqshaga Bari G'ilminissasina qishqi bishmat jetkirmoqchi bo'la.
Дөресен әйткәндә, ул әле һаман малай көткәндә кыз тапканы өчен Гыйльминиссасы борчылып йөридер кебек сизә. Шунлыктан әлеге шул тегеләчәк яңа бишмәт белән ничек тә хатынының күңелен тапмакчы иде. Ә Гыйльминиссаның исә бишмәт дигәнне ишетәсе дә килми. Ул кеше рәтеннән ничек тә хуҗалык ягын рәтләмәкче. Башка бер сүзне дә ишетергә теләмичә, үз тәкъдимен куәтли. Кәҗәне сатып, аның акчасына әлеге шул сандык төбендә ята торган акчаны да кушып, ул да җитмәсә, әнисе калдырып киткән теге янчыктагы көмеш тәңкәләрне дә өстәп, көзгә ничек кенә булса да бер башмак тана алып булмасмы? Моны былай яклауының үзенә генә билгеле булган бер сәбәбе дә бар. Ире өйдә юк чагында Гыйльминиссаның әтисе Тәкәббер әл-Мөхәммәд кызына карата шак кына күңеле йомшарыпмы, әллә аларның фатихасын алмыйча, ярәшкән егеттән качып, авылның иң юлкыш егете барыйга ябышып чыгу өчен мыскылларга теләпме, кеше артыннан теге хәерчесе өйдә юк чагында әнә минем акбаш тананы алып китсен, баласына сөте булыр, бузаулары уртак, түлке белеп алсыннар, садакага түгел, асрамага гына биреп торам, анысы да нарасы баланы жәлләп дип әйттергән иде. Бу сүзне ишетеп Гыйльминисса әлбәттә бик хурланды, ләкин эшенә сеңдерде. Каршы килеп әти-әниләренә сүз җиткермәде. Иркәләнергә теләп, иренә дә күз яше күрсәтмәде. Гомумән, ул дөньяның уен түгеллеген инде белә башлаган. Иркәләнергә яратмый, хәер, иркәләнеп торырга аларның вакытлары да юк иде. Әмма көзгә башмак тана алып җибәрергә дигән сүзендә Гыйльминисса ирен тәки җиңде. Белмәгән кеше белеп торсын, хәзер инде алар ишек алдында да сыермалы аяк басты. Игелеге белән генә була күрсен. Әмма ишек алды дигәненең бер дәрәте юк. Түбәсе күк белән ябылган ихатасыз шыр ындыр табагы иде. Кәҗәне ябып куярга яраган читән әрбәлек сыермалы өчен әлбәттә ярамады. Шуны искә алып, аннан да бигрәк хатыны Гыйльминисаның таналы булудан соң туган куанышы белән дәртләнеп, электә ялкау барый дип мыскыллап йөртелә торган барый, күз күрмәгән, колак ишетмәгән тырышлык күрсәтеп, кечкенә арба белән урманнан чыбык-чабык ташыды. Танасы өчен иркен генә абзар кыраштырды, ишек алдын ихаталап тотып алды. Менә бит кая үрләп бара эшләр. Әле шуның янына тагын күңеле дә бөтенләй үк өметсез түгел. Дөрес, быелгы җир эләшү вакытында ул инде үзенең шул бер иманасы белән калачак. Алдагы җир эләшү тагын 12 елдан. Аңа хәтле Гыйльминиссасы рәхмәт төшкере ничек тә берәр ир бала табып куймасмы? Фатих Хөсни, Гыйльминисса. 5-нче бүлек. Ләкин барыйның ул өметләре дә барып чыкмады. Шулай бергә торган һәм бер-берсенә кырын сүз дә әйтмичә, бик сөешеп торган 6 ел эчендә Гыйльминисса бер-бер артлы диярлек 3 кыз бала тапты. Моның өчен йорт башы буларак барый да әлбәттә тыныч калмагандыр. Ләкин моның өчен иң нык борчылганы, моны әллә нәрсәләргә юрап, шомланып беткәне иң элек Гыйльминисса үзе булды. Һәр кырсакка узганы саен ул: "Я Худам, бусын ир бала итә күр. Мин синең итәгатьле кылың ләбаса. Ник син минем ахзарымны, ихлас күңелләрем белән ялваруларымны искә алмыйсың?" дип, көферлеккә төшүдән курка булса да, инанган Алласы белән әрепләшеп китә. Хәтта юклы барлы мөлкәтеннән барыена сиздермичә генә нәзер садакалар өләшеп, арымчы карчыкларга йөреп, алдан үзенчә чарасында күргәндәй була иде. Әмма нишләмәк кирәк? Үзең теләгәнне кул белән генә тартып ала торган эш түгел шул. Гамәлдә исә гел шул бер бәрәкәт. Кыз артыннан кыз туа да тора иде. Әллә бик итәгатьле кылы түгелме мине аның? Әллә
әти-әниләрнең сүзенә каршы килеп, ярәшеп әйтелгән сүзне таптап, икенче кешегә чыгуым өчен ул мине шулай җәзалыймы дигән уйлар да килгәли иде вакыт-вакыт. Ләкин Гыйльминисаның буйсынмас эчке рухы шундук каршыда күтәрелеп чыга. Дөньяны яраткан, кешеләрнең кылган эшләрен, дөрес түгелне югартып күреп, яклап торырлык бөек зат икән. Нишләп соң ул күрәләтә минем үзенең ярдәмсез кылының теләгенә ачыктан-ачык каршы килә? Яшьләй башы нужадан чыкмаган, фәкыйрьлектән тәмам тәкатьсез калган шул бары бичарамның ялгыз бер иманасы белән 6 кашыклы семьяны ничек туйдырмак кирәк? Алай барсына да көдрәтле хаким булгач, син үзең уйлап кара, Ходай җаным, дип курка гына булса да, кайдадыр, югарыдамы, түбәндәме, уңдамы, суңдамы, анысы мәгълүм булмаган. Ләкин ихлас күңелле хатынның керсез инануы буенча, аның бу интегүләрен күреп ишетеп торырга тиешле югары бер зат белән шулай бәхәскә дә кергәли иде. Газап өстенә газап. Шулай эчтән изгәләнгән көннәрнең берсендә аңарга әллә кайдагы Каф тау артындагы дәрьяларда, диңгезләрдә менә ничә еллар инде хатсыз хәбәрсез югалып калган элекке хафизыннан бик яшертен рәвештә генә кайчандыр әле бай кызы булып шуклы тәңкәләр тагып йөргәндә Гыйльминиса белән та кыямәт дус булырга, сер саклашырга дип сүз биришкән ахирәт дусты Асхаб Җамал аркылы хат килеп төште. Хат, әлбәттә, әллә ниләр вәгъдә итә торган түгел. Хәер, вәгъдәләргә инде соң да иде. Ләкин эшнең ничек булганы белән исәпләшмәстән, хәтта ул турыда кызыксынып та тормастан, Хафиз үзенең бу хатында Гыйльминисаның ашыгып кияүгә чыгуы өчен тау хәтле үпкә белдергән иде. Моңа хәтле хатсыз хәбәрсез торуының гаебе дә әлеге шул күктән куркучы һәм ихтимал мохтаҗ вакытларында әҗәткә чәй шикәрен биреп торучы авыл тоткысы Әл-Мөхәммәд байдан да шүрләүче карчык анасында төенләнеп яткан имеш. Дингә ышанучан карчык, никахлы кешеләр арасына коткы салудан куркып, улы Хафиздан Гыйльминиса исеменә аталып язылган хатларны утка яндыра килгән. Шуның да өстенә тагын Хафиз, әллә үзенең еракта инде бик күпне белә торган шәп кеше булып җитешкәнлеген сиздерергә тырышып, ялган горурлыкка бирелүдән әллә флотта узган шул 4-5 ел төшендә башыннан кичкән муштра йогынтысы астында кайбер адәм аңламаслык, һәр хәлдә Гыйльминисаның колагына якын да килмәслек сүзләр дә кыстыргалап язган иде. Тагы да эчкәридәрәк кузгалганы, кешегә хәтта ахирәте Асхаб Җамалга да сиздерми уздырганы ничек булгандыр, күз алдында ярылып ятканы шул булды. Узасы узган, тузаны тузган эшләрне яңартып ятырга ничу? Аннан башка да күңелем дөнья гамы белән тулган диде дә, Хафизның хатын шундук ахирәтенең күз алдында ук вак-вак кисәкләргә тураклап, күңел түгел, кул да җыя алмаслык итеп җилгә чырды. Көрәшче Хафиз һәм Әл-Мөхәммәд бай кызы Гыйльминиса арасында кайчандыр матур гына уйнап алган мәхәббәт романтикасы шуның белән вәссәлам дип исәпләргә дә мөмкин булган булыр иде. Әгәр соңыннан, бик соңыннан, күп еллардан соң көтмәгән хәлләр килеп чыкмаса. Мәкерле дә, хәттәр дә соң син дөнья. Гыйльминиса өчен дөньяның иң хәтәр чаклары әледән-әле була торса да, әллә ни сизелмәде. Ул тәвәккәл иде, үз дигәнен эшләде. Әлбәттә, уен булып чыкмады, хәзер дә уен түгел. Барлык нужасы өстенә шунысы тагын җанны кыйный. Әтисе әнисенә караганда да күп каты булып чыкты. Әле шушы көнгә хәтле кызының барыйга ябышып чыгуын чын-чынлап гафу итә алганы юк. Очрагында бер-ике авыз сүз белән исәнләшә дә китеп бара. Гыйльминисаның хәле ничек? Ничек яшиләр? Нарасыйлар ничек үсә? Ул турыда хәтта кызыксынып та карамый. Бу яктан бик тырналгач, бер кичне Гыйльминиса «Танабыз кайтмады, тана эзләп йөргән җиремнән» дигән сылтау табып, чынлыкта әтисе белән бер сөйләшеп, үпкәләшеп алу нияте белән тәвәккәлләп барып кергән иде. Икенде ахшам намазына әзерләнеп, тәһарәт алып йөргән җиреннән Әл-Мөхәммәд кызына сәер генә итеп бер карап алды да, хатыны Шәмсинисага «Казан ас, табын әзерлә. Барып теге йолкышын да алып кил, бер уңайдан азрак утырып китәрләр.
Тана пычагыма да китмәс, дип курт кына буйрык бирде дә, үзе шундук намазга кереште. Гыйльминиса моны бердән әтисенең йомшара башлау билгесе дип кабул итсә дә, барыена карата бу тәкәббер картның әле һаман да булай һавалы торуы аны тагын сискәндереп җибәрде. Кыз чагындагы истәлекләрне яңарткан бу йорт бусагасыннан ул яхшы ук борынын салындырып кире атлады. Әлбәттә, аныкы да бераз тупасрак килеп чыкты. Ничә әйтсәң дә шул Әл-Мөхәммәд кызы ич бусы да. Ләкин ничек чыкса да үкенми. Шулай әкренләп ширканчык ала-ала ияләшерләр әле. Теге чакта аларның планнарын бер юлы үзеп ташлап, хәтерен калдырган булса кирәк шул. Хәер, бер артлы туган 3 иманасыз җирсез кызың аяк арасында буталып йөргәндә, үкенергә инде соң да иде. Алдагысы аны шулай ук куркытмый. Ни булса шул булыр. Гыйльминиса өчен дөньяның иң хәтәр чагы менә бүген иде. Гадәттә, Гыйльминисасы белән төрле планнар кырырга, әле өйнең тәрәзәләрен кадаклап читкә китәргә, әле яңадан байга ялланып батрак булып керергә, әле һич югы ат пешүчеләргә ияреп китеп, аларның һөнәренә иренергә дә, аннары бер җаена төшенеп калгач, хәтта ат белән генә дә шикләнеп калмыйча, шул үткен пәке белән ике аяклы затларны да пешкәләп йөрергә микән дип, уенын чынын кыстырып сөйләшергә ярата иде барый. Кыскасы, ничек кенә булмасын, тәкъдир дигәнендә нәрсә генә язылмасын, өскә ишелеп барган бу иске өйдә 6 җан иясе бер имана җиргә ябышып ятарга мөмкин булмаячагын ир яхшы сизә. Тыштан шаяртып сөйләгән булса да, эчендә үтүрли. Кеше ышанмастай юкны барны сөйләп җибәрүләре дә ничек тә Гыйльминисасын юату, аңа буйгырга ирек бирмәү өчен була торган иде. Шул рәвешчә тел белән тегермән тарта килгән барый көннәрдән бер көнне, әйтерсең, кемдер аны шуңа кытыртты, бөтенләй бер кем белән дә сөйләшмәс булды. Ашарга ни булса да әзерләсәләр, килеп утыра, ашый, аннан-моннан гына амин тоткан булып, ләкин юкны бар итеп әзерләгән Гыйльминисасына һич сүз катмыйча, хәтта сүз кырын да төшермичә, яңадан ян сәке буена китеп чабатасына утыра иде. Үзгәлек тик шунда, әллә нидә бер кызларын, әле берсен, әле икенчесен, әле өченчесен кулына алып, аларга да һич сүз кушмыйча, гадәттәгечә балаларының инде 1000 мәртәбә саналган аяк бармакларын, кул бармакларын берәм-берәм санарга керешә. Минутлар буенча күзләренә текәлеп карап тора. Аннары әйтсә тик өй өчен тутырып берничә сүз әйтә. Бу кадәр үзеңә ошатып, матур итеп тудырырсың икән, Гыйльминиса. Сиңа хит матур булсаң да килешкән, Әл-Мөхәммәд бай кызы. Ә булар кемнәр? Булар бит иске муг арасындагы тышкан балалары гына. Тап-тап сытып китмәсәләр ярый үзләрен бердә-бер көнне. Я бөтенләй телсез калып, сәгатьләр буена бер сүз дә кушмыйча утыра бирә иде. Барыйның балалар турында булай өметсез сөйләнүләрен дә бер дә яратмый иде Гыйльминиса. Ә бер көнне шул телсез барый, һич көтмәгәндә, ясый торган чабатасын калыплы килеш пычмакка тотып атып бәрде дә, дәррәү аяк өс калкып һәм бик катгый рәвештә китте Гыйльминиса дип үзеп кистереп сүз башлады. Синең атаңа, Әл-Мөхәммәд байга барам. Теге вакытта да эшләгәнемне тутырып бирмәде. Аны да таптырам. Янә дә килеп менә бу балалар тышкан балалары түгел, аның баласының балалары. Килсен, күрсен, бу саганы атлап кергәне юк. Ничә ел бергә турып, әллә фәкыйрлегебез йыгар дип куркамы? Авызы тулы кара кан булса да, кеше алдында төкермәскә ирәнгән Гыйльминиса өчен бу соңгысы бөтенесенә караганда да куркынычрак булды. Ул әтисе алдында баш июдән курыкмый. Ул югында үзенең туган йортына сирәк булса да, баргалап кайткалап та йөри. Әнисе белән аның мөнәсәбәте бик үк ялтырап тормаса да, ярыйсы, әтисе күрмәгәндә генә әнисе, менә бусы үзеңнең бәләкәй чагыңнан калган. Ланнарыңның я берсенә, я икенчесенә рәтләп кидер дип, вак-төяк чүпрәк чапракларын да биреп җибәргәли. Юл өсте туры килгәндә, үзе дә сугылып, балаларны ни белән булса да куандырып, сылап-сыйпап киткәли иде. Буларына горурлыгы кымачауламаган Гыйльминиса барыйның теге сүзләрен ишетеп чыдый алмады.
Бергә тора башлаганнан бирле беренче мәртәбә тавыш кубарып китте төзеп. Шул көнгә калдыңмыни инде бишара, үзе сүз кушмаган кешенең бусагасына 4 аякланып мүкәләп барыр көнгә. Миңа ата тиешле кеше ул. Аны мин синнән яхшырак беләм. Сырты белән торыр да, йөзе белән әйләнмичә булдыра алмас, бер әйләнер. Шул чагында адәм теле белән барысы турында да сөйләшербез. Хәер, бары бик кызган иде бу минутта. Яхшы сүз белән генә тотып торыр хәлдә түгел иде. Гыйльменисаның юатырга тырышуларын бер юлы күреп, бөтен тавышына һәм бөтен ачысына салынып, акырып җибәрде. Кем әйтте сиңа мүкәләп барам дип? Теге вакытта биреп җиткермәгән хакымны даулап барам. Ибриштан, шунда синең хакыңны да даулыйм. 23 яшеңә хәтле шул йортта эшләп, нәрсә биреп җибәрде ул сиңа? Я, әйт, нәрсә киеп килдең син миңа? Әл-Мөхәммәд бай кызы була торып, бер кат ыштаннан килдең. Сүз бу хәтле ачыктан ачык киткәч, Гыйльмениса иренә ачулана алмый. Хәтта сүз дә әйтә алмый. Әйтер сүзе булса да әйтә алмый. Шундый йомшак, бала табигатьле, тумыштан ук китек күңелле, хәтта бер кадәр йомыкыйрак та булып яралган кеше дә шушы чиккә җитеп гаҗизләнгән икән, аңа каршы сүз әйтеп, аны кирәкмәскә ысқытып торуның ни мәгънәсе бар? Шул ук вакытта Гыйльмениса бу йортта бергәләп узган тормышында беренче кабат сизде. Теге вакытта ата-анасына кузгалган сукыр ачу аркасында чынлап та бик йомшак, зәгыйф кешене сайлаган икән ул, тормыш иптәше итеп. Балалары тәпили алганы тәпиләп, тәпигә китмәгәне шуышып, аның тирәсенә җыелганнар. Кайсы итәгенә ябышып, кайсы кулга сырап шыңшый башлаганнар иде. Җир судан мәхрүм ителгән бу кыз балалар тудыру яңадан бер кат күңелен ишетеп алды Гыйльменисаның. Ахыр чиктә барыйның былай гаҗизләнеп калуының нигезендә аның да гаибе барла. Әллә шуны сизенүдән, әллә тавышны зурайтып, балаларны куркытырга теләмәүдән Гыйльмениса җайлап кына, хәтта сүзне уенга бурырга теләгәндә итеп әйтте. Син ул сүзләрне чынлап әйтмәгәнсеңдер, барый. Булгандыр шундый җинең чыккан вакытың, ишкындыргансыңдыр ялгыш. Булмаста ишне сөйләүдән кемгә файда? Бу юлы инде барый да кычкырмыйча гына, ләкин шул ук вакытта уйнап сөйләмәгәнлеген аермачык сиздереп әйтеп куйды. Чынлап әйттем мин ул сүзне, Гыйльмениса. Барачакмын, аласымны якасыннан кайрып алачакмын. Инде алай түгел икән, үпкәләш булмасын беребезгә дә, өйне үттертәчәкмен. Әлбәттә, җен чыкканда кузгалып китә торган бу бер кабыну гына булып калды. Моңа хәтле кешенең чебешенә дә кул якмаган. Гомумән кешегә яман сүз дә әйтә белми торган, Гыйльмениса белән бергә яши башлаганнан бирле хатынының сабырлыгыннан, киң холыклы булуыннан бөтенләй иреп киткән бәләкәй гәүдәле Шандыр барыйдан мондый куркыныч адымны көтеп тә булмас иде. Кем белгән? Кайбер хәлләрдә нәкъ әнә шул көтеп булмый торган эшләрне эшләп ташлыйлар да бит. Бер хәлдә тумыштан кешенең маңгаена язылып куелмаган. Килеп туа шундый бугазга төрәлгән минутлар дөнья кешене кирәгеннән артык үчекли башлый. Кешедә нинди генә сабыр һәм авыр холыклы кеше булмасын, әкренләп ачу җыела, үпкә җыела, сары су булып ут җыела һәм кеше, моңа хәтле гомердә андый кабыны күрсәтмәгән кеше кинәт бомба булып шартлап куя. Семьясы зурайып та күгенең зураюын күрмәгән һәм балалары өчен бигрәк тә Гыйльменисасының эчтән сыза баруын күреп, йөрәге әрнегән барыйда соңгы вакытларда әнә шундый көтелмәгән кабынулар әледән-әле күренгәли башлады. Шундыйлардан берсе, мәсәлән, көннәрдән бер көнне ул һич сәбәпсез сеңлесе кәмәргә бәйләнергә тотынды. Син кызы җиңгән үз күлмәгеннән бузып тегеп биргән бу күлмәктән кайчан чыгарсың икән? Чыгарга уйлыйсыңмы, юкмы? Дип башлап китте ул. Башта бик алай кызмыйча гына. Кәмәре каршы килеп сүз әйтмәсә, бәлки шуның белән биткән дә булыр иде. Һәр яктан кимсетелгән кеше бит. Бу сүзләр Кәмәргә бик авыр кагылды булса кирәк. Бөтенләй күлмәксез йөрергә кушуың түгелдер бит бу, абый, диде Кәмәр шак кына тавышын күтәрә төшеп.
Инде мине баш ук күпсенә башлавыгыз икән китәрмен. Кайда булса да минем дә чабата ылтаны хәтлегенә туфрагым бардыр. Мин алай кайбер кешеләр кебек, байларныкын азрак таммасмы дип кешедән калганы көтеп тормыйм. Ай шушы соңгы сүзләрен әйтмәгән булсачы. Бик авырткан җиренә тиде шул бу сүзләр барыйның. Һәм ул һич ни белештермичә, һич бер нәрсә белән исәпләшмичә бер юлы кайнап китте. Кем ул байларныкын көтеп йөрүче? Минме? Син? Утка янмас, суга батмас бекре шайтанның җилкәсендә туйдырып ятучы абыеңмы? Гомердә кияү чыгасы юк сиңа. Мин булмасам, яна килеп, үзе кимичә сиңа кидерүче әнә ул изге җанлы җиңгәң булмаса, әллә кайчан кеше бусагасы төбендә кәкрәйеп каткан булыр идең инде син. Бик нык кызды барый да бу минутларда. Әгәр килеп, Гыйльминиссасы аның авызын томаламаса, яки иренә сиздермәстән генә Кәмәргә, хәзергә кая булса да күздән югалып торырга ишарә ясамаган булса, ихтимал, таш кыры кызу белән генә калмаганда булыр иде. Һәм нервысын тота алмас хәлгә килеп арыган, йончыган кешеләргә хас булганча, яумыйча узган бу давыллы болыт, бәлки, монда да шулай узып киткән булыр иде. Күрәчәккә каршы шунда Гыйльминисса йөрәккә үтә торган бер сүз әйтте. Кая куймакчы буласың ул бәхетсез кызны? Әгәр синең белән минем канат астында да урын бетсә. Кинәт бер сүзсез аягыз катып калды барый. Аның сүз әйтер чамасы калмаган иде. Хатынының күзләренә карады. Икесендә дә яшь тулы иде. Мин монда артык кала алмыйм, Гыйльминисса. Син теләсәң нәрсә әйт, мин монда артык кала алмыйм. Хәбри малайлары әнә Донбасска китәргә җыеналар. Аларга ярам да китәм. Аларда булган аяк кул миндә дә бар. Алар эшләгәнне шәт эшләрмен. Һәм бер нинди кыстау ялварулар да, балаларын һәм хатынын ярату да, саусызлыгына ишарәләп, билгесез язмыш белән иркетүләр дә аны бу карарыннан кире кайтара алмады. Сез монда ничек кирәк алай тарта суза торсагыз, мин байлык артыннан куучы кеше түгел. Әзрәк тул җыю белән жәлт кайтып җитәрмен, диде ул, аерылганда Гыйльминиссасын кочаклап. Ә син теге сүзләрне оныт, Кәмәр, уйлама. Абыең әйтмәде аны, абыеңның җиннәре әйтте. Шул сүзләр белән аннары сеңлесен кочаклады. Күрмәстәй булып, узаклап күзләренә карап торды. Җиңгәң белән яхшы гына торыгыз. Балаларны карарга булыш. Кайтышлый сиңа Алла насыйп итсә, инәдән җиптән генә чыккан бер кала күлмәге и бер көмеш шулпа ап кайтырмын. Шулпаны мин җиңги үзенекен тактырганда да такмадым, дип мөлдерәп абыйсының күзләренә карап куйды Кәмәр. Ул бичара булачак кала күлмәгенә дә бик канәгать иде. Бик авыр, яман сусау булашу булды бу. Әйтерсең барысының да өстенә болытлы күк ишелеп төшәргә тора. Күкне һәм болытны дәррәү ишелеп төшүдән бары тик иң башлары белән генә тотып торалар кебек иде. Соңгы күрешүләре һәм соңгы аерылышулары шушы булган икән. Киткәннән соң барыйдан ярты ел буена 1-2 тапкыр акча килде. Әллә ни зурдан булмаса да балаларга дигән булып күчтәнәчләре дә килә торды һәм аның өстенә атна саен диярлек сагыну, саргаю сүзләре белән тулып хатлары ява иде. Бу Донбасс якларындагы хат язу остасы теге Мамадыш юлын салганда туры китергән остадан күп мәртәбәләр өстен. Хатны шитен пишмакларын буяу карандашлары белән чәчәкләп шуклап тутырган кәгазьгә яза һәм хатның азагына һәр вакыт бәләкәй генә кош томшыгы төшереп. Ул күрәсең аныңча сандугачмы, былбылмы вә башка шундый җырларга кереп тә дөньяга килергә әле өлгермәгән берәр кошмы шул томшыктан як-якка канатлы юллар чыгарып, ал кадим түшләреңә, гөл кадим түшләреңә, былбыл булып гөлгә кунып керәсең төшләремә дигән җырны язып куя торган иде. Башка җырларны белмәгәннән яки яратмаганнан түгел. Кабатлап булса да гел менә шушы җырны яздырганы өчен дә ярата иде Гыйльминисса барыен. Ярата иде һәм күрмәстәй булып киткән юлларыннан күзләрен алмыйча сагынып көтә иде. Нишләтәсең бу вафасыз дөньяны? Чынлап та, икенче күрешү насыйп булмады аларга. Киткәненә ел тулды, инде кайтыр көннәре дә җитә булыр дип өметләнеп көтеп торганда,
Барыйның бергә эшләгән иптәшләреннән, арча һәм наласа ягы кешеләреннән бер дә чәчәкләп шуклап тормыйча язылган котышыргыч хат килде. Лава ишелеп, мәрхүмнең гәүдәсе сулы, ташлы балчыклы җир астында күмелеп калган. Эзләп караганнар гәүдәсен, ләкин өстенә шушы хәтле зур гөнаһларны, алдашуларны, җинаятьләрне һәм сагынуларны күтәреп торган авыр җир ишелсен дә, шуның астыннан чандыр гына барыйны ничек эзләп тапмак кирәк. Бер имана җирдән сыгып алган бәрәкәтне 6 кашыкка тарта суза бүлеп, җитмәгәнен кешегә орчык өрләп, көнлектә йөреп җиткерергә тырыша, алайда тулмыйча калган бушлыкны киләчәккә өмет яки сүзсез хәсрәт белән тутырып, кеше рәтеннән ничек тә төтен чыгарып киләләр иде әле. Тагын берничә елдан яңадан җир өләшәчәкләр. Аңа хәтле Дамбастан сагынып кайткан барыйннан Алла кушып ничек тә бер ир бала булмасмы дип өметләнеп көтеп торганда, күтәрә алсаң күтәр, күтәрә алмасаң егыл да үл. Гыйльминиса җаным, итәгеңә 3 кыз бала һәм кияү чыкмый торган бөкре кайын сеңлеңне төяп, ялгыз башың кал инде менә. Җир өләшү елы килеп җитсә, Алла үзе сакласын. Шушы күп тамаклы оя барый иманасыннан да мәхрүм калачак. Закон алар өчен генә чыгарылмаган. Иратың юк икән, җиргә борыныңны сузма. Фатих Хөсни, Гыйльминиса. 6 бүлек. Нишләргә калды хәзер соң бу уяга? Бигрәк тә уя башы Гыйльминисаның үзенә. Кайчандыр барыйга кияүгә чыкканда, үзе егылган еламаз дип үздереп әйткән иде ул. Юк, үзе егылганның да елар көннәре була икән. Шулай да төннәрен бала чагаларына да, кайын сеңлесе Кәмәргә дә күрсәтмичә, күңеле тулып, бик әкрен елаштыргаласа да, көндез ул анымыны сиздермәскә тырыша. Хәтта хәл белгән атлы булып төпшенергә ярата торган күрше хатыннары алдында да әллә ни сер бирмичә, нишләмәк кирәк, язмышың шулай кырын торгач белән битермәкче була иде. Ләкин юк. Борчуны битереп булмаган кебек, бер күңел йомшагач сүзне дә туктатып булмый икән. Ни аз сүзле, кырыс табигатьле Гыйльминиса бер туктап хәл алганнан соң механик рәвештә диярлек яңадан ялгап алып китә. Илдә чыпчык үлми, без дә үлмәбез. Үз көнебезне үзебез күрермез. Шәт, әнә чит ят җирләрдә иләмсез авыр туфрак асларында ятып калган бары бичараны әйтегез сез. Монда булса, ичмасам, зират яннарыннан узганда дыгасын кылыр идең. Чынлап та, шул китек күңелле барыйын. Гыйльминиса дигәндә, җиргә суга хаклары булмаган шушы пычык борынлы кызлары дигәндә үләргә торган һәм дөреслектә ул шулар өчен үлде дә инде. Бер катлы ирен һич кенә дә исеннән чыгара алмый. Артык аптырагач бугай аның кайчакларда кабынып китеп, гомердә кулы күтәрелмәслек дуамал эшләргә дә ярсып куюларын, вакыты белән балалар кебек уялчанга кыюсызга әйләнүен, Гыйльминисасы күлмәк алыштыра башласа, карап торырга уңайсызланып, нинди дә булса йомыш белән тизрәк тышка чыгып китүләрен. Соңгы сәфәре вакытында озата барырга чыккач, хатынының авызыннан суырып үбергә бик теләп тә кеше алдында кыймыйча, "Хуш инде, нәнем, балаларыңны, үзеңне ничек тә саклый күр" дигән сүзләр белән чикләнүен, күзләре яшь белән тулган килеш китеп баруларын барында бер артлы күз алдыннан үткәреп, кызгану катнаш сагыну белән өзелеп сагына иде. Шулай да сагыну белән генә яшәп булмый. Нәрсәдер эшләргә, бүтәннәр аяк астында тапталмаска, ничек тә аякка басарга кирәк иде. Шул турында сөйләшү өчен ул бер көнне иртә белән кайын сеңлесе Кәмәрне һәм аңласа аңламасалар балаларны үз тирәсенә җыеп, "Я, инде нишлибез балалар" дип сүз башлады. Азмы күпме шаныр кешебез әтиегез иде. Ул хәзер юк.
Яңадан җир өләшкәнче, аннан калган шул бер иманабызны шәт тартып алмаслар. Анысын ничек кирәк алай суздыкта ди. 5 җан ул бер имана белән генә кая барырбыз? Ярыйла әле аны кеше шикелле вакытында чәчтерә алсак. Шуннан тагын кая сугылырбыз? Монда аның хәзергә бик каты бәгырьле булып торса да, туган әтисе барлыгы, үтә авырга китсә, аңарга барып егылырга мөмкин булачагы һәм аның ятимнәрне ничек тә ташламаслыгы күңеленә килде. Ләкин ул моны иң актык чара итеп саклый. Хәзердән ул кешегә ышанып үзен тынычландыруны гарур җаны күтәрә алмый иде. Шулай да бер башлагач, анысы да бәреп чыкты. Сез уйлыйсыздырмы, юктырмы? Ә мин төннәр йокламыйча уйлыйм. Сугылырдай капкалар бар. Әйтик, менә Кәмәрнең ялгыз үзен генә калдырып, миңа балаларым белән яңадан әти йортының бусагасына кайтып егылырга. Күңеле йомшак чакка туры килсәк, шәт бусагасыннан ук куып чыгармас. Аларның миннән башка балалары юк. Иллә дә мәгәр алдан ук әйтеп куям. Тәндә җаным бар чакта мин Кәмәрне ялгыз үзен генә калдырмаячакмын. Калдырсам, мәхрүм барый миңа мәңге риза бәхил булмаячак. Шундук тагын һич урыны түгел бер вакытта күңелдә мондый вәсвәсәле уйда чагылып алды. Әгәр дә мәгәр шит кеше балаларын асрап үстерергә бик тә теләп риза булган берәр дөнья әүлиясе килеп чыгып, мине кияүгә сораса, Худайдан яшермәгәнне үземнән яшергән юк. Мин әле кияүгә ышамаслык кеше түгел. Чыгарга булыр иде, ник булмасын. Мәгәр ул чагында да аякка әлеге шул әгәр дә мәгәр дигән бугау салынырга тора. Беренчедән, хәзергә әле бер яктан да андый адәм әүлиясы килеп чыгардай күренми. Күренсә дә ул турыда уйларга иртә. Мин ул турыда уйламаячакмын. Уйлаганга карап кына ул минем ятимнәремә барый әтиләре кебек әти була алырмы? Шулай булгач, булай уйлау иртәгенә дә түгел, бөтенләй гынахы ук, әстәгъфирулла тәүбә, мин уйламадым, моны шайтан күңелгә китерде. Юк, мин балаларымны үзем үстерергә тиеш. Ничек кенә читен булмасын, үзем үстерергә, үзем. Өченче бер юл бар, шул 3 ятимне кайсын җитәкләп, кайсын кулга алып, хәер сораша чыгып китәргә. Бу юлга аягым атламаячак. 2 аягымның берсе дә. 2 аяктан башка бит әле минем 2 кулым, адәм күзе алдындагы йөзем бар. Җибәрәчәкләрме алар мине мондый хурлыклы кәсепкә? Яшын тизлеге белән янә шундый каршылыклы уйлар узды Гыйльминиса күңеленнән. Узды, ләкин Аллага шөкер, ул моны теленә китермәде. Шулай да, хәтта теленә китермәгән хәлендә дә Кәмәре, әйтерсең, моның күңелендәгеләрен укып торган. Сизгер була диләр шул андый кимхур кешене. Уйламыйк сана туганым җиңги, җин юк бар уйларны дип кинәт урыныннан торып, күзләрен читкә борды һәм балаларданмы, үзеннән үзе уялып, кабаланып, кеше якка таба атылды. Брас сулыш алганчы һәм сүзсез шул ук вакытта утырган урыныннан да купмыйча турып калды Гыйльминиса. Аннары Кәмәрне яңадан үз янына чакырып китерде. Җылауны мин үземдә булдыра алам, Кәмәр җаным, дип башлады ул, бер үк вакытта иркәләгән дә, кисәткән дә тон белән. Иллә дә мәгәр җылап утырып кына безнең тамакны туйдырмаячаклар. Ә безгә тамак туйдыру, кеше арасында ялангач йөрмәү турында уйларга кирәк. Брас суына төшкәнче ул яңадан сүзсез калды. Балаларына, әле берсенә, әле икенчесенә кулы белән кагылгалап куйды. Һәм кинәт җитди эш турында сөйләүдән арып, уен көлкегә күчкәндәй, хәтта авыз чите белән генә елмайгандай итеп, Кәмәрнең кулларына тотынды. Аның кулларын икесен дә үз кулларына алып, сыклангандай беравык карап торды, ләкин сүз башларга ашыкмады. Күптәннән күзәтә йөрим, Кәмәр зинһар юри әйтә дип уйлый күрмә. Гыйльминиса хәтта бераз ялварырга да әзер иде бу минутта. Шулай да Кәмәрнең кулларын ышкындырмаган иде әле. Кулларың, бигрәк тә менә бармакларың матур синең. Үзләре озын, үзләре җитез, гармунчы бармакларымыни? Беләсеңме, оста гармунчыларда була шундый озын, җитез, биеп тора торган бармаклар. Бары абыеңда, мәрхүмдә андый бармаклар юк иде. Булмаганны бар дип әйтер хәлем юк. Аның каравы,
Барыйның мәрхүмкәйнең җаны матур иде. Андый матур җанлы кешеләрне чәчеп үстереп булмый бу дөньяда. Беләсеңме нәрсә, Кәмәр җаным, кыска паузадан соң ул кинәт дәртләнеп һәм янындагы кешегә дә дәрт кертә торган итеп дәвам итте. Мин синең бу матур бармакларыңа үзләре кебек матур бер эш табарга уйлап торам әле. Бер юлы кыеп ук куярсың дип әйтмим, тора бара өйрәнерсең. Мондый матур кулның, мондый җитез бармакларның өйрәнмәгән эше булмаска тиеш. Физик яктан кимчелекле кешеләр булай да тәэсиргә тиз бирелүчән булалар. Үзе турында моңарча гомумән бер кемнән дә, бер ягы турында да мактау сүзе ишетмәгән Кәмәр җиңгәсенең бу сүзләрен ишетеп кинәт аптырабрак калды. Ничек аңларга икән моны? Үзе ямсыз кешенең кулы гына матур булуы мөмкин микәнни? Аның нәкъ менә шушы гаҗәпләнү катыш эчке уяну вакытын төгәл туры китереп, җиңгәсе Гыйльминиса сандыктан бер эш тамбур җебе белән тамбур энәсе алып килде. Шундук тагын бер кисәк ак бәс эзләп тапты. Бу соңгысы барыйдан посылка китереп җибәрелгән бәс кисәге иде булса кирәк. Ныклап юылып, этиләп куелган булуына да карамастан, анда әле шәмәхә карандаш белән калын итеп язылган адрес эзләре битеп үк җитмәгән иде. Тамбур белән чигешне безнең авылда белгән дә, тоткан да кеше юк, ә ул бер рәтен белеп алсалар, иң зат эшләрдән санала. Мине менә ул чигешкә калада яшәүче алмапаларга җибәреп өйрәттеләр. Шаярма, Әл-Мөхәммәд бай кызы ич. Ярасты барыйга ябышып чыгасын кем белгән аны. Гыйльминиса уен чынын бергә кушып, шулай сөйләнә-сөйләнә, әлеге теге посылка капчыгыннан сүтелгән бәс кисәген киергегә тарттырды. Кәмәр күреп торсын өчен ул моны юри әкрен, тәмам җиренә җиткереп, бер дә ашыкмыйча эшләде. Шул арада үзе бозылса, бусы әллә ни бәла түгел. Кул иретер өчен дип шөйлә шундый искене сайладым. Киергене менә булай, сул кулың белән кочаклап тотасың, уң кулыңда энә, анысы менә булайрак йөри. Юк, син алай тикә тотма. Тимер сәнәк белән тирес казымыйсың ич. Бик алай басмада энәгә. Балалар төрлесе төрле яктан әле яшелле зәңгәрле җепләргә сузылгалап, кешесе дисәң, ул тере көмеше әнисенең култык асты аша алдыннан сөт чишмәләренә үрелеп, кымашауларга бик тырышып карасалар да, Гыйльминиса бу эшкә бик чынлап тотынган күренә. Ә ул чынлап тотынган эшен ахырына җиткермичә кала торган кешеләрдән түгел иде. Кәмәр дә бик күңел биреп азаплана. Чөнки җиңгәсе бу зат эшнең киләчәктә кияүгә чыгарга әзерләнә торган кызлар арасында базары югары булачагын әкренләп аңарга тәмам сеңдереп җиткергән иде. Аннары бит Кәмәр үзе дә хыялдан бөтенләй үк мәхрүм кеше түгел. Шул бер уңайдан ул күңеле белән хыял нәкышләре чигеп барырга да өлгерә. Белмәссең, бу тәкъдирнекен. Шулай авылда юк эш белән дан җибәреп, берәрсенең колагына барып керсә, насыйбы аныкы да йоклап ятмый торгандыр бәлкем. Аннан да бигрәк Кәмәрнең җиңгәсе күреп алган куллары, чынлап та эш рәте белә торган куллар булып чыкты. Уста куллар дип үк әйтергә әлегә иртәрәк, әмма энәне җепне ярыйсы гына тиз йөртә башлады. Шуның да өстенә җиңгәсе хәйләкәр төлке төрлечә кудрәтләндереп, кайын сеңлесенең көннән-көн күңелен күтәрә бара иде. Илдә күренмәгән бу чигеш турындагы сүз шундук кеше теленә менде. Авылда кияүгә чыгуны өмет итеп йөрүче кызлар шактый күп иде. Ә кайсы кәләшнең соң килен булып төшкәндә, илдә юк бүләкләр алып барып, кияү йортындагыларны хуштан яздырасы килмәс икән. Кәмәр түрдә, чистада гына утырып эшлисе бу эшкә тәмам өйрәнеп җиттем дигәндә генә, туганым җиңгәсе аңарга өстәмә эшләр дә тапты. Түрдән төшкәләргә туры килер сиңа, Кәмәр җаным, диде җиңгәсе бер көнне бик җитди итеп. Мин иртәгә гайни саһипләренә көнлеккә барам, тары утарга. Куркырлык түгел, бер юлы эш кыз бала кала сиңа иптәшкә. Олысына факыйһәсенә кешесен тартып йөрсен кишти арбасы белән. Бик җылый башласа, әнә мич кырыенда бер шакмак шикәр калдырам. Шуннан китеп алып, ипи белән имезлек чәйнәп калдырыгыз. Караны, шикәр шул гына, күп умырырга бирмә. Көндез кайтып үзем имезеп китәрмен. Дөньяның уен түгеллеген кабык арбада ятканда ук белеп ятсын. Уртанчысы фасиләсенә тимәгенә.
Анысы аның акыллы. Ипи эләксә, шикәр кушмыйча да бик әйбәт суыра. Тик бер ягын кара. Төрле җирдә ятып йоклый торган гадәте бар. Кояш астында йоклап калып, башын кызу какмасын. Шулай тезде дә, байырга өмет итмәсә дә, тамак уздырырга һәм шул исәптән көз мәлендә гайни сәхипләренең иманага тигән җирен эшкәрттерү өмете белән итәккә тагылырга торган балаларын ничек кирәк алай юатып, тизрәк чыгып китү ягын карады. Кәмәргә әлбәттә туганым җиңги тезеп киткәнчә генә туры килмәде. Акыллы дигән уртанчысы шәшен башын туздырып керде дә, әллә кайдан апасы Факиһәнең тасмасын кулга төшереп, Кәмәр апасына шәшемне шушы тасма белән кушып үр дип сагызланырга тотынды. Каршы килә алмады Кәмәр апасы. Каршы килеп кара, бер яры китмичә, ишек алдына чыкмыйча, көннең көн узын колак төбендә ачылыр-ачылмас теле белән нидер лыкылдый җылап утырачак. Ә Кәмәргә кулын яңа эшкә күнектергәндә барыннан да элек тынлык, тынычлык кирәк. Иң акыллысы белән эшне җайлап, авыз шитләрен, күз яшьләрен сөрткәләп, тузгыган башын ничек эләксә шулай әлеге зәңгәр тасманы тагып чыгарып җибәргән генә иде, ярты сәгать үтте микән, берәү урынына икәү елап кайтып керделәр. Олысы тагып чыгарган арбасын ук ташлап, уртанчысы белән әлеге тасманы бүлешә алмыйча гауга күтәреп кергән. Янәсе, әнисе аңа дип, Факиһәгә дип алган бит аны сөякчедән. Акча да, күкәйгә дә түгел. Андыйларга бүтән нужалар да бетмәгән. Факиһә үзе күрше тирә ишек алларыннан, бакча башларыннан, шүплекләрдән берәмтекләп җыйган сөякләрне алып барып, шул бәрабәренә олы кызларының үзенә дип атап алган. Әнә шуны әле Факиһә үзе тагып та карамаган яңа шәшүргеч тасманы имештер, борын астында кипмәгән иң акыллысы тагып чыккан. Ул да түгел, урамнан кабык арбасы белән бәләкәен икенче берәүләр тартып керттеләр. Урам уртасында тузанлы юлда ташлап калдырган олы дигәне. Кыскасы, эшләргә дә, як-якка карарга да бирмәсләрдер ахыры бу балалар. Кая кушасың шунда үзем барам, түлке синең бу сугыш чукмарларың белән каласым юк, дип өздереп куйды Кәмәр кичен Гыйльминиса эштән кайткач. Сугыш чукмарлары икән, сугыш чукмарлары. Әйдә, бу дөньяда артык юаш булып та мәгънә чыгарып булмый. Сатулашып торырга да бер дә дәрте юк иде Гыйльминисаның. Иссе кояш астында көннең көн узын туңкаеп йөреп, җеп үзәрлек хәле дә калмаган иде. Иртәгесен иртәнге акыл уянды. Ярый алайса, бүтән беребез дә бер каяда бармыйбыз. Анда уттай кояш астында чүп утап йөрү дә бәйрәм ашы түгел, дип башлады ул Кәмәргә әйтүдән бигрәк үзе белән үзе сөйләшкәндә итеп. Әйдә, булдыра алсак бездән чыксын яңа фасон. Шәштермибез абыеңнан калган имана җиребезне. Шәштермибез и әкренләп ашамыйча гына торырга өйрәнербез. Артык сүз кирәк булмады Кәмәргә. Тел белән әйтүгә караганда, күңелдә әйтелмичә калганнардан ул күбрәкне аңлый. Җиңгәсенең сүзләре әрнү һәм гаҗизлек белән тулы икәнлекне шунда ук сизеп алды. Үз эшемә тотынырга бер генә дә вакыт калдырмыйлар. Шуңа әйтүем булгандыр инде, диде ул. Нинди дә булса бер сүз әйтмичә калса, җиңгәсен тагы да ныграк ачуландырудан куркып. Җәен безгә тик утырырга туры килмәстер, Кәмәр акыллым. Гыйльминиса хәзер тату җайга яткан. Шулай ул Кәмәрне дә үпкәләтеп калдырасы килми иде. Кышын менә икебез тиң кул эшенә утырырбыз. Синнән эш чыгачагына мин хәзер тәмам ышандым. Син шул үзеңнең тамбурыңда утырырсың, мин стан кырып, шүпләмле сөлге тастымаллар сугарга тотынырмын. Ә ул бик иртә киенергә, бизәнергә ярата башлаган Фасиләне, Миннаны, ул үзенчә бик нык тузынган, ачуланган булып күренергә тырыша. Әмма барып чыкмый. Идәндә киң салам түшәк өстендә, кайсы ничек ташланып, рәхәтләнеп йоклап ятучы балаларына бер караш ташлауга, ачулануы эчке шатлык белән алышына иде. Эш юклыктан шулай азына ул. Бер дә бүтән түгел, дип сөйләнеп куйган булды аннары, әлеге шул апасы сөяк җыеп алган тасмага күзе төшкән Фасиләсенә төртеп күрсәтеп. Хәзергә бик матур йоклый, уятсак телебез кырыр. Уянып, тамагына кабы белән син аңарга эш тап, Кәмәр җаным. Һич югы, әнә каз бәбкәләрен сакласын. Әйт, котырт, тилгән кызгыннан алдырмыйча, аттан, эттән имгәттермичә 11 тиң кара үстерсә, әниең әйтте диген,
көзгә бәпкә казларны саткан акчага сиңа өр-яңа ситсы күлмәк алырбыз дип әйтте диген. Тилгән бәпкәсение белән бергә үзен күтәреп алып китсә? Уйламаганда, көтмәгәндә, Кәмәрдән дә һәр вакыт аз сөйләп, күп уйланып йөрүче үтә йомык Кәмәрдән дә әнә нинди йомры сүз килеп чыкты. Моны бары тик яхшыга гына юрарга мөмкин иде. Димәк, татулык, өмет, киләчәккә, хәзергә әле ситсы күлмәкле киләчәккә генә булса да, ышаныч урнаша бара иде бу кечкенә өйдә. Җәен ничек кирәк алай, алдан ук кешегә көнлеккә йөреп, урак урып, ындыр эшләренә булышып, үз вакытында кешедән элек тә түгел, кешедән бик соңга да калмыйча, имана җирен эшкәрткәч, шәшәсен шәштереп, җыелганын келәтенә салдырып, өстәвенә тагын барыйдан ук калган ала башлы сыерына азмы-күпме азыгын да әзерләп, бераз баш-күз алу белән алар вакыт дигәндә үз эшләренә, Кәмәре киергесен алып үзенең чигешенә, Гыйльминиса стан кырып, шүпләмле сөлге тастымаллык сугу эшенә керештеләр. Балалар арасында да талаш басылды. Җәйге айларда күкәй көзен шикләүк җыеп саткан акчаларга балаларның азмы-күпме өсте дә бетәйтелде. Тик хәзергә Кәмәрнең генә өстенә юк. Ул үзенә күрә түгел, юк барга риза булмый. Булай да килеш-килбәтем рәтсез, кигән киемең дә кешенекеннән ким булса, кыз башың белән ничек кеше күзенә күренмәк кирәк дип киреләнеп куйгалы иде. Гаҗәп хәл. Гыйльминисаның моңа хәтле һич ишеткәне юк иде. Соңгы вакытларда Кәмәр бик еш булмаса да, үзенең кыз кеше икәнлеген шул аз сүзлеге ашада искә төшергәли башлады. Җиңгәсеннән кашырып-пысырып кына кесәсендә кершән иннек тә йөртә. Һәм тагын да гаҗәбрәге, бер көнне моның өстенә иң башларын күпертмәләп, төймә юлларын яшереп, нәкъ шул заманча итеп теккән зәңгәр плюш бишмәт менде. Башта ышанмаска тырышып, үзенеке түгелдер, куеп торган берәр кешенеке белән бөкресен каплап йөрүдер дип, көлеп караучы күрше кызлары искә ишеләргә торган кыйшык өйдән күзнең явын алырлык зәңгәр плюш бишмәт киеп чыккан Кәмәрнең чиләкләрен шыгырдатып чишмәгә суга китүен күреп, төрлесе төрлечә юрарга керештеләр. Җиңгәсе бер туган апаңнан да булай, җиңгәсе аркылы сиздермичә генә Әл-Мөхәммәд байныкын тарттыра торганнардыр, дип аңлатып маташтылар берәүләр. Икенчеләре наданлыктан һәм көнчелектән тагы да арттырыбрак җибәрделәр. Андый бөкре кешенең җин пәриләр белән әшнәлеге була диләр. Менә күрербез, берәр җин егете күзләрен томалап очыртып алып китәр әле бердә-бер көнне. Син күзеңне томаламыйча да китәрең бик, алып китүче генә юк. Арада әлбәттә дөреслеккә күз йоммыйча әйтә белүчеләр дә чыккалап куя иде. Син күргәнең бармысың? Җиңгәсе белән ничек көне-төне кадалып яталар алар. Чынлап та, сукыр лампа яктысында күзләрен бетереп, икенче-өченче әтәчләргә кадәр Кәмәрнең киерге өстендә, Гыйльминисаның станда дөмегеп утырганлыкларын күп әүләр белми. Белгәннәре дә кешедән ишетеп кенә белгәнгә күрә ышанып җитмичәрәк карыйлар иде. Халык өстенә төшәчәк зур бәләне күңел алдан сизгән кебек, 1914 елгы сугыш башланыр алдыннан берничә ел элек тирә-күрше авылларда кыз бирү, малай иләндерү шаушулары көчәеп китте. Зур зилзилә кубу алдыннан халыкның инстинкт буенча диярлек адәм рәтле бер яшәп каласы килә иде булса кирәк. Әлбәттә, шелтәрле сөлгелек, аш яулыклык суктырырга, нәкышлы чигеш эшләренә дә сорау көчәеп китте. Мондый чакта йокы яки кәрәшин белән исәпләшеп булмый. Вакытны белү өчен сәгать мазар дигәннәре юк. Беренче әтәшкә хәтле, аннары икенчесенә хәтле билләре, аркалары кәкрәйеп катканчы эшләп утыралар иде. Гаҗәп хәлләр белән тулы бит бу дөнья. Әнә шундый вакытны һәм йокыны онытып эшләп утырган кышкы төннәрнең берендә тәрәзә алдындагы нигездә кар шыгырдаган кебек булып китте. Моны иңелек Кәмәр ишетте һәм сискәнеп киергесеннән йөзен күтәрде. Тәрәзә алдында кар шыгырдады. Берәрсенең мыскыл итеп йөрүе түгелдер ич, туганым җиңги дип җиңгәсенә текәлде ул. Күңеленә аның берәр егет җилән шаяртып йөрми торгандыр бит дигән сорау да килгән иде. Тик алай әйтергә кыймады. Уялмыйча егет җилән имеш. Аны Кәмәрне күзли килмәгәннәрме тагын? Җиңгәсе Гыйльминиса бу сүзгә игътибар бирмәгәнгә, хәтта аны ишетмәгәнгә үк салышты. Әмма
Кәмәрнең аның сайын жаны уйнаклый. Килсәләрсең, әллә мин кеше түгелме? Һәм Кәмәр үз гомерендә беренче мәртәбә тыштан анымыны сиздермәсә дә, күңеленнән иләсләнеп куйган кебек булды. Чынлап та, килсәләрсең, Кәмәр кеше түгелмени? Тамбур энәсе белән шигелгән нәкышләрдәге бизәкләрне авылда тагын кем шулай оста итеп сала белә? Кәмәр, аның бай күңеле сала ул бизәкләрне. Ә җиңгәсе хәйләкәр Гыйльминиса былай үзе ишетмәгәнгә салышкандай утырса да, эшеннән кинәт тәшвишләнә куйды. Тишекле сөяк җирдә ятмый диләр. Карале, кайчан булса да бер ише килеп чыгуы бар бит бу Кәмәрнең дә. Шулай була калса, Алла сакласын, Гыйльминиса, кем белән торып каласың бу дөньяда? Берсеннән берсе шәҗбирәк булып туган өч кызы һәм аннары барыйның юк-юкта искә килеп төшә торган үзе кебек кыюсыз истәлеге беләнме? Фатих Хөсни, Гыйльминиса. 7-нче бүлек. Бер кире китсә, гел кире китә бит ул. Инде җайланып килә, ирсез тормышка ияләштем. Кызларым, шәҗбиләрем көннән-көн калка, яшьләренә күрә сүз тыңлаучаннар. Берсе икенчесенә күз кулак, Кәмәр сеңелкәшемдә чын иптәш булып, кулы эшкә өйрәнеп, авыл арасында булдыклы дигән даны таралып килә дигәндә генә, юк икән, бетмәгән икән Гыйльминисаның күрәселәре. 13-нче елны яңадан җир өләшү килеп җитте. Рахмановлар гаиләсе ират булмаганлыктан иманадан бөтенләй төшерелеп калдырылды. Уйлап карасаң кызык килеп чыга. Кеше җирдә яшәргә тиешле, шул ук кеше җиргә лаек булып та саналмый. Бу очракта Гыйльминиса ялгыз үзе генә дә түгел, 3 кызы, бер кайын сеңлесе белән. Шуның да өстенә тагын 1914 елгы сугыш башланып, кешеләрдән туй, малай иләндерү, кыз бирү хәсрәте очты. Кешеләрнең башына зуррак хәсрәт төште. Үзеннән үзе аңлашыла. Шүпләмле сөлгеләр, тамбур нәкышләре белән шигелгән өстәл аш яулыклары да, поднос яулыклары хәстәрләү кайгысы да китте. Озакламый фронт якларыннан кара тәреле шомлы хәбәрләр кайта башлады. Сезнең ирегез, сезнең әтиегез, сезнең улыгыз, фәлән уртак мәмләкәтебезнең изге туфрагын саклап, патша гали җәнәпләренә верноподданнылык хисләрен югалтмаганы хәлдә, фәлән җирдә шын каһарманнарча шәһид булды. Верноподданнылык хисләре дигән чит сүзләре аңлашылмаса да, шәһид булды дигән сүзләре бик аңлашыла иде. Моннан соң рәтле тормыш көтмә ахырсы инде. Бер караганда, бу сугыш дигәннәре Гыйльминисага күп кенә ишләр дә китереп өстәде. Хәзер инде яшьләй тол калган хатын ул гына түгел. Аның кебекләр өй борынча булмаса да, шулай да күбәйгәннән күбәя бара иде. Кайгы уртаклашыр кешеләр җитәрлек, шул ук вакытта өмет белән яшәүчеләр дә юк түгел иде. Кулы язу белгән кеше итеп, солдаткаларның күбесе хат яздыру өчен Гыйльминисага килеп егыла. Өмет белән хәсрәт арасында кысылып яшәүнең ачысын төшесен шактый татыган кеше Гыйльминиса хатларны килештереп яза. Тормышның көннән-көн кысыла килүен, хуҗалык алып бару эшенең авырлыгын, авылда булып торган бәла-казаларны, кемнең сыеры зыянлавы, кемнән үлгән хәбәр килүенә хәтле барысын да бер дә иренмичә тезә дә, ахырга таба әллә үзенең дә сөю хәйрислеге чыгып бетмичә, яшьләй тул калганлыктан, шул бер очтан үз күңелендәгеләрне дә кушып, бик үк тәкатьсезләнеп түгел, шулай да кайчан булса да бер ястыкка икәү башны куеп йоклаулар булар микән? Күрербез микән андый бәхетне кебек, тулып ташкан сагыну хисләрен чайпалдыра торган итеп язуны булдыра иде. Шуңа күрә хат яздыру нияте кузгалган яшь солдаткалар күбрәк аның янына киләләр иде. Хәтта ахыр чиктә тормышның йыртык урыннарына ямау салырлык кайбер киштәкләрне хат яза белү осталыгы белән дә эшли алган булыр иде Гыйльминиса.
килештереп, хат яздырырга теләүче киленчәкләр булган байлыкларын кызганмаган булырлар иде. Гыйльминиса башта ук кистереп әйтеп куйды. Әгәр шул юк эш өчен ни дә булса алып килә торган булсагыз, ике кулымның берсен дә кыймылдатмаячакмын диде. Шулай да кешеләр һәрвакыт кешеләр булып калалар. Бигрәк тә хәсрәтле чакларында күңел кыллары нечкәрә. Гыйльминисаның үзенә биреп булмаса, һич югы ятимнәренә, кызларына дип кеселәренә 1-2 күкәй кыстырмыйча килә алмыйлар. Һәм бу бүләкләрен әниләре күрсә күрмәсә, ничек тә балаларның кулларына төртеп китәләр иде. Шулай итеп, халык өстенә төшкән бу зур бәланең Гыйльминиса балалары өчен бер бәйрәме дә чыгып куйды. Тегеләр хәзер чәч үргеч тасма өчен алай талашмыйлар. Хәтта күкәйне һич әрәм-шәрәм итмичә җыеп, уртанчысы купшыланырга ярата торган әлеге фасиләсе 40 тартмачыдан муенына мәрҗән дә алып такты. Бу хат язу һөнәре бер яктан Гыйльминисаның үзе өчен дә ярый. Кеше хатына үз күңелендәге сагышларны да кушып, хат язган сайын бераз бушанып калгандай була. Шуның өстенә ике хатын бергә очрашса, аз-маз кәләмәлә сөйләшеп, эшләрен дә бушаталар. Арада, әлбәттә, кызыклы гына гайбәтләр дә чыккалап куйгалы иде. Алла, Гыйльминиса да кеше ич. Гел тормыш турында уйлап, ут йотып йөргәнче, арада вакыт-вакыт кеше гайбәте тыңлап, бераз онытылып торуда зыян итми торгандыр. Әнә шундый телгә беткән яшь солдаткаларның берсе башта Гыйльминиса хат язганда берничә тапкыр лышык-лышык елап алган булды да, хат язылып бетеп конвертлангач, шактый ук тынычланып һәм һич истә оста юк чагында «Карале, Гыйльминиса малай» дип кызык кына итеп сүз башлады. Без бүген Мәүлихәләрдә белгән күргән 3-4 кенә кеше җыелып, кич утырмакчы идек. Мәүлихәнең биянасы күрше авылга кызына киткән. Киндер ырлыгыннан җылгыр пешерергә дип сөйләштек. Оннары синнән яшерен батырын юк, килсәләр килмәсәләр, Хисмәт писер белән Гата хәлфәдә килер кебек әйткәннәр. Инде бөтенләй күз яшьләре кипкән, хәтта көләшкә үк әйләнгән бу яшь солдатка шул ук вакытта сүзләренә уен көлке төс бирергә теләгәндәй, шактый ук гөрләтеп өстәп тә куйды. Кирәк тапсак, Гата хәлфәдән Коръән укытырбыз. Яңа ырлыктан пешкән яңа җылгырны кытлатып, элек бераз аптырабрак калган Гыйльминисаның күзләренә кинәт яшереп калып булмастай ышкын чәчрәп чыкты. «Карале, син кемгә саныйсың мине, Солтания?» диде ул, бер юлы кабынып китеп. Тегесе бу кыек эшнең үтмәгәнлеген шундук төшенеп, ничек тә шаярткан атлы күренергә тырышып, сүзне сузарга уйлаган иде дә, Гыйльминисаның хәтта шаярып сөйләшеп торырга да теләге юклыкны сизеп, ниһаять тизрәк ишек тоткасына таба ашыкты. Бүтән вакытта хат яздырырга икенче кеше тап, әйтмәдең дип әйтмә, дип кунагын артыннан кычкырып калды. Тәмам җыны чыккан Гыйльминиса. Җыны чыгуын чыкты. Шулай да күңеленең кайсыдыр бер пычмагы, бик яшертен, бик ичкерәге пычмагы уйнаклап калды бит. Карале, ни кыланалар кешеләр, үзе иренә хат яздыра килгән. Җылаган була әле җитмәсә. Аннары тагын хат яздырырга килүчеләрнең берсе, бусы Гыйльминиса белән көрәшче Хафиз арасында элеккеге, кыз вакыттагы яшертен сандугач туйдыруларны белепме, әллә белмичә, тик булай, ишеткән яңалыкларның берсе итепме, сүздән сүз чыгарып, һич уйлап тормастан, мондый яңалык әйтеп ташлады. Гомере бетмәгән булса, Алла бирса, безнекеләр дә кайтыр. Әнә бит гомере бетмәгән булгач, күпер төбе Хафизны әйтәләр. Караплары белән батырганнар ди, бер чак. Батырганнар, башына җитә алмаганнар. Бүлнистән бүлнискә йөртә торгач, инде килеп, үзебезнең Казан бүлнисенә үк кайтарып җиткергәннәр ди. Ничә еллар күзгә башка күренмәгән кеше кайтып төшәр әле менә бер заман. Кинәт бөтен тәне белән дерелдәп куйды Гыйльминиса. Я Худа, әле ярый балалар өйдә юкта туры килде. Аннары тагы Кәмәр сүз өмәсенә киткән чак иде. Кәмәр дигәннән, ул да хәзер теге вакыттагы йомылып ята торган Кәмәр түгел. Кул эшенә уңганлыгы белән авылда даны чыккан. Җиңгәсе белән туганнарча тату торуында мактап телгә алалар. Аннары теге буранлы кичтә тәрәзә алдындагы нигездә кайсыдыр бер билгесез адәмнең кыштырдап куюда күңелне алгысыткыч шом калдырган иде. Шуның да өстенә тагын
куак кыштырдаганны ишетеп, 100 бүре күрдем дип шапырынучылар монда да бар. Кәмәр турында ул инде үзенә 2 сандык мал әзерләгән ди. Калага алып барып сатса, берсе 5 сум торлык күпертмәле чигеш белән эшләнгән поднос яулыклары гына да берничә дистәди кебек имеш-мимеш сүзләр чыккалап тора. Булар барысы да ул серкәле башны җилкәндерү өчен җитә кала. Битенә кершән иннек, тырнакларына кына ягынып җибәрә кызый. Өстендә әлеге зәңгәр плюш бишмәт, әйтмәссең, теге вакыттагы йомыкый Кәмәр дип. Әлбәттә, тәндә җаны бар кешенең булай купшыланып та алгач, кияүгә чыгасы килү теләге дә уяна булса кирәк. Шулай барысы бергә кушылып, Кәмәрне хәзер тәмам терелткән һәм тилерткән. Алам дип әйтүче булса, барам дип сикереп чыгарга Кәмәрең бик әзер. Тик хәзергә менә алам дип әйтүчесе бер дә генә күренми иде әле. Шулай да Гыйльминиса хәзерге минутта бер нәрсә өчен шатланып бетә алмый. Ярый, Кәмәр идә чагында әйтмәделәр әлеге теге хәбәрне. Әлеге шул күпер төбе Хафиз турындагы хәбәрне. Аннары тагы шунысына бик шөкер. Ялгыз баш калган чак түгел. Берсеннән-берсе тупырдабрак 3 кызы үсеп килә. Олысы Факиһәсенә быел 12 тулды. Башкасын әйткән дә юк. Кешесе, Фәниясе, быел кыш мин дә абыстайга сабакка йөрим дип тәтелдәп торган була. Бу бәләкәй тәтелдеге тагын шуның белән апаларыннан уздырып җибәрде. Бабасы Әл-Мөхәммәд белән уртак тел табып алган. Һич ни белән исәпләшеп тормый. Син минем кибетче бабам бит. Алай булгач, ник син мине киндерштаннан йөртәсең дип сөйләнә дә, бара да сарыла икән тегеңә. Әл-Мөхәммәд байда кеше бит. Әллә күңеле йомшаган чак туры килеп, әллә ярлы тәкәббер булып, һаман буй бирми йөргән Гыйльминиссасын үртәргә теләүдән, шулай бара кайта сырпаланып йөрүләрнең берсендә бу бәләкәй тел бистәсен шәһәрдән генә алып кайткан яңа сатин күлмәгештан яулык тасма белән шын төзү итеп киендереп җибәрә. Менә шулай тора хәзер эшләр. Шулай торуын тора да, нишләпсең Хафиз кайта дигән хәбәрне ишеткәннән бирле Гыйльминиса тәтәйнең былай җае китте әле. Кайдан чыккан, нигә дип чыккан хәбәр булды соң әле бу? Ләкин Хафиз кайта дигәне күпмегә чын булгандыр. Чынмы? Уйнап чыгарылган сүз генә булдымы ул? Әмма Гыйльминиса тормышында һич көтелмәгән һәм хәтта уйга килүе дә мөмкин булмаган бер яңалык килеп туды. Көннәрдән бер көнне аларның авыл башындагы кыйшайган өйләренә аркасына юл капчыгы аскан, капчык өстенә кырмлана биткән котелогын бәйләгән, солдат хезмәтеннән кайтышы икәнлеге тышкы кыяфәтеннән, кием салымыннан, арган алҗыган килешеннән үк күренеп торган. Ләкин сөйләшүенә арада көлдерә торган шук сүзләр дә кыстыргалап җибәрүенә караганда, әлегә бөтенләй үк сыгылып бетмәгән урта яшьләрдәге бер мусафир килеп керде. Рәхәт булды әле, шакып торасы капка да юк икән монда. Безнең ише килгән киткәнне рөхсәтсез кабул итүчеләр булса кирәк, дип керешли үк үзеннән үзе сөйләнә керде һәм шундук ратс-таратсы дип механик рәвештә диярлек солдат сүзләре кыстыргалап, җилкәсендәге капчыгын салып атты, гимнастерка җиңе белән маңгаен сыртты. Бала-чага йөрүдән туктамый. Ишеккә ябылып торырга чират дигәне юк дип, җыр телле кунак җаенарак ятып, кеше яктан сызганган җиңнәрен төшерә Гыйльминиса килеп чыкты. Алар икесе дә нишләптер бер мәл сүзсез калдылар. Хафиз дигәннәре шушы көнгә калмагандыр ич дигән хәвефле уй үтте Гыйльминисаның башыннан. Озак еллар күрми торуына карамастан, ул көрәшче Хафизны әле һаман элеккечә мәхәббәт, киң җилкәле, көләч бер егет итеп күз алдына китерә иде. Ләкин кунак аңарга озак саташырга юл калдырмады. Әйтүләренә караганда, Барый Рахмановлар өе шушы була торгандыр дип сорады ул. Һаман шулай солдат кыюлыгы белән. Сез аның сеңлесе мазары түгелдер ич? Мин аның хатыны идем, дип әкрен генә әйтеп куйды Гыйльминиса, нишләптер бу кешедән уялган кебек, түбәнгәрәк карап. Алай диген. Әлеге җаваптан аптырабрак калгандай суза төште кунак һәм кинәт тукталып калды. Анысы да түбәнгә карап бер авык тынып торды. Аннары авыз эченнән бары тик үзе өчен генә сөйләнгәндәй мыгырданды. Мондый җиңгәйне калдырып, ашыгыбрак киткән икән шул бичара.
Утырыгыз, мин тагын бөтенләй онытылып ук киткәнмен, дип, Гыйльминиса татар гадәте буенча кунакның астына киез китереп салды, урын тәкъдим итте. Менә бар булганы белән чәй куеп җибәрербез. Гыйльминиса кабаланып кеше якка кереп китте. Аның ул якта самовар куеп кайнашканы ишетелә. Шул ук вакытта ул үзе күренмәгәч, бераз батырая төшкән сыманрак та сизелә иде. Сырарга да куркып торам, сез соң Алла кушып, кайчанда булса безнең барыйны күргән, барый белән очрашкан кеше түгелсез. Без аның белән бергә елга якын бер баракта торып, бер хуҗаның шахтасында эшләдек. Тагын тынлык урнашты. Тынлыкны кеше якта кулдан төшеп киткән чырап-чак тавышы бүлде. Шулай да сүз ялганып китми иде әлегә. Тәкъдим ителгән урынга әле һаман утырмыйча, идән уртасында аптырабрак басып калган кунак, шулай да бу тынлыкны артык күтәрә алмады. Аңа, дөнья күргән кешегә бер үк вакытта әллә ничегрәк. Ник кирдем дигәндә төсле. Бик ул хәтле искитәрлек эштә юк кебек күренә иде. Була дөньяда хәлләр сеңелкәш, сезнең белән бездән генә калмаган, дип сөйләнеп куйды ул үз алдына. Аннары кеше якта сиздермәскә тырышып, шул ук вакытта эшен дә караган булып, лышык-лышык җылап, борынын тарткалап йөрүче хуҗа хатынны тынычландырырга тырышып булса кирәк, әйтеп куйды. Бишара мәрхүм тагын бер айдан илемә кайтам дип шашынып йөри иде. Нишлисең бит, тәкъдирең шулай булгач. Син үзең берәр мулла мәзин нәселеннән түгелсең бит, дип әллә ачуланып, әллә аптыраганнан кырыс кына сорап куйды Гыйльминиса. Аңа бүлмә тактасы аша сөйләшү ул хәтле читен түгел. Җитмәсә тагын аңарга кунакның тәкъдирең шулай булгач дип шомартып сөйләргә тырышуы да бер дә ошамый иде. Мулла мәзин булып, әллә җеназа намазы өчен түләтергә килгән кеше дип шүрләдеңме, апакай? Кунакның тавышында яңадан элекке уенчаклык ноткалары яңгырый башлаган иде инде. Юкка хәүфләнмә. Минем үземне дә җеназасыз нисез берничә тапкыр теге дөньяга озата язып калдылар. Күреп өлгермәдегезме ни әле? Әйләнчек сарык кебек кырын-кырынрак йөргәнне. Үземнән элек минем сул як иңбашым йөри. Иҗмакка да, тәмухка да иң элек шул сул як иңбашым белән барып керәчәкмен. Самовар кайнап, чәй урыны әзерләп, солдатның кирләнеп беткән күчтәнә шикәре белән берәр чинаяк чәй эчкәнче, булар тәмам танышып, аңлашып җиттеләр. Кайчандыр Гыйльминисаның барайы белән бер баракта торып, бер шахтада эшләгән бу гидай бәндә дөньяда хәзергә исән сау селкенеп йөрсә дә, соңыннан сугышта булып, яхшы ук шәрдәкләнгән һәм үзе әйтмешли, тәмухка җантыгы белән кирип баручы бер адәм булып чыкты. Лазареттан лазаретка йөртеп, озак кына тиңтирәтеп тәрәт чыгарлык җирен тапмагач, өенә кайтарып җибәргә булганнар. Кайтуына үзенең әллә ни исе китми. Авылдан алган хатларына караганда, кайтып, аны тәрәзәсе кадакланган идән бүтән нәрсә каршы алмаячак. Булай әле әйтмәгәне булсын, ике нәрсәсе үзе белән. Әнә шомарып, кайышланып беткән солдат капчыгы да үзеннән алда кырынлатып чаба торган җимерек иңбашы. Шулай да сүзләренә, уен көлкесенә караганда, солдат хәзергә әле тәмухка төшеп китергә бик ашыкмый. Хәтта ашыктан ашык ук әйтмәсә дә, сүз араларыннан шул аңлашылып калды. Иргә аптыраган берәр чүпрәк баш очраса, билләһи газим, иләнүдән дә бер дә качачак кеше түгел имеш. Чәй янында нәкъ шушы тема тирәсендә сүз барганда, Алламы, иблисме туры китерде, өй алдына кирип тулган тавыкларны пырынлата, өйдә кунак, ят ир кеше утырудан һич хәбәре булмаган шау-шулы Кәмәр кайтып керде. Ул кайдандыр кырышыннан кайткан. Көне шулай туры килгәнме, юлда берәрсе арбасына утыртып алып кайтканмы, авыз бик җырык, күлмәктә бик югары кыстырылган, итәк белән оек балтыры арасыннан күрми күргән күңелгә яхшы ук вәсвәсә салырлык булып кызыл ыштаны җимелдәп күренә иде. Бу шушы Кәмәр буламы инде дип, шундук чәй яныннан торып, ике кулын сузып күрешә килде солдат. Ләкин Кәмәр кулын сузарга бик ашыкмый иде. Ул кунакка караудан да бигрәк, бу кем? Син кемне булай тора тартып минем эшкә җибәрәсең дигән кебегрәк итеп, җиңгәсенә текәлеп карап тора иде. Шул ук вакытта, әле Кәмәр турында бер сүз дә булмаган килеш, бу әрсез солдатның чебешкә ябалак ышып кунган кебек ишектә күренүгә сикереп торуы һәм әлеге алдан йөри торган янтык иңбашы белән Кәмәрнең янына ук килеп басуы,
Барыннан да бигрәк, һич ишетмәгән, телгә кермәгән килеш, әллә кайдан исемен белеп, Кәмәр дип гөрләп торуы, туганым җиңгәсенең дә өнен алган. Ул да ни әйтергә белмичә шаккатып калган иде. Дөресен әйткәндә, туганкайларым, мин сезнең бу дворецны шушы Кәмәр өчен дип эзләп килдем дә инде. Солдат үзен генерал алдындагы солдатчарак тота. Әзрәк каушаган, шул ук вакытта каушаганлыгын сиздермәскә дә тырыша, шуңа өстәп белгән ишеткән яңгыраулы русча сүзләр кыстыргалап җибәрүдән дә әллә ни тайшанмый. Солдат муштрасы аның канына сеңгән иде. Дәрья бит кеше күңеле. Башта аптырабрак калган Кәмәрнең күңеленнән яшен тизлеге белән әллә теге төнне тәрәзә каршындагы нигездә кар йырып, из ясап йөргән адәм дә шушы булды микән дигән уй узды. Ләкин хәзергә ни әйтергә дә белми. Җитмәсә, җиңгәсе дә сүзсез калган. Сүзсез калган ике хатын-кыз каршында шулай ук сүзсез калып, эндәшми, тынмый басып тору солдат кешегә бер дә килешми иде. Шунлыктан бу юлы инде ул баягы кебек бер дә батыр итеп түгел. Хәтта шак кына уңайсызланган да кебегрәк итеп, әкрен генә сүзгә кереште. Ни дип башлап китәргә дә белмичәрәк торам. Сүзе шундыйрак, апайлар, дип башлады ул, һаман күтәрелеп карарга кыймыйча. Барый мәрхүм белән бергә бер шахтада эшләвем турында әйттем инде. Ул шуттан кабатлап тормыйм. Шул барый дусның бер васыяты калды минем истә. Әледән-әле әйтә торган иде шуны. Шахтага эшкә киткәндә, Кәмәр атлы бер туган сеңлесен рәнҗиткән булган имеш. Кул беләнме, сүз беләнме, анысы миңа билгеле түгел. Но, булган булса кирәк шундый бер күңелсез эш. Шуны әледән-әле телгә алып сөйли идем, мәрхүм. Дөнья хәлен белер хәл юк, Таҗи дус, дия торган ие. Әйтерсең, күңеле алдан сизгән. Андый-мондый хәл булан итә калса, дия торган иде шунда истәп. Ярак түгел авылларыбызның арасы. Барып чык безнең Ташлы ярга. Изләп тап минем 7 җилгә сәлам биреп утыра торган гүрнәшәне. Кәмәр атлы булыр ул минем сеңел. Хурланма, оялма, каршысына барып, аяк очына башыңны ырып, минем исемнән гафу үтен. Жан ашыгысы белән, тормышка, эт ырмышка ашу чыкканнан әйтелгән сүз. Зинһар, рәнҗеп, күңелендә саклап йөртә күрмәсен, ди торган иде. Кәмәр һәм Гыйльминиса бу чит ят кеше алдында һич уңайсызланмыйча икесе бердән үксеп елап җибәрделәр. Таҗи солдатка да әлбәттә җайсызрак булып китте. Нишләтим соң, васиятны җиренә җиткермичә кала алмадым, дип сөйләнеп алды ул үз алдына. Белгән юк, бәлкем, мин әнә шул васият аркасында сугыш мәхшәреннән исән-сау калганмындыр. Артык чәй эчүдә, сөйләшеп тәфсилләп утыру да булмады. Чөнки берсенә дә җиңел түгел иде. Гаҗәп бит кеше күңеле. Әле яңарак кына тәмам тулышып, нишкәреп калган Кәмәр елаганнан соң әллә кинәт җиңеләйде. Әллә башына берәр җүләр уй килеп төште. Солдат китергә кузгалгач, аны-моны уйлап тормастан, җиңгәсенең бер читкәрәк тартып алды да пышылдап кына әйтә куйды. Туганым җиңги, ачулансаң ачуланырсың. Мин бу кешене Тегермән тавына хәтле озата барам. Килешмәгәнен беләм. Әйтер сүзем дә юк, бармыйча булдыра алмыйм. Абыем кебек булып китте ул миңа, ничектер? Нәрсә әйтә алсын Гыйльминиса? Аннары ул Гыйльминиса эшемени. Таҗи солдат, кирәкми, юлны мин үзем дә беләм дип караса да, тыштан гына әйткән булгандыр. Кыз ияргәч бик шатланып риза булды. Һәм Кәмәр истен алыштырмаган, елаганнан соң битен күзен юмаган Кәмәр китте дә барды ияреп. Сөйләшә торгач, сүзләре дә табылган булса кирәк. Әйләнеп кайтканда Кәмәрне алыштырып куйган кебек иде. Ул бик яхшы күңелле кеше булса кирәк, туганым җиңги, дип үзен тота алмастан сүз башлады кайтуы белән. Миңа җаным диде. Миңа моңарча берәүнең дә җаным дигәне юк иде. Мин бөтенләй шушы чыгып китүдән үк ияреп китмәкче идем аңарга. Тукта, кайтып тәрәзәгә кадакланган такталарны алыйм, өйдә бераз якты керсен. Юкса мин сине ничек танырмын, караңгы өйдә дигән була. Шундый әйбәт, шундый көлдереп сөйли. Абыйның үлгән хәбәре килгәннән бирле минем әле бер дә булай көлгәнем юк иде. Нәрсә әйтә алсын Гыйльминиса? Аннары ул Гыйльминиса эшеме? Гыйльминиса эше менә тагын бер югалту. Көзен кыр эшләре беткәч, Таҗи солдат
Ул әле һаман шомарган солдат гимнастеркасын салмаган иде. Кайдандыр тарантаслы ат табып, дугасында кыңгырау яңгыратып килде дә, Гыйльминиса туганым җиңгине 3 кызы белән үзен генә калдырып, кәмәрне үзенә бу юлы инде бөтенләйгә алып китте. Фатих Хөсни, Гыйльминиса. 8-нче бүлек. Кул эше һәр төрле чигеш-нәкыш эшләре белән генә тамак туйдыру мөмкин булмый башлады. Дөресен әйткәндә, авылның башка нужалары муеннан ашкан. Илендерерлек егетләр калмаган. Андыйларны сугыш машинасы үзенә алып, йота алганын йотып, тамагыннан үтмәгәнен шәрдәкләп кайтара торган иде. Шундый чакта да халык җырлык саклаган була. Әллә кияүсез калган кызлардан көлеп, әллә аларны жәлләп, кай чагында яшь әтәчләрнең җитлекмәгән тавыш белән һәм мулла мәчет тирәсен һич санга сукмыйча, шыбыр-шыбыр яңгыр ява өй түбәсе калайга, инде кызлар сез калдыгыз кузна уйнаган малайга, дип җырлап узулары ишеткәләргә туры килгәли иде. Кәмәрдән аерылу Гыйльминиса өчен бер яктан канаты кайрылу булса, әмма шундый егетләр кытлыгы вакытында аны башлы күзле итеп калдыру өчен ул сөенеп бетә алмый. Шакырып угала алмаса да, килгәндә бары белән кунак итә, мунчасын ягып кертә. Хәтта күрше тирәләренең теленә керүдән һич шикләнмичә, әлеге теге янтыгы белән алгарак чыгып йөрүче кияүе өчен кайдандыр кумушкасын да табып кайта иде. Тегеләре дә буш кул белән килмиләр, хәер. Килгән сайын Гыйльминисаның әле кызларыннан берсенә, әле үзенә яулыкмы, алъяпкыч ситсымы кыстыра киләләр. Таҗи кияү янтык булмагае, чорт булсын, атаклы Ширияздан байларның алар авылына ачкан кибетенә приказчик булып кергән. Газета яздыра, дөнья хәлләре белән танышып бара, килгәндә киткәндә әллә чак кына мактанырга теләп, әллә дөнья хәлләрен алданрак сукалап, җиңгәсе Гыйльминиса алдында әле туганым җиңги, уйлама болай гына булыр дип, Ширияз әфәнденең кибетен яланып миңа сылар көннәре алды әле. Менә сугыш бетеп, аннан атчайнырак егетләр генә кайта төшсен дип тәҗибәргәли иде. Гыйльминисаның сугыштан кайтыр кешесе булмаса да, мондый хәбәрләргә ул да бик рәхәтләнеп колак сала. Ни генә димә, аның да көтәр нәрсәләре бар. Беренчедән, әгәр сугыш бетсә, дөньяга тоз чыгар иде. Күпме вакытлар менә рәхәтләнеп тоз күргәннәр юк. Икенчедән, кем белгән, бәлки хатын-кызларны да кертеп, җирне яңадан өләшерләр иде. Өченчедән, бусы кайдадыр күңел тирәнлегендә генә саклана торган уе. Аңарда да берсе артыннан икенчесе 3 кыз үсеп килә ич. Ашка чеметеп салырга да тоз исәпле бер заманда кызларны тузлап куеп булмый. Ичмасам, Ходай бәхетләрен ким итмәсә, сугыштан сөяген санагын түкми чәчмирәк кайткан егетләр күзе төшмәсме үзләренә? Кыскасы, дөнья үзгәрә бара. Мәчет мулла турыннан гармун уйнап, юкны барны җырлап узучы яшь әтәчләрне әйткән дә юк. Әле тегендә, әле монда җеннәре чыккан аш солдаткаларның алпавыт амбарларын, талауларын ишеттергәләп торалар. Уйнаштан бала табуларда ешайып китте. Мыскыл итсәләр итәләр, бәет чыгарсалар чыгаралар, әмма элеккеге кебек әдәмнең әдәмлегеннән көлеп, мыскыллап, кыйнап, җәберләп урам йөртүләр бетте. Дөньясының кырылып баруы әкренләп иске йолаларның да кырыла башлавына дәлил бугай. Әмма яңасын уйлап табучылар хәзергә күренми иде әле. Гыйльминиса буларның барысын да белеп ишетеп тора. Артык киртә сикерүчеләр турында ишетеп, ширкангалап да куя. Табыла бит бер нәфесенә баш була алмаган кешеләр. Ләкин шул ук вакытта тамак тамухка кертә дигәндәй, Гыйльминиса да түбә җирдә генә басып кала алмады. 16 белән бара торган кызны, Факихәне, өйгә күз колак итеп куйды. Һәм буш вакытларында кадакланып киндерстанына утырырга кушты. Кеше яшьтән үк купшы киенергә яратучы 14 яшьлек Фасиләсен Казанга,
Әнисе ягыннан үзләренә чыбык эше тиешле казылыкчы муталлап байга асраулыкка бирде. 12 яшендәге кечесен каз бәбкәләре бузау карау эшенә беркетте. Шуның да өстенә бусы көнгә 2 тапкыр, төшкә хәтле 1, төштән соң 1 кечкенә арба белән урманнан утын, чыбык-чабык алып кайтырга тиеш. Шулай итеп, берсенә дә буш торырга, юкны барны уйларга вакыт калдырмыйча, балаларын эшкә кушып бетерде дә, үзе урман артындагы урыс алпавыты Колокольников утарына дуңгыз караучы булып ялланды. Авылда әлбәттә, бу эшне өнәп җиткермичә телгә кертүчеләр дә булды. Эше дә чистадан түгел. Кайткач, бөтен җире сап-сары юылып куелган өеннән дә дуңгыз абзары исе килгәндәй була. Эштә киеп йөри торган халатын утынлыкта ук салып калдыра. Иртә таңнан һәм кич караңгы капкач урман аша үтеп йөрүләр дә шикләндерә. Шулай да эшли. Тормыш ләмкесен тартырга кирәк. Шуның өстенә карт һәм борынгычарак уйлый торган либерал алпавыт Колокольников билгеләнгән жалованиясын нәкъ үз вакытында төгәле белән биреп бара. Хәтта кай вакытта менә бусын ятим балаларыңа берәр нәрсә алырсың дип бирәм. Эшеңне яхшы башкарганың өчен мөкафәт дип берәр сумны артыграк та төртә. Икенчедән, шитен булса да кайтып килеп, өйгә балаларга күз колак булып йөрү рөхсәт ителә. Әлеге дуңгыз абзарына бөтенләй үк кадакланмаган иде. Ләкин кайчагында артык либераллыкның да кызык хәлләргә китерүе мөмкин икән. Алпавыт Колокольников якшәмбе көнгә каршы кичләрен хезмәтчеләрен, бигрәк тә күрше авыллардан килеп эшләүчеләрне 1-2 сәгатькә алданрак җибәрә. Һәм җае чыкканда, күрше алпавытлар әшнәләре алдында үзенең бу киң күңеллеге белән мактанырга да ярата. Мужикларның үзенә карата тыйнаклык саклауларын шуның белән аңлата иде. Ул хәтлесенең нечкәлекләренә кермәстән, хәер, атнага 1 көн булса да булай иртәрәк, көнгә караңгылык капканчы өйгә кайтырга чыгу Гыйльминиса өчен бик ярап куя иде. Хәер, либерал алпавыт Колокольников нишкәрткән кебек нишкәртеп торга Гыйльминисаның вакыты да юк. Башы да эшләми. Аңарга шул булган хәтлесе дә җитеп тора. Якты күзгә урман аша чыгып, өйгә балалары янына кайту үзе бер бәйрәм иде. Менә шундый якшәмбе алды кичләреннән берсендә, якты күздә урман аша чыгу аркасында ул һич көтмәгән, күңелгә килмәгән тамашага юлыкты. Галәмәт бер хәл булды бу бер караганда. Ләкин Гыйльминиса андый галәмәтләрне һич тә көтмәгән иде шул. Кинәт аптыратып, сискәндереп, хәтта бер мәлгә берни дә уйлый алмас хәлгә китереп бастырды ул бичара Гыйльминисаны. Урманның бу як авызында Ташлыяр авылы яртылаш, бигрәк тә чак кына авыша төшкән мәчет манарасы белән инде күренеп торган җирдә, хәтфәдә яшел үлән өстендә тезләрен кочаклап, уйланып калган бер ир кеше утыра иде. Аның бер ягында 10 яшьләр чамасында картузлы бер малай кырын әйләнеп төшкән. Икенче ягында 7-8 тирәләрендәге кечерәге, шундый ук картузлы, Сухарима агач кайрысымы кимереп утыра һәм әледән-әле утырган җиреннән сикереп торып, арткы яктан әтисенең муенына килеп сарыла иде. Мусафир үзе яланбаш, чәчләре 2 яклап кыелган. Ләкин эре гәүдәсе, киң җилкәсе әле үз урынында. Бәлки, авыл ягына карап, уйланып утырганныкыдыр, уйлаучы чак кына бөкрәя төшкән кебек күренә иде. Картузлы малайларына тирә юньле күрсәтеп, ял итеп утыручы берәр урыстыр дип эндәшми тынмыйча, хәтта адымнарын мөмкин хәтле җәһәтрәк алып үтеп барганда, Гыйльминисаның колак төбендә гаҗәп якын һәм үз булып бер эндәш яңгырагач, туктамас җиреннән туктап калды Гыйльминиса. Бу безнең Ташлыяр авылы шушылай кичерәеп калдымыни? Дип сорап куйды ир, утырган урыныннан кузгала төшеп. Арткы урамны, Караташ сыртын бөтенләй бетергәнсез ич. Әйткән сүзе бары тик шул булды. Аннары тынлык, аптырап, күрер күзгә ышанмыйча бер мәл карашып тору, аннары тагын тынлык. Бу юлгысы инде уйлану, танырга тырышу бер үк вакытта гаҗәпләнү белән тулган иде. Тукта. Гыйльминиса түгелме соң син? Гыйльминиса ич син. Моны 2 малайын 2 кулына җитәкләгән, ләкин нинди дә булса адым ясарга әле базмыйчарак торган әлеге шул ир кеше әйтте.
Гыйльмениса инде өңгә килеп өлгергән, аның каршында картузлы ике малай җитәкләгән кеше картайган, яхшы ук суырылган, ләкин күз карашындагы яшькелт утын, Ташлыяр авылында бүтән берәүдә дә булмаган, күренмәгән моңсу яшькелт утын әлдә булса югалтмаган, тавышындагы ягымлы җылылыкны да югалтмаган кеше, я Мәүлә, бу бит шул, кайчандыр тешләргә кереп йөдәткән, хәзер инде онытылган һәм һич сүзсез онытылырга тиешле кеше Хафиз. Хафиз үзе иде ләбаса. Малайларның берсе зуррагы нәрсәдер сизенгән кебек әтисенә туры гына карап русчалатып нидер эндәште, ләкин Хафиз аны ишетерлек хәлдә түгел иде. Менә шулай Гыйльмениса дип куйды Хафиз, малаеның сүзен искә дә алмыйча. Исән кешеләр бер очраша икән. Тагын тынлык. Хафиз Гыйльменисаның нинди дә булса сүз әйткәнен көтә. Ә Гыйльмениса һаман сүзсез. Ул әле малайларга, әле Хафизның үзенә карап, нәрсә дип сүз кушарга да белмичә телсез калган иде. Әйдә соң атлый торыйк дип тәкъдим ясады Хафиз. Бу юлы инде яхшы ук кыюлана төшеп. Безгә бит бер якка таба. Аңы белән түгел. Нәрсәне булса да аңлый һәм нәтиҗә ясый алырлык дәрәҗәдә түгел иде Гыйльмениса. Дөресрәге, эчке сагаю һәм искәрмәстән килеп чыккан бу кинәтлектән, әле һаман сискәнеп туктамаган шомлы күңеле белән Хафизның бу соңгы сүзләре ишетеп алды хатын һәм бусы озак еллар онытылып торудан соң аны иң куркыта торганы булды. Булар әллә синең малайларыңмы дип сорады Гыйльмениса, кызыксынудан да бигрәк гаҗәпсенеп. Аны барыннан да элек малайларның әллә нидә бер русчалатып сүз кыстырып куюлары гаҗәпләндерә иде. Кемнеке булсын, минеке булмыйча. Хафиз сорауга каршы сорау белән җавап кайтарды. Ул бераз шаярткан кебек тә күренергә тырыша. Ләкин Гыйльменисаның кайчандыр бөтен нәрсәне нәкъ үз вакытында, нәкъ үз дөрестлеге белән тотып ала торган булып хәтеренә сеңеп калган Гыйльменисаның шушы ап-ачык хакыйкатьне, ягъни яныннан тырык-тырык атлап килүче картузлы бу ике малайның Хафиз малайлары икәнлеген аңлар-аңламас килүе аны былай да әйләнә-тирәдәге үзгәрешләргә исе китеп кайтучы кешене эчтән нык кына аптыратып калдырган иде. Өйдәгеләр, әти белән әни карчык ничек карар, татарча белми торган бу патсаннарга дигән сорау да узды аның миеннән. Әниләре соңыннанрак кайтачакмы әниләре? Бәлки, кирәк булмагандыр, урынсыз куйгандыр Гыйльмениса бу сорауны. Ләкин нишләтәсең? Аналык инстинкты, балалар язмышы белән кызыксыну шиште бугай телен. Ишкында бит шундый уңайсыз сорау. Хафиз беравык телсез калды. Бер кайчан да кайтмаячак әниләре, диде аннары, күз карашын аска алып. Кинәт аның тавышы сынды. Шуны сиздермәскә тырышып сүзсез барды. Аннары салмак кына янә башлады. Ишеткәнең юк идеме? Севастополь дигән бер кала турында. Кара диңгез буендагы портовой бер кала. Менә шунда артналет вакытында үлеп калды әниләре. Маша исемле иде. Береговой охранада медсестра булып эшли иде. Озак кына сүзсез барганнан соң, ичке халәтен бераз җиңеләйтергә теләп булса кирәк, күтәренкерәк тавыш белән өстәде. Менә шулай кайтып киләбез инде Ташлыярга. Казанга хәтле поезд белән Казанның бу ягын тәпи-тәпи. Аннары бөтенләй уенга әйләндерергә теләгәндәй, былай дип тә өстәде. Ни урыс, ни татар дигәндәй ике малай җитәкләп. Кертерләрме авылга, юкмы? Гыйльменисага кинәт бик авыр булып китте. Нилектән икәнлеген үзе дә белми. Бәлки, анасыз калган балалар язмышы өчендер. Бәлки, дөньясының шулай катлаулы булганлыгы өчендер. Бәлки, үз язмышы кинәт башына китереп ургандай булгандыр. Ләкин Гыйльменисага бик уңайсыз булып калды бу минутта. Фатих Хөсни, Гыйльмениса. 9-нчы бүлек. Хафиз кайтышлый урман юлында Гыйльмениса белән беренче очрашканда ук уйный көлә
Ни урыс, ни татар ике малай җитәкләп кайтабыз менә, кертерләрме авылга, юкмы дип бөтенләй юктан гына әйтмәгән. Өйдә картларының үтә иске фикерле диндар кешеләр булганлыгын чамалап әйткән икән. Озак аерылып торудан да ара яхшы ук суынган. Шуның өстенә кайтучы кеше мәкәрҗәдән түгел, бүләк санаклары юк, кесә ягы да такыр. Һич урынсызга телдән ычкынгалап китә торган, ләкин мондагыларга аңлашылмый да, аларны шаккаттыру өчен әфсенле көче дә булмаган диңгез терминнарыннан һәм ялтыравыклы төймәләр төзгән кителеннән бүтән байлыгы хәзергә күренми. Шул юк өстенә тагын татарча бер авыз сүз белми торган ике малай да өстәлгәч, тынышка өйрәнгән карт белән карчык әллә нишләбрәк калдылар. Әлбәттә, кайту белән үк бер юлы сиздермәделәр. Булганы белән кунак иттеләр. Хәтта картузлы малайлар белән әби арасында бармаклар белән төртеп сөйләшү, һәр төрле ымлаулар ярдәмендә кызыклы гына аңлашып караулар да булды. Шулай да бу кунакчылык озак дәвам итә алмады. Әбинең җыела килгән үте бер көнне тышка ук бәреп чыкты. Тойдым мин бу кул белән төртеп сөйләшүләрдән дип, хәзергә әле карты алдында гына булса да, үтен түкмичә кала алмады Сәрби әби. Җитмәсә тагын сүз ишеттерә торалар. Бер көнне су юлында Хабра карчыгы Әсхаб күзгә бәреп әйтә: "Марҗадан туган ул сөннәтсез малайларны безнең мөселман җирендә озак асрарсыз микән?" Әнә абыстай әйтә ди анда. Сугыш зилзиләсенең булай озакка сузылуы да, уйнаштан туган балалар да мәчет манарасының тора торгач бер якка кылая башлауы да, сөннәтлесенең, сөннәтсезенең бер кыйдан су ишүе дә дип әйтеп әйтәдер ди. Ул әле тагы да сузмакчы иде. Карты Хәсәнша "Куйсана шул Хабра карчыкларын да разныянда, мәйет кызгыннарының сүзләрен" диде сүзен кырт үзеп. "Сөйләшсәм мин үзем, ир кеше белән ир кеше сөйләшермен. Ә малайларга сөннәтсез дип тел тидерәсе булма. Булай да җиреннән суыннан туган аналарыннан язган балалар алар. Ничек тел тидерим ди, кайчан мин аларның телләрен күп ширә белмим" дип мыгырданып калды карчыгы. Ләкин бу әле аның карты белән килешүе дигән сүз түгел. Эш кайсы якка булса да бер якка хәл ителмәсә, ул әле әлбәттә мыгырданып кына калыр кебек күренми иде. Шулай да Хәсәнша карт башламады ул җитди сүзне. Хафиз үзе башлады. Ул борынгычарак уйлый торган картларның ашына кара таракан булып төшкәнлеген үзе дә сизеп йөри иде. Булай тора эшләр әти дип башлады ул бер кичне, өйдә әтисе картның ялгыз үзен генә туры китереп. "Син үзең дә элекке солдат кеше, аңларга тиешсең. Шушы Русия мәмләкәтен саклап, ничә еллар тозлы диңгез сулары гизгән, берничә тапкыр ранный булган кешеләрнең, без солдат морякларның урыны хәзер ишек төбендә түгел, өйнең түрендә булырга тиеш. Безнең братва моны әле тиздән күрсәтәчәк." Әти белән сөйләшкәндә сүзнең митингта сөйләшкәнлеге кебегрәк килеп чыгуын һәм үзенең урынсызга кыза башлаганлыгын сизеп, Хафиз шундук әкренрәк җайга ятты. Сүзенә тизрәк йомгак ясарга ашыкты. "Тел белмәгән ул балалар белән әнигә җиңел түгеллеген мин сизеп йөрим. Сөйләшәсе кешеләр белән сөйләштем. Без Зәки солдат өенә күчмәкче булабыз. Зәки минем элекке дус иде. Нишләмәк кирәк? Башын шул без йөргән туфракка ук салган. Хатыны икенче ергә чыккан, өе буш, тәрәзәләре кадакланган. Ә безгә державный линкорның көлен күккә очырган диңгез бүреләренә тәрәзәгә кадакланган такталарны кайрып ату нипочем не стоит." Җитди башланып, ярым шаяргандай очланган шушы әңгәмә җитте. Ул турыда бүтән сүз кузгатып торуның кирәге булмады. Икенче көнне үк эшкә керештеләр. Эшкә керешү дигәне шул. Барып, Зәки солдатның сугыш алдыннан гына салдырылган өйнең тәрәзәләрендәге тактаны кубарып аттылар. Сәрби әби килеп өйне җиганда итте. Көннәр җылы, әлегә ягарга кирәк түгел. Ике малайын янына алып, түшәләп йокларга сәкесе бар. Башкасын күп уйлап тормады Хафиз. Әлеге теге картузлы ике малайын ике кулына җитәкләде дә, иңенә янә шул шомарып беткән солдат капчыгын җиңелчә генә элеп, күчте дә килде буш өйгә. Күчеп килде һәм кинәт аптырап калды. Карасана, түшәмнән үрмәләп, каядыр караңгырак почмак эзләп баручы озын бутлы кытсыз үрмә күчне телгә алмаганда, бөтенләй шар икән ләбасамында. Тавыш-тын юк, авыз эченнән мыгырданып йөрүче әни карчык юк,
аш пешереп торасы юк, су юк. Әгәр солдатның үзе белән йөрткән калай кружкасын исәпләмәгәндә, су эчәргә стакан мазар шулай ук юк. Борынны салындырмыйк, хлопцы. Тиздән безнең Севастопольдән үзебез төреп салган багажларыбыз килеп җитәргә тиеш дигән булды ул, бердән уеп, сүзсез сеңеп калган малайларына жан өрергә теләгәндәй. Ләкин ул багаж дигәнендә дә рәтле башлы нәрсә булмаганлыгын үзе белә. Балаларын юата барган саен бу тынчу бушлыкта үзе әкренләп була башлаган кебек иде. Шулай да озак дәвам итмәде бу ташландыклык хисе. Ничек кенә авыр булмасын, сугыш чорының җафасы югалтулары күңелләрне ничек кенә ташка әверелдермәсен. Шулай да әйләнә-тирәдә кешелекле кешеләр бетмәгән. Күңелләрдә мәрхәмәт хисе сүнмәгән иде. Иң элек күчеп килүчеләрнең кайнар эзләренә үк басып дигәндәй, әни кеше Сәрбия би килеп керде. Ул иң башына зур тиен күтәргән. Килеп җиткәнче тәмам алҗыган, ишектән керүгә көч хәл белән сәкегә җитеп, иңендәге йөген сәкегә әйләндереп төшерде һәм бераз сулыш алганчы ләм-мим сүз кушмыйча хайран калып утырды. Менә бусы салып ятарыгызга, диде ул төргәктән 3 мендәр, зур бер киез һәм бер юрган чыгарып. Атыбыз булса, барысын бергә төяп кенә китерер идең дә бит. Сүз ялганып китергә өлгермәде, ишектә шулай ук күтәренгән, шулай ук мышкылдаган Хәсәнша карт күренде. Анысы искерәк булса да бер самовар, бер кадәр чынаяк савыт һәм ни уйлаптыр бик зур буш кәрзин китергән иде. Эш кенә башладың мәллә, башыңа ат типкән карт дип шундук аны шелтәргә тотынды карчыгы. Нәрсәгә дияларга синең бу буш кәрзинең? Йөк итеп шуны күтәреп килмәсәң. Нәрсәгә дә ярый торган әйбер ул, тимә? Карт игътибарсыз гына җавап бирде һәм аннары Хафизга карап, ләкин аңарга әйтүдән дә бигрәк малайының малайларына ымлап өстәп куйды. Хәзергә әнә аларның вак-тияк әйберләрен шунда ташлый тор. Соңыннан Алла кушып, тирәнгәрәк тамыр җая башлагач, каз утырту өчен менә дигән уя. Тик шуннан соң гына бу юлы инде бик җитди рәвештә, хәтта карчыгының аңсызлыгы өчен ачуланганда итеп өстәп куйды. Әллә каз асрамаслар дисеңме син аларны? Артларында гына шундый күл була торып. Әле бүген кичке аша-учу якларын карыйсы бер вакытта, әллә кайчан булачак каз ыясы турында кайгыртып, буш кәрзин күтәреп килгән Хәсәнша картның сүзләре бер яктан азрак көлке тоелса да, чынлыкта Хафизга ошады. Йөрисен йөрде. Чынлап та оя кырып җибәрергә иде аның исәбе. Һәм Ташлыярга кайтып, булган яңалыклар белән танышуга ук, яшьлек хыялы Гыйльминисаның бүгенгесе көндә 3 кыз белән ирсез көн күреп азаплануын ишетеп, бөтенләй үк шулай булмагае дип уйларга базмаса да, күңеленең ишкерәге бер пычмагында, ай хайла, бу яртылаш ватылган 2 ояны бергә кушып, малайларны әниле, кызларны әтиле иткәндә бердә яман булмас иде дигән уй, кыяр кыймас кына булса да баш калкытып узган иде. Дөресен әйткәндә, туган нигезеннән алай ансат кына чыгып китүенең сәбәпләреннән берсе дә шул иде. Тынышка ирәнгән карт белән карчык әни култыгына бер юлы тагын 5, мыныкы 2, Гыйльминисаныкы 3 бәбкәне сыйдырып булмастыр бит. Буш кәрзиннән һәм киләчәктә булачак каз ыясыннан башланган сүз Хафизны бераз күтәренкерәк җайга салды. Синеке дә дөреслеккә әти, диде ярым шаярту белән. Каз үрчетмичә торып булмас, дарым что ли, ничә ел буе сугышып йөрдек. Но бит әле ни, менә бүгенге кич турында уйлыйсы бар. Кунак булып килгәнсез парлап, яңа нигезне котлап, әйберләрне алып килгәнсез, нәрсә дә булса кыландырырга иде бит дигәнем. Шуны гына көтеп торган кебек, кунак өстенә кунак ишекне зур ачып, күрше Сафа килеп керде. Ул камзул чабу астына яшеребрәк нәрсәдер тоткан, уң кулы терсәк тиңентен киселгән. Яше ягыннан Хафиздан кайтышрак булса да, сугыш машинасы аның да бер кулын алып калырга өлгергән иде инде. Ничек күрешергә белмичә бер мәл аптырабрак торганнан соң, әлеге киселгән кулының калтышкасы белән Хафизның җилкәсенә бер шапылдатып алып, сөйләнергә тотынды. Кайтканга күпме вакыт бер күреп гөрләшеп утырган да юк. Өйгә чакырып булмый, чебен дә балачага баскан өйне. Менә былай күршегә үк килгәч, тукта мин әйтәм. Ул уңайсызланып кына Хәсәнша картка карап алды.
Син ничек, Хәсән шабзый, ясту намазына барырга ашыкмый торгансыңдыр иш? Карт бу сүзләрдәге кыек атып туры тидерергә тырышуны дөрес аңлады. Ясту намазы белән татулыгы бик булмаса да, Сафаның камзул чабуы астына яшерелгән кунак кызының иркенгәрәк чыгарга теләвен ул бик чамалы иде. Живанкасы чап игә, бер кат кирәген савыт-саба чынаяк шәшкә дигәндәй, аннан килеп бер бөтен икмәк белән бер савыт туз кыстырга онытма, дип солдатларча команда бирде карт. Һәм карчыгыннан элегрәк үзе ишеккә атлады. Ипи тызны беренче булып кертергә иде ишектән. Без шул каткан агач, мажик. Ләкин Сәрби әби аш яулыкка төрелгән икенче төенчеген һәм ипи тыз күтәреп килеп җиткәнче, мондагылар елтырашып өлгергәннәр. Сафа тиз генә чыгып, берничә пар чынаяк һәм каба торырга дип бер тәлинкә ишәк бөккәне, ә малайларга бер бүрек пешкән күкәй алып киреп өлгергән иде. Безнең монда татар җирендә тавыклар буяулы күкәй салмыйлар, шабаш дигән булып, бар күк русчасы белән иң элек малайларны сыйларга тотынды ул. No күкәй есть күкәй, мин салган нәрсә түгел. Утырыгыз, ашагыз, без сезнең табынга кысылмыйбыз, сез безнекенә. И конец шуның белән. Бусагадан беренче булып ипи тыз кирмәсә дә, күрше-тирә авыл халкы әнисез калган ике малай белән кайтып, ялгыз өйгә килеп урнашкан Хафизны ташламады. Мендәр өстенә мендәр килә торгач, бер вакыт сәке пишмагындагы мендәр өеме түшәмгә җитә язды. Малайлар баш асларына гына түгел, асларына да мамык мендәр салып ята башладылар. Күрше кызлары суын кертә, икенчеләре кирип, Хафиз үзе өйдә юкта, идәнен сәкесен юып чыгара. Бу мәшәкатьнең ике якка да файдасы тия. Шул йомышны йомышлаган арада күрше кызлары кызыксынып, Толя белән Мишадан берәр генә сүз булса да русча отып калырга маташсалар, бәйрәм ашы кара каршы дигәндәй, үз нәүбәтләрендә Толя белән Миша да ул ярык авызлы кызлардан татар сүзләрен тартып алырдай булып сорашалар. Аңлаганын аңлап, аңламаганын кул ишарәләре белән ничектә сөйләшеп китәргә тырышалар иде. Хафиз үзе кайтып бераз канат кавырыйны җайга кую белән һәр төрле җәмәгать эшләрендә, солдатлар комитеты оештыру, җирне яңадан өләшү, ирләре фронтта үлеп калган солдат семьяларына ярдәм оештыру эшләре белән мәшгуль булганлыктан, күп вакыт өйдә малайлар үзләре генә кала. Алар инде өй эшләренә дә өйрәнеп киләләр. Сәкесен Миша сыюса, идәнен олырак абый буларак Толя юа. Бүтән эшләрендә шулай үзара бүлешеп, тату гына башкарып чыгалар иде. Шулай да бер ияләшеп киткәч, аларга малайлары да, кызлары да гел кергәли йөри. Кай көннәрдә өй гамын балаларча бөтенләй онытып, малайлар белән кыялы яр күленә балыкка да киткәлиләр иде. Ә бит анда бу ялгыз нигезгә күчеп килгән ул беренче кичне дигәнем. Әлеге Сафа күршенең камзул чабуы астына качып яткан уялчан кунак кызы дөньяга чыккач, аларның телләре, күңелләре шишелепме, Хафиз кайткач дигән хәбәрне ишетү белән, Сафа хатынын җылата-җылата мәрәк дусты өчен үзе самогон кудырган. Һәм бу үзе кудырганның күздән яшь китерердәй зәһәрен, яшелле зәңгәрлесен менә 5 көн буена саклап торган булган икән. Димәк, телләргә шишелерлек сәбәп булган монда. Әле алар икәү генә булсалар, ихтимал үзләре дә кәкрәйеп төшкән булырлар иде. Башлаган сүзләре һәм гамәлләре кызып барганда гына, ут күргәч кирдем дигән булып, алар янына өченче бер фронтовик. Ниндидер бер эш майтаруы аркасында күкрәгенә Георгий тәресе эләктергән һәм туган җиренә 10 көнгә побывкага җибәрелгән яшь солдат Хабирда килеп керде. Солдаттан жәлләми, шуннан алар калган байлыкны эшкә бүлә башладылар. Үзеннән үзе аңлашыла, алданрак авыз чылата башлаганнары кыза төшкән иде. Шундук яшь солдатны үртәргә тотындылар. Син, Хабир, брат, еракка үрләрсең, парень, бу килештән. Бару белән күкрәгеңә бу тавык тәпиен эләктергәч, тора-бара алар синнән генерал ук ясап куймагайлары дип, әллә мактап, әллә көлеп, әлеге теге киселгән кулының калтышкасы белән яшь солдатның җилкәсенә сугып куйды Сафа. Анысы шулайын шулай да, Хафиз әйтергәме юкмы дигәндәй сузып торды. Ләкин күзләренә бәреп чыккан зәһәрле ычкыннары авылда хакын хаклап торырлык дәрәҗәдә түгел иде. Аңарча бит хлопцы я Хабирның үзенең башын ышып төшүе бар. Я царь Николашканың башын үзеп куймагайлары.
Дөнья бит ул шалдый гыбәе әйтмешли күләсә. Әйдә, политикага тыгылмыйча гына утырыйк әле. Эш авылдаш, эш верноподданный бергә туры килгәнбез икән, әллә яшьлеге аркасында, әллә яңарак кына тагылган тавык тәпие тәэсиреннән ут күреп кергән Хабирның ничектер бик аяк каласы килә иде. Ләкин кызу канлы Сафа йомырканың тавыкны иретүе белән килешергә теләмәде. Мин верноподданный түгел, бу тамамыйны үзең белән дип, тавышын нык кына күтәреп, исән колы белән өстәлгә китереп сукты. Ярыйла сиңа, шибендә тешләмәгән көйгә награда шәпәгәннәр. Минем менә бу кулым кайда? Әнә Хафиз белә, 2 потлы гырны ихтә димичә 10 мәртәбә һавага чөя торган идем мин бу кул белән. Нык кына шымырдаган кунаклар кайсы-кайсына һәм нәрсә өчен рәхмәт әйтергә тиешлекне белмичә, рәхмәтен дә, гүр такталарын да бергә кушып, ишек капка тирәләрендә бераз буталышканнан соң, шулай да таралыштылар. Хафиз ялгыз калды. Ишек бусагасында бер ялгызы тәмәке тартып утырды. Уйланды. Малайларын искә төшереп, өйгә кермәкче булды. Кермәде. Тагын берәүк шулай эленке салынкы уйлана торгач, җил капканы шыгырдатмыйча гына ачып, урамга чыгып китте. Һәм аны-моны уйлап тормыйча, ишемлеккә якын да килмәгән ап-аяк кеше кебек, тип-тигез атлап, беләсезме, кая таба китте. Тегермән очына, Гыйльминиса тора торган якка китте. Әлбәттә, нинди дә булса дуамал ният белән түгел. Кайтканнан бирле, урман ягыннан кайтышлый бергә юллары туры килгәннән бирле, Хафизның аны рәтләп күргәне дә юк. Нинди дуамаллык турында уйларга мөмкин. Шуның өстенә, Гыйльминисаның үзен сүз тидермәслек итеп тота белүе, кайын сеңлесен булганы белән зурлап затуы, балаларын эшкә өйрәтеп, кеше арасында ким-хур итмичә үстерүе турында колагына мактаулы хәбәрләрдә кергәли башлаган иде. Мөмкинме? Шундый кеше турында ни дә булса хәтта күңелгә китерергә. Шулай да ни белән аңлатмак кирәк, Хафиз шул очка таба китте. Гыйльминисаның өе читтә, кеше кара күзенә чалынасы түгел, һич югы аның шул очка барасы. Гыйльминиса яшәгән өйгә бер ялгызы, бер ни дә уйламыйча, бер кешегә дә күренмичә, озаклап бер карап торасы килә иде. Төннең бер вакытында йокы аралаш сискәнеп киткәндәй булды Гыйльминиса. Кайдандыр ялгыз бер адәм озын һәм моңлы көйгә урам тутырып җырлап килеп чыкты да, моның өе тирәсенә җитәрәк, тукталып булса кирәк, сүзләрен аерым-ачык ишеттерергә тырышкандай озак кына сузып торды. Талдин талга конып сайрый микән, таң алдыннан сарыла сандугач. Сандугачлар тавышы моңлы икән, сөйгәнеңне üzülеп сагынгач. Сискәнеп китте Гыйльминиса. Һәм кинәт куркынгандай булды. Таныды ул тавышны. Бу аның тавышы. Хафиз җырладымы моны? Нишләп? Нигә булай соң? Кемгә дип җырлады ул моны? Менә син, карт тиле. Фатих Хөсни, Гыйльминиса. 10-нчы бүлек. Авылга кайтышлый урман юлында беренче кабат очрашканнан бирле, Гыйльминисаның Хафиз белән урамнан үтешли яки кеше арасында туры китереп баш кагып исәнләшүләрен искә алмаганда, рәтләп очрашканы юк иде. Элекке хәлләрне истә тотучылар да бардыр дип уйлый. Үзенең дә биргән сүзендә тормыйча, ашыгып барыйга кияүгә чыгуыннан да уңайсызлана иде. Ничек кенә булмасын, Хафиз күзенә чалынудан мөмкин чаклы качыбрак йөри иде ул. Әмма бу курку, бу уңайсызлану үзе уганың инде элекке тынычлыгын югалтканлыгы турында сөйли иде. Теге төнне очраклы рәвештә йокы аралаш колагына кереп калган җыр да килеп кушылгач, аның тәшвишләнүе вакыт-вакыт нык кына сиздерә башлады. Шул ук вакытта булмаганны, ышамаганны, күңелгә нәрсә килмәс ул дип, үзен тынычландырырга да тырыша иде. Шулай да Хафизның күпме еллардан соң яңадан авылга кайтып төшүе
Гыйльменисаның тышкы тормышында, үзен тотышында, киемендә, салымында бер нинди дә үзгәреш китереп чыгармады. Хәер, көне-төне кеше эшендә чабып, моңарга аның вакыты да юк иде. Әмма бер көнне туры килде. Юк, качып калу мөмкин булмады бу туры килүдә. Гыйльмениса авылдан шактый ерак Зирекле елгасы буеннан ялгыз яшәүче Хәерниса карчыкның җитенен җәеп кайтып килә иде. Көзге көн берничә тапкыр үзек-төтек яңгыр да явып киткәнлектән өсте башы юешләнгән, пычрак җитен учмаларыннан биткә кулга йыккан. Киршән иннекне искә алмаганда, аны нинди дә булса үтә мөһим. Көзге көн берничә тапкыр үзек-төтек яңгыр да явып киткәнлектән өсте башы юешләнгән, пычрак җитен учмаларыннан биткә кулга йыккан киршән иннекне искә алмаганда, аны нинди дә булса үтә мөһим бер очрашуга әзерләнгән кеше дип күз алдына китерерлек түгел иде. Җитмәсә тагын аягында чабатасы да тишелеп, арттан канат ярып кайта иде. Менә шунда, нәкъ шушы кыяфәтендә чакта, аны арттан атлы бер юлчы куып җитте. «Әйдә, утыр, авылдаш», диде атлы юлчы, Гыйльмениса турына килеп җитүгә атын туктатып. Күтәрелеп тә карамастан, тавышыннан ук танып алды Гыйльмениса. Бу Хафиз иде. Кайдан бу? Үзенең аты юк ишаның дигән уй үтте Гыйльменисаның башыннан. Аның Хафизны үзеннән бик алай өстен кеше итеп таныйсы килми. Хәтта вакыт-вакыт аның Хафизны бөтенләй дә таныйсы килми. Кайтты да, йөри әллә кем булган булып, комитетлар оештырып, дөньяны кырмакчы үзенчә. Шулай дип тә уйлаштыргалы иде ул кайчагында. Инде менә тәмам карага катып, шыланып, җәяүләп кайтып килгәндә, тегенең атта куып җитеп утырырга тәкъдим итүе Гыйльменисаның горурлыгына ук тиде. Күп калмады, булай да кайтып җитәрмен, диде ул утырырга бик ашыкмыйча. Шулай да йөзеннән кара тапларны басып, алсу кызыллык йөгереп узмыйча кала алмады. «Утыр, минем дә үз атым түгел. Кеше атына миңа кемне утырып кайтсам да барыбер». Сизелеп тора, Хафиз яланда Гыйльмениса белән икәүдән-икәү генә очрашуга бик тә шат. Бу аның тавышына ук чыккан иде. Ул атын һаман кузгатмыйча, Гыйльменисаның утырганын байтак кына көтеп торды. Гыйльмениса да, гәрчә тыштан туңган җибенгән кебек күренсә дә, ихластан әйткәнне аңламаслык дәрәҗәгә үк килеп җитмәгән иде. Кинәт йомшарып, җылынып калгандай булды. Шулай да арбага менеп утырырга ашыкмады. «Юк инде, Хафиз абый, рәхмәт», диде ул, кинәт яктырынып, алсуланып, каушап. «Кеше күрсә, әллә ни уйлый башлар. Кайткан кайтым инде». Ул туктап торган арбалы атны урап, җәяүләп узып китте. Дөресен әйткәндә, аңарга булай да бик рәхәт иде бу минутларда. Аяклары үзләреннән-үзләре атларга торалар иде. Ләкин Хафиз атларга ирек бирмәде. Ул шундук атны атлата төшеп, Гыйльменисаның алдына килеп чыкты һәм дилбегәне арба карамасына урап куеп, үзе җиргә сикереп төште, арткарак калып, Гыйльмениса белән рәттән арба артыннан җәяүләп бара башлады. Сүз югыннан сүз булсын дигәндәй, үзенең ниндидер бер юк эш белән йөрүче кешене озата барганлыгын әйтте. Ләкин кайдан килгән кеше һәм нинди эш белән йөрүче кеше икәнлеген әйтеп үк бетермәде. Ничектер серле кешечәрәк тота иде ул үзен бу минутларда. Шуны бераз йомшарту өчен булса кирәк, ярты гомер читтә йөреп узды. Үзең беләсең, Гыйльмениса, дип яңадан сүз башлады. Әйтеп бетермәгән сүзләре өчен Гыйльменисадан гафу үтенгән сыман. Фронтовик кешенең нинди генә дуслары булмас. Лазареттан гына чыккан килеш җәяүләп авылына кайтып бара. Авылы моннан 22 чакрым. Жизнидән атын теләнеп шул юлаучы солдатны озатып кайтып килешем. Аннары әңгәмәгә җиңеллек, уен көлке төсеп йөрергә теләгәндәй өстәп куйды. Булай арба артыннан җәяүләп бару лутчы кызык икән. Курыкма, тартырга җиңелрәк калган өчен күңеленнән генә атта рәхмәт әйтә торгандыр әле. Аның да күңеле була микән ни, белмидерим, дип сүзне уенга борды Гыйльмениса да. Хафизның ихлас күңеллеге нәкъ шул Гыйльмениса өчен арбадан төшеп, тигезле-тигезсез юлдан бергәләп җәяүләп барырга риза булуы, шуның өстенә уен көлке сүзләр дә кыстыргалап җибәрүе
никадәр генә кирпедәй инәләрен калкытып күренергә тырышмасын, Гыйльмиссаны да әкренләп эретә йомшарта бара иде. Аннан соң алар бик үк тирәнгә кермичә генә авыл хәлләрен сөйләшкәләп бардылар, балаларына күчтеләр. Хафиз үзенең картузлы малайларының әкренләп авылга, малайларга ияләшә башлавы белән мактанып алды. Әллә чынлап, әллә шаяртып, хәзер менә артык расход чыгарга торганлыгын. Әле кайтканда гына алган яңа картузлы була торып, малайларының башка малайлардан күреп, түбәтәй сорап йөдәтүләрен сөйләп, Гыйльмиссаның авыз чите белән генә көлемсерергә дә мәҗбүр итте. Минекеләр юкны барны сорап йөдәтмиләр алайса. Әтиләре бары мәрхүм кебек. Булганына канәгатьләр, дип сүзне тизрәк түгәрәкләп куярга ашыкты Гыйльмисса. Балалары белән мактанасы килүдән түгел. Бу очракта барыын сагынып искә төшерүдән дә түгел. Булган да инде узган, искә төшерүдән кемгә файда? Авылга якынлашып килгәнлектән, сүзне тизрәк очлыйсы килүдән һәм аннан да бигрәк Хафизның сүзне әллә кая икенче якка борырга маташуыннан курыкты ул. Шулай да авылга кайтып җиткәнче бик әһәмиятле һәм әле берсе дә кагылмаган бер сүз калган булган икән. Ир һәм элекке моряк кеше Хафиз бу яктан тәвәккәлрәк булып чыкты. Синекеләр нәрсә? Синекеләр зурлар инде, дип Гыйльмиссаның кызларыннан тотынды ул, сүзне бик еракка җибәрмичә. Шул ук вакытта дуамаллык күрсәтүдән дә шикләнә иде, ләкин үзе дә сизмәстән бер дуамаллык ышкындырмыйча кала алмады. Әйт әле, Гыйльмисса, монда без икәүдән икәү генә, токы яшермичә әйт. Яратып чыктыңмы син барыйны? Яратып чыктым, дип бер юлы өзеп салды Гыйльмисса. Ике төрле уйларга урын калдырмады. Ләкин Хафиз ике уйламыйча булдыра алмады. Хафизга ике уйламыйча мөмкин түгел, чөнки ул беренчедән узган эш турында сораша. Ләкин хәзергә нәкъ менә шушы минут белән яши. Ул Гыйльмиссаны өсте башы чыланган, чабатасы тишелә башлаган, инде яхшы ук төс салган, ләкин үзәкне өзеп карый торган моңсу кара күзләре, тыйнаклыгы, аз сүзлеге сакланып калган шушы Гыйльмиссаны әле хәзердә тартып алып күкрәгенә кысырдай булып ярата. Икенчедән, Гыйльмиссаның нинди сәбәпләр нәтиҗәсендә барыйга барып егылуы турында ул инде авыл кешеләреннән күп мәртәбәләр ишеткән иде. Яратып чыктым, дип тавышын күтәргәннән күтәрә төшеп, рәттән ике мәртәбә кабатлап куйды Гыйльмисса. Аның күзләре яшь белән тулган. Ул аны түкмичә көчкә генә тыеп бара иде. Шул ук вакытта аның Хафизга әйтәсе сүзләре дә бетмәгән иде. Ниһаять, менә әйтелде ул сүзләр. Син икенче кабат минем барыйма тел тидерәсе булма, Хафиз. Гөнаһсыннан курык. Һәм ул ярганак буенча урманнан үлән, утын, җиләк ташучы җәяүлеләр салган тар сукмакка борылып, хәтта рәтләп исәнләшеп тә тормастан, тиз атлап, ашыгып кире якка китеп барды. Чынлап та кире якка китү булды шул бу. Яман ният белән кузгатмады шикелле иш Хафиз ул сүзне. Гыйльмиссаның элекке ире барый турында да бераз дуамалрак чыкса да, яман ният белән әйтмәде кебек. Тавышыннан, балалар турында кызыксынып сораштыруларыннан, атыннан төшеп, Гыйльмисса белән рәттән җәяүләп баруларыннан ук, һәм моңарчыга кадәргесе дә очраган саен җылы көлемсерәп, түбәнчелек белән исәнләшеп йөрүләреннән ук сизә һәм тоя килә иде Гыйльмисса. Нәрсәдер Гыйльмиссага әйтәсе сүзләре бар кебек Хафизның. Бик мөһим сүзләре булырга тиештер кебек тоя иде ул. Кемгә ничектер, Гыйльмисса һәр хәлдә шулайрак чамалы иде. Юлда да шул турыда уйлап кайтты ул. Кайткач та уйлап йөрде, кызлары кайсы кайда эштә иде. Өйнең ялгыз булуы аның бу аяныч, катыш, өметле уйлануларын тагы да көчәйтеп җибәрде. Соң нәрсә булган? Әйтәсе сүзен әйтәсе иде кеше. Сүздән соң, яисә бер арбага утырып кайтудан соң нәрсә була? Сөйләгән кеше сөйли бирсен, авызына теле сыймаганы, менә хәзер син аны үпкәләттең инде. Үпкәләткәнсеңдер инде. Кич белән Факихәсе эштән кайткан вакытта Гыйльмисса казан астына яккан, ашын салган хәлдә караңгырак бер пичмакка мендәргә йөзтүбән капланып ятып тора иде. Башым авыртып тора никтер. Җил кактымы дип әйтим, дигән булды ул кызына анымыны сиздермәскә тырышып. Хәер, Факихәсе аның үзе кебек үк. Күп төпшенүчән түгел, артык тирәнгә китмәде.
Аш булганча мин чишмәгә суга барып кайтыйм әле, дип, чиләк көянтәсен алып шундук чыгып китте. Бираздан анысы алып кайтты икенче бер аптыраткыч хәбәр. Иратта бала-чага суга барып йөрү кыендыр дип, Хафиз абыйга бер көянтә чишмә суы керткән идем, дип сөйләп китте кызы, үзенә күрә бер яңалык ачкан кебек итеп. Кисмәкләре чишмә суы белән тулы, идән сәкеләр юылган, өйләре җыештырылды, шул ике малае өйдәге бөтен эшне эшләп тора икән. Күреп исем китте, минем белән татарча сөйләшеп маташалар. Гыйльминисаның үзенең факиһә әйтүенә караганда бигрәк тә бүтән нәрсәгә исе китте. Хафиз шулай да кисмәкләре тулы булса да, Гыйльминиса кызы керткән суны алып калган, урын тапкан. Әле чын булса, былай дип тә әйткән кызга: Гыйльминиса кызы керткән су особый тәмле булыр инде ул. Без аны чәйгә генә тотарбыз дигән. Барыбер, Хафиз, үз кызларымны үз кулым белән урнаштырып бетермичә торып, берни дә чыкмаячак. Уйлама юкны, чыкмаячак дип күңеленнән үзенә үзе сүз биреп куйды Гыйльминиса. Фатих Хөсни, Гыйльминиса. Хафиз кайтканнан соң, Гыйльминиса тышкы яктан кеше күзенә ташланырлык үзгәреш күрсәтмәсә дә, һәм моңарга аның вакыты булмаса да, шулай да авылда, нәкъ аның кебек, мәшәкать чигеп ятим балалар үстереп азапланучы икенче бер тол кешенең барлыгын белеп тору, аңарга ничектер эчке тынычлык биргән кебек иде. Юк, мин генә түгел мондый китек язмышка дучар булган кеше. Теге юлда туры китереп, арба артыннан бергәләп җәяүләп кайткан чагында Хафизның барыйны искә төшереп, яратып чыктыңмы син барыйга дип кабыргасы белән сорау куйган өчен Гыйльминиса күңеленнән аңарга бераз рәнҗеп йөрсә дә, өйдә ялгыз кына калган тын сәгатьләрдә уйлана торгач, моның да үзенә күрә аңлатмасын тапты. Кем белә, бәлки Хафиз Гыйльминисаның үз авызыннан ишетәсе килгәндер. Кешедән ишетү бер нәрсә, кызыксынган кешенең үз авызыннан ишетү икенче. Демәк, Хафиз әле Гыйльминиса белән кызыксынудан туктамаган дигән сүз. Алайса үз авызым белән әйтеп бирим ди ул, ялгызлыкта Хафизга җавап кайтарган кебек, күңеленнән үзе белән үзе сөйләшеп. Ничек чыкканымны уйлап торырга вакыт калдырмады шул безнең бай әтиебез. Тик шуны гына беләм, барый мине ярата иде, үләрдәй булып ярата иде. Чыккач, бергә тора башлагач, кинәт үзем дә сизмәстән мин дә аны ярата башладым. Яраттыра торган яклары ачыла барды мәрхүмкәемнең. Вакыты белән күңеленнән шулай әрепләшсә дә, шулай да авылда Хафиз барлыгын белеп яшәү аңарга тел белән әйтеп булмый торган ниндидер тынычлык биргәндә иде. Шулай да Хафизның гел күзгә башка чалынып йөрүен дә аңлый. Аңларга тырыша иде. Әнә бит, нинди генә сүзләр йөрми дөньяда. Җыен солдатлар кайтканнары да, тегендә калганнары да үзара сүз беркетеп, шунда ук кала кешеләрен, төрле һөнәрдәге мастеровойларны, завод эшчеләрен дә кушып, теге ни атлысың әле, стужин дигәннәрен дә үз артларыннан ияртеп, патшага каршы чыгарга, сугышны туктатырга йөриләр ди түгелме соң? Теге көнне җизнәсеннән ат алып, белмәгән, күрмәгән аксак солдатны 22 чакрымга озатып йөрүе дә тикмәгә генә булмагандыр әле. Булай уйлау бер үк вакытта Хафизны Гыйльминиса каршында үстерә, ничектер үрелеп бу җитмәслек серле бер кешегә әверелдерә. Икенче яктан, күңеленнән аның белән мавыгуын, яшертен мавыгуын ныграк сизгән саен иштән яшәрә, чәчәк ата бара кебек иде. Шулай да Гыйльминиса Хафиз турында үрелеп бу җитмәслек серле кешегә әйләнә бара дип уйлап йөрсә дә, көннәрдән бер көнне Хафиз вакыт тапты. Серле дигән кешебез күңелендәгесен ап-ачык итеп әйтте дә салды. Карале, Гыйльминиса диде ул, тегенең кызлары эштә чак бер мәлне тур китереп. Бер киңәш белән килдем сиңа. Булай ялгыз яшәү, ишул ялгыз баштан үзең ир заты була торып, балалар үстерү миңа да ансат түгел. Сиңа да бик үк бәйрәм түгелдер. Әгәренки әйтик, без менә булай итсәк,
Ике ұяны бірге қушып, сен шул ұяның әнисе, мен шул ұяның әтисе болсам. Ұнытмаған болсаң, біз бит қайшандыр бір-бірімізне көз қарашыннан ук аңлыйдыр идек. Һәм ул ничектер моңаеп, ярдәмгә мохтаҗ кешесеман тилмереп, шул ук вакытта Гыйльминиса нәрсә әйтсә, шуңа күнәчәген алдан ук сиздерергә тырышкандай томырылып карап торды. Гыйльминиса хатын-кыз сизгерлеге белән шундук сизеп алды. Яшь чагында берсе кыз, берсе егет чакларында да вакыт-вакыт шулай үзәкне үзә торган итеп томырылып карый торгалы иде ул Хафиз. Онытырга мөмкинме соң андый карашны? Минекеләр зур инде, бер уяга гына сыйдырып булмас аларны, дип әллә чынлап, әллә шаяртып җавап кайтарды Гыйльминиса. Һәм үз чиратында бусы шулай ук тегенең күзләренә карап уйланып калды. Шундый җитди, шундый хәл иткеч бер минут килеп тудды ки, моннан инде сүзсезлек белән дә, уйнап шаярып кына әйткән сүзләр белән дә котылу мөмкин түгел иде. Шуны бөтен җитдилеге белән тоеп, күңеленнән Хафизны кабул итәргә бик ашкынган хәлдә дә үзен тыеп, гаять җитди кыяфәттә аннары өстәде. Юк инде Хафиз, ашыкмыйк без бу эшкә. Мин үз кышларымны үзем үстереп, үз кулым белән иярләренә тапшырганчы, ул турыда уйламаска булдым. Мәрхүм әтиләре алдында сүз бирдем. Үзең күреп торасыңдыр. Минекеләрнең канат каурыйлары инде өсләрендә, ышып китәргә күп калмаган. Чынлап та бик җитди сөйләшү булып чыкты бу. Моннан соң кабат ул темага сүз яңартып тору Хафизның үзен дә вакландырыр. Гыйльминисаның чынлап әйткән сүзен санга сукмау булыр иде. Бигрәк тә тагын шунысы, дөньяда моннан башка да эшләр кузгалып китте. Авыл халкының теленә кереп, ышчы шашагы Гыйльминисага да килеп җиткән әлеге хәбәрләр дөрес булып чыкты. Авылга бер артлы яңа хәбәрләр кайта торды. Патшаны төшерү белән халык шундук сугышның бетүен, солдатларның шау-гөр килеп кайтып җитүен көткән иде, анысы булмады. Тагын әллә нинди сүзләр китте. Тагын булгана башладылар. Тагын комитет артыннан комитет оештырырга тотындылар. Бу комитет дигәннәре берсе икенчесенә ошамаган, берсе сөйләгәнне икенчесе юкка чыгара тора иде. Бу ыгы-зыгылы айларда Хафиз атналар буена өендә күренмәс булды. Кайда монда үз уяң турында уйларга? Халык үзе оясы тузгылган шөпшәләр кебек тузгып һәм кемне чагарга белмичә тузгып ята. Гыйльминисаның үз мәшәкатьләре дә җитәрлек. Ул күпкә тыгылмый, шулай да теге көнгә җитди сөйләшүдә кузгатылган оя кыру мәсьәләсен онытып та бетерә алмый. Хафиз үзе өйдә юкта, кеше кара күзенә бик чалынмыйча гына барып, аның малайларына күз колак сала. Ямасын ямап, юасын юып, тегеләрнең яртылаш русча әйткән сүзләрен аңласа-аңламаса бик аңлаганда итеп, аларга үз телендә яхшылап, аңлый торган итеп киңәшләр биреп киткәли иде. Аннары озак та үтмәде, аның икенче көткәне, барые исән чакта барые белән бергәләп көткәне, барый үлеп, 5 хатын-кыз бер имана җирсез утырып калгач, күңеленнән ул вакыттагы законны каһәрли көткәне шаулап килеп җитте. Тирә-юньдәге алпавытларны кайсын кая ылактырып бетергәч, аларның җирләрен дә кертеп, имана җан башыннан өләшенде. Гыйльминиса дәррәү 4 җанга 4 имана җирле булды. Ирләр арасында кысылып йөрүдән һич тайшанмыйча, басудан басуга үз өлешенә тигән җирләренә туктап, үз адымнары белән үлчәп, үз тамгасын салып чыкты Гыйльминиса. Бер юлы шул хәтле җирнең хуҗасы булу әлбәттә бик шатлыклы иде, ләкин бу шатлык үзе белән үк борчуын да алып килде. Бу хәтле җирне ничек, нәрсә белән игәргә? Нәфес бар, кеше рәтенә керергә дәрт тә бик бар, ә менә ат юк. Ул 4 имана җирне тырнак белән сөреп булмас ишаны. Хафизның кирәклеге башны бергәләп мендәргә кую өчен генә түгел. Дөресен генә әйткәндә, анысы да бик тансыклаган иде инде Гыйльминиса бичара. Хафизның кирәклеге тормыш кору турында бергәләп кайгырту өчен дә икән. Икәү бергә булсалар, бу хәтле кыйналмас иде Гыйльминиса. Әле ярый революциядан соңгы беренче язны Хафизны бик көтеп тә, анысы совет эшләре белән көн-төн чапканда,
Әллә картая акылга утыра башлаудан, әллә революциядан куркып, бер көнне Гыйльменисаның җил капкасын каерып ачып, һич көтмәгәндә аның онытылган атасы Әл-Мөхәммәд карт килеп керде. Ишеттем, өлешеңә тигән җиреңне ничек чәйнәп йотарга белмичә, авыл буенда елап йөрисең икән, кызый, дип башлады ул сүзне. Юк, әлегә ул үзен һавалы тотуын ташламаган иде әле. Син ярлы тәкәббер булып әтиеңә буй бирмичә йөрсәң йөрерсең, атай картның синең турында уйлаудан туктаганы юк. Җирләреңне бер көнне Мөхәррәмгә күрсәтеп чыгарсың. Ике атка бер ни дә түгел. Үзебезнекеләргә тукталганда, шунда бер рәттән синекеләрендә сукалар, тырмалар. Шәшәр ырлыгың юк икән, анысын да рәтләрбез. Соннан күз күрер. Уртагына дип сөйләшербезме? Сипкән орлыкны орлыклата түләрсеңме? Үз кешеләр шәт талашмабыз. Былай да аптырабрак калган Гыйльмениса бу тәкъдимдә бернинди дә мәкерле ният күрмичә шатланып риза булды. Баштан бу кайгыда очты, дип яңадан дәртләнеп, Хафизның адашып булса да, яңадан бер аның бусагасын атлап килеп керүен көтеп йөргәндә, килә бит бер килә башласа. Бу очракта бәлки китә башласа дип әйтү дөресрәк тә булыр кебек. Бер көнне әнисе белән өйдә икәүдән икәү генә калганда, Гыйльменисаның улы кызы Факиһә тора торгач кызык кына итеп сүз башлады. Бәлки яз да тәэсир иткәндер, бәлки дөньялар алышынып халыкның дәрте күтәрелеп торганы күрептер, бәлки тагы да яшеренрәге соңгы вакытларда бигрәк тә Хафиз кайтканнан бирле әнисенең күңеле купшыганны сизенептер. Факиһә бер үк вакытта уйчан да, алгысыган да иде бу минутта. Хат танырлык кына булса да, ука дип кечкенәдән теңкәмә тиюче кеше ул кем? Син идеңме, әни? Я, мин булдым ди. Шуннан нәрсә килеп чыга дип бераз аптырабрак, шак кына сагая да төшеп, сорауга каршы сорау белән җавап кайтарды әнисе. Һәм аның бу соравы кызы өчен бик җайлы туры килде. Менә аннан нәрсә килеп чыга, әни, дип шаярта көлә әнисен үртәгәндәй, әмма үзе бик җитди калган хәлдә пөхтә тирелгән бер төргәк хатлар китереп тоттырды кыз. Хат танырлык булып кына калмады безнең эшләр. Хатны мин аңарга үзем дә яздым. Ашулансаң ашулан, кыйнасаң кыйна, синнән яшерен серем юк. Менә булар минем түбән авыл мөгаллиме Шәүкәт абыйдан алган хатларым. Без аның белән бер-беребезне яратышабыз. Ул бик әйбәт кеше, әни. Каршы килмә, мин аңарга кияүгә чыгарга булдым. Каршы килеп нишләтә алсын? Аннары тагы Гыйльмениса аңгыра түгел, кызының характерын белә. Әнисенең тәвәккәллеге кызында да бар. Җитмәсә тагын мөгаллим абыйсыннан да булгач, сүз әйтерең бармы мөгаллим кешегә? Карәле адәм көлкесен. Авызыннан сүзен тартып алыр хәл юк иде башка вакытта. Түбән авылга бер утырмага барган иде, шунда таныштылар микәнни? Чыры шундый. Ут уйнап торган чыр иде. Түбән авыл мөгаллиме Факиһәне хатын итеп кенә калдырмады. Кыска сроклы курслар аркылы үткәреп, аннары һичбер сроксыз үзе белгәнне кәләше белән уртаклаша, аны әкренләп китапка, газета-журналга ияләштерде. Әйләнеп карарга да өлгермәде Гыйльменисаң, аның кияве белән кызы икесе тиң укытучылар иде инде. Жалунисен алалар, ягарга мәктәп белән бер рәттән утыны керосины килеп тора, аз булса да паяугы чыга. Әни кешене канатландырганы бигрәк тә шул булды. Канат чыкты бит кызга, очты бит берсе. Үзе генә очуы җитмәгән, инде әнә икенчеләргә, балаларга канат куя. Дөнья һәм кыз бирү мәшәкате белән монда шулай мәш килеп йөргәндә, ул арада калада, чыбык эшләрендә асраулыкта яши торган икенчесе, уртанчысы. Әлеге теге кеше-кешедән киенергә, купшыланырга ярата торганы. Әле теге чакларда ук хат яздырган өчен әнисенә китергән күкәйләрне тиз генә үзенә эләктереп, соңыннан 40 тартмачыдан мәрҗән алып, апасыннан элек муенына мәрҗән, колагына алка тага башлаган Фасиләсе, калада купкан ыгызыгыдан үзенчә файдаланып, бер приказчикның башын күзен әйләндереп өлгергән. Рөхсәт тә сорап тормаган анысы.
приказчик белән ирле хатынлы булып ук тора башлаган. Ул арада анысының приказчигын сүзгә язуга оста булуын, сәүдә эшен белүен искә алып, шул сату алу эше ягыннан ук комиссар итеп тә куйганнар. Тик шуннан соң гына Фасиләсе хат язып, эшнең ничек торганлыгын әнисенә хәбәр итте. Кызының азагында әнисен 3 бүлмәле, элекке буржуйлардан калган, идәннән түшәмгә җитәрлек көзгесе булган яңа фатирларына кунакка чакырган. Һәм иң азагында мактануын яшереп торырга да тырышмыйча, мин хәзер Рахманова фамилиясендә түгел инде. Комиссар ирем фамилиясенә күчтем. Шуны сезгә мәгълүм итеп, Фасилә Кадермәтова дип имзасын салган. Элек-электән үк бераз шуграк табигатьле бу кызын Гыйльмәниса булай да бик үк үнә бетерми. Җене чыккан чакларында минем кызым түгел син. Малга зиннәткә исе китмәс ярлы тәкәббер барый кызы да түгел. Кайдандыр шайтан очырып китереп ташлаган алмаш күзле җен орлыгыннан яралгансың дип тирги. Барыйның бигрәк тә нәкъ менә шушы уртанчы кызы өчен үләргә торганлыгын сизеп, әйткән сүзләре өчен соңыннан үкенеп бетә алмый. Һәм кызы йокыда чагында йылый-йылый аны кычарга, үбәргә, иркәләргә керешә иде. Дөресен генә әйткәндә, Гыйльмәнисаның 3 кызы арасында иң шибәре дә шушы уртанчысы иде. Купшылыгы өстенә бәлки шул шибәрлеге белән дә масаюы булгандыр. Әнә бит, алдан әнисе белән киңәш табыш итүне дә кирәк тапмаган. Комиссар кияүдән колак кагармын дип уйлады микән әллә юнсез. Бөтенесен бер юлы күңеленнән кичереп, хат алу белән утырып бер җылады Гыйльмәниса. Һәм шуннан соң бушанып калгандай булды. Үзе егылган җыламас, ярый инде. Ахыры хәерле булсын белән битерде. Ләкин калага кунакка чыгып китәргә ашыкмады. Шулай да ана күңеле тынгысыз иде. Шуның өстенә тегеләре дә үзе вакыт таба алмаса, Фанияне җибәрүне сорап, хат артыннан хат күндерә торгач, ниһаять тамам йомшарды. Җәйге эшләр җиңеләйгәнрәк бер вакытны туры китереп, бар күге белән киендереп, үзе урынына Фаниясын җибәрде. Һәм бу аның үз карашыннан чыгып әйткәндә, балта белән юнып та кырып төшерә алмаслык бер хатасы булды. Моңа хәтле Ташлыяр авылыннан аның да иң очындагы, башка йортлардан бераз аерылыбрак торган кыйшык йортыннан бүтән нәрсә күрмәгән. Яше ягыннан да иләс-миләсрәк бер вакыты, тиз оныта, тиз кызыга, тиз алдана торган бер чагы булган 15 яшьлек Фаниясе беренче мәртәбә шәһәр шаушуын, шәһәр ялтыравыкларын, комиссар җизнәсе өендәге җиһазларны күрүгә кинәт иләсләнеп калды. Авылда калган әнисен шундук онытмаса да, авылга кайтып китәргә ашыкканлыгы бердә сизелми иде. Апасы белән бергәләп, әниләрен чакырып, тагын берничә тапкыр хат язып карадылар. Хәзергә өйне ташлый алмыйм, килер әле вакыты, барырмын дигән сүзләрдән башка җавап алмадылар. Ниһаять, көз җитеп, Казанда әнә шундый Фания кебек авылдан килгән балалар өчен интернатлы һәм дәүләт стипендиясе түләнә торган мәктәп ачылачак икәнлеген ишетеп, комиссар кияү яшьләрне укытырга, кеше итәргә кирәклекне, илнең яшь кадрларга мохтаҗ икәнлеген, Фанияның бик аңлы, укырга, күпне белергә бик тә омтылучан, сәләтле бер кыз булганлыгын кат-кат исенә төшереп, укып, фән белән коралланып чыкса, аның бик зур кеше булып җитешәчәген әйтеп, кайнанасының күңелен эретергә тырышып, бер дә иренмичә үзе хат язды. Моңа хәтле күрмәгән белмәгән кияү кешенең балдызы турында былай кайгыртып, аңарга зур киләчәкләр вәгъдә итеп, тәфсилләп язган, шуның да өстенә тагын менә нишәнче кат инде түбәнчелек белән кунакка чакыруларын искә төшергән бу хатны алып укыгач, Гыйльмәниса бер юлы эреп төште. Кунакка җыенуын вәгъдә итәргә ашыкмастан, Фаниясын әлеге интернатлы уку йортына ала калсалар, бу эшкә үзенең һич тә каршы түгеллеген белдереп, шундук җавап хаты язды. Һәм менә аны шулай итеп, кайчандыр 3 кызы, бер кайын сеңлесе, ялгыз бер өе һәм бик зур нужасы белән ирсез, җирсез каңгырап яшәгән Гыйльмәниса кинәт баш җитмәслек хәлләр алдында торып калды. Кызлары үсеп җитеп, кул арасына керә башлаган иде, кинәт кенә алары берсе артыннан икенчесе йорттан китеп бардылар. Революция диделәр,
Гарык булганчы җирен бирделәр, ә ул җирне нәрсә белән, кемгә иңне терәп игәсең? Революция юк иде. Укыган кешеләр кирәк, балаңны укырга җибәр дип әйткән кеше дә юк иде. Барың югың белән бергә уйышып яши бирә идең. Революция булды, илгә укыган кешеләр кирәк булып чыкты. Аның актык кызын тартып алдылар. Революция юк иде. Аның каравы авылның түбән очында, күпер төбендә Гыйльмениса кебек үк балалары белән ялгыз этләнүче Хафиз бар иде. Әледән-әле Хафизны күреп ничектер жан тынычлыгы, бу мәшәкатьле дөньяда үзенә иш тапкандай була иде Гыйльмениса. Революция булды, Гыйльменисаның Хафизын үзенә тартып алды. Хәзер инде Хафиз әнә совет кешесе, күзгә башка да күренми. Менә шулай, әллә ничегрәк, каршылыклырак булып килде Гыйльменисаның революциясе. Тиз генә аңлатып булмастай, гаҗәп кызык хәлләр. Шул ук вакытта искәрмәстән генә өмет кайтты Гыйльменисаның өенә. Карал син аны, балалары кеше булырга тора бит. Һәм кинәт яшәреп киткәндәй булды Гыйльмениса. Төшләр күрә башлады. Төшендә нәрсә күрә диген? Әле сабан туе, әле печән өсте. Сабан туенда да башкалар арасында гел шул көрәшче Хафиз килеп чыга. Печән өстендә дә өлешләре имештер гел рәттән туры килеп тора. Үзе кайрылып печән чаба Хафиз. Үзе шул арада бу якка Гыйльмениса ягына таба да кайрылып бер карап ала Хафиз. Аннары кинәт гомердә булмаган хәл. Бит юарга исле сабын кирәклеген исенә төшерде Гыйльмениса. Кешедән ишеткәне колагына кереп калганмы, әллә кырык тартмашчысы шундый теленә салынган кеше туры килдеме? Имештер, битне көн сайын Гөлҗиһан сабыны белән юсаң, биттәге сипкелләрне бетерә. Бер үк вакытта үзе аптырый, үзе күңеленнән гел көлемсери Гыйльмениса. Нигә кирәк булды соң әле аңарга биттәге барлы-юклы сипкелләрне бетерү? Кемгә кымашаулады алар? Карасана, әле көлүне дә онытмаган икән Гыйльмениса. Үзенә үзе иqrar итәргә уңайсызлана, ләкин шулай икәнлеген күңеле белән сизенә. Кызлары китте, яшьлеге кайтты Гыйльменисаның. Йокысы качты, көләчлеге кайтты Гыйльменисаның. Көлмичә соң, яшең 50гә җитеп килгәндә, биттәге сипкелемне бетерәм дип, көндә Гөлҗиһан сабыны белән бит юарга тотын әле син. Җитмәсә тагын хәтере дә яңарып, әллә кайшандагыларны искә төшереп тора. Бик күптән, әле барыйга чыкканчы ук. Әлеге шул җәйге дымык бер кичтә әрәмәлек буенда бергәләп тана эзләп йөргәндә иде шикелле. Әйткән иде аңарга Хафиз, мин сине әнә шул бит өчендәге 2 сипкелең өчен яратам дигән иде. Әлбәттә, шаяртып, мыскыл итеп әйтүе булгандыр. Шулай икән, нигә мыскылга урын калдырырга? Гөлҗиһан сабыны белән юынып, нигә төбе тамыры белән юк итмәскә ул 2 сипкелне? Аннары тагын әдәм әйтеп ышанмас, килде бер вакыт, үзенең 25 ел торган, балалар үстергән өендә төннәрен ялгыз калырга курка башлады Гыйльмениса. Кемдер килер дә, тәрәзә чиертеп тә тормыйча, турдан-туры ишекне кайрып өйгә килеп керер кебек. Өйнең авыл читендә булуы, аның соңга калып кузгалган бу өянәген тагы да куерта төшәргә бер сәбәп иде. Булары шулай. Ләкин айны акылы белән карап, буларына ул игътибар да итмәгән кебек күренергә тырыша иде. Кемнең аңарга йомышы төшсен? Кем килеп керсен аның ялгызлыктан җир астына чумарга торган бәләкәй өенә? Ләкин тора бара, игътибар итмичә кала алмаслык бер фактны күрә башлады Гыйльмениса. Хафиз үзе совет йомышлары белән чапканда, өйдә ялгыз калган малайлары көннән-көн шыгырларыннан чыга баралар. Я бөтен күрше тирә малайлары җыелып, өйне урыныннан күчерердәй булып кытырыналар. Я бөтен нәрсәне ачык һәм аяк астында калдырып, үзләре каядыр чыгып улагалар иде. Шуларның барысын да искә алып, аларыннан да бигрәк, инде моннан да ара Хафизны төштә күрү белән генә чыдап тора алмастай хәлгә җитеп, ниһаять, артык тыеп калып булмастай хатынлык инстинкты белән һәм бу юлы инде беркем сүзеннән дә курыкмыйча, туп-туры Хафизның үзенә, совет йортына килде Гыйльмениса. Килгәндә бик үзеп әйтердәй булып, батырайып килде ул. Хәтта әйтәчәк сүзләрен дә күңеленнән ясап, әзерләп килгән иде. Мәсәлән, менә булайрак башламакчы иде ул сүзне.
Хәтереңдәме, Хафиз, дип башламакчы иде ул чама белән, һәм әлбәттә бу сүзнең икесе эчендә көтелгән сүз, кире кагылмаячак сүз булырына ышанган иде. Син бер вакытны миңа әйткән идең, ике ояны бер итү турында сүз кузгаткан идең. Ихлас булган булса шул сүзең, менә килдем мин, каршыңа үзем килдем. Ал мине үзеңә хатын итеп. Үземнекеләрне очырып бетердем, инде синең балаларыңа ана буласым килә димәкче иде. Ләкин, килеп җитеп совет йортына кергәч, ничектер каушабрак калды. Телен әйләндереп сүзен әйтә алмыйча торды. Яшь кызлар кебек кызарды. Әмма бу уялчанлык, сүзен әйтә алмыйча кызарып алсуланып торуы аңарга бу минутларда үзенә хас август айы иртәләрендәге кебек өлгергән бер моторлык өстәде. Сизелер-сизелмәс кенә яшертеп җибәргәндәй булды. Шул ук вакытта Хафиз да нинди дә булса сүз башларга ашыкмыйча, сүзсез генә аңарга текәлеп калды. Ник килдең дип ник сорамыйсың, Хафиз? Бер авык тынып торганнан соң сәер генә итеп шулай сорап куйды Гыйльминиса. Һәм шул пауза бөтенесен хәл итте булса кирәк. Калганнарын ул артык тотлыгып тормыйча, хәтта арага шак-шак кына уен көлке дә кыстыргандай итеп әйтте. Ничегрәк уйлыйсың, Хафиз? Синең ул әнисез малайларың түбәләре белән йөри башладылар түгелме? Син идә юк чагында дим. Белгән юк инде, Гыйльминиса малай, артта күзем юк дип җавап кайтарды Хафиз, үз нәүбәтендә шулай ук җиңелчә генә шаярткандай итеп. Аннары бик җитди, хәтта үпкәләгән дә кебек итеп өстәде. Әйткән идем мин сиңа теге вакытта бер сүз. Тыңламадың ич. Ул вакыт сәгате сукмаган булгандыр бәлкем. Гыйльминиса әйтер сүзен әйтеп җиткерер-җиткермәс тагын тукталып калды. Ләкин Хафиз өчен артык сүзнең кирәге юк иде инде. Ул шундук бөтенесен бер юлы төшенеп алды. Әйе, хәзер менә вәгъдә сәгате суккан. Хәзер менә ул колакка керерлек бүтән бер йомышы да юк килеш, әлбәттә, аның янына тикмәгә генә килмәгән. Монда ихтимал бүтән сүзләр дә, үзара шартлар куешу фәлән дә булмыйча калмагандыр. Ләкин безнең өчен дә, аларның үзләре өчен дә иң әһәмиятлесе алары түгел. Иң әһәмиятлесе шул булды. Алар шул көннән башлап ЗАГСта язылышып, бергә тора башладылар. 30 елдан соң беренче мәхәббәте яңадан әйләнеп кайтып, Хафизга хатын, аның әнисез калган малайларына әни булды Гыйльминиса. Фатих Хөсни, Гыйльминиса. 12-нче бүлек. Хафизның элекке хатыныннан калган Толя белән Мишага йомшак күңелле ана булу өстенә, югарыда бер әйткәнебезчә, Гыйльминисага яшьлеге яңадан әйләнеп кайтты. 50 яшькә җиткән, кызларын кияүгә биргән олы яшьтәге хатын, кешекеләр гайбәт азыгы булырмын дип куркып тормады. Күрәсең, андый фани исәпләрдән өстән торган көч, табигать көче, яшәргә, үрчергә тырышу көче сакланып калган булган аңарда. Хафиз белән кушылып тора башлагач, берсе артыннан ук икенчесен тагын 2 кыз бала тапты. Һәм аларын да үстерде. Җиткән вакыты булгандыр, җитмәгән чагы туры килгәндер, берсен дә кешегә чыгармады. Юк, бар зарлану белән Хафизны эшеннән бүлмәде, дип үк әйтсәк, чынлыкны чак кына бузу булып чыгар. Шулай да булды аның Хафизга бәйләнеп йөргән берничә вакыты. 29-нчы елның азакларында тыңгы белмәс Хафиз җиң сызганып колхоз төзү эшенә керешеп китте. Булай да кызу канлы кеше, диңгез сугышлары да күргән бу яңа һәм шау-шулы хәрәкәт аның җанын кузгатып, ничектер яшәртеп, усалландырып җибәргәндәй итте. Авыл советы эшен бүтән берәүгә калдырып, Мәрәк Хафизың башы аягы белән шул тынычсыз эшкә чумды. Усалланырга сәбәпләре дә бар. Авылда бу яңа эшкә каршы килүчеләр, астыртын аяк чалучылар да юк түгел иде. Шундыйларның берсе Хафизның бабасы Әл-Мөхәммәд Кулак булды. Кайтып, кызына кияү булып,
Кан катышуга да карамастан, Хафизның Әл-Мөхәммәтләр бусагасын атлап кергәне юк иде. Ә менә колхоз файдасына тегенең збруйлары белән 2 атын, урак машинасын һәм сабан тырмаларын алып чыкканда, аннары тагын карт белән карчыкны иске аш өендә калдырып, зур яңа өйләрен авыл уртасына колхоз идарәсе итеп күчергәндә, алар беренче тапкыр 100-гә 100 туры килмичә кала алмадылар. Бегешенме, кияү, шабып барганда 100 түбән капланып төшеп, борыныңны канатудан саклан, диде карт, якын итеп, алдан кисәтеп кую тоны белән. Безнең өчен борчылма, кайнатай, без канны күргән кешеләр, дип җавап кайтарды Хафиз, артык ачусыз гына. Аннары үз чиратында бусы да картны кисәткәндәй тавышын тигез генә тотып өстәде. Иске өеңдә үз нигезендә түгелмичә, шәшелмичә утырып калуыңа рәхмәт әйт. Югыйсә, синең ишеләрне салкын вагонга төяп, Сибир якларына озатырга да күп алмыйлар хәзер. Бу очрашу да әлбәттә җиңел узмаган иде Хафиз өчен. Ни генә димә, хатынының атасы бит ул Әл-Мөхәммәд. Ләкин моннан да авыррагы әле алда булган икән. Бу шаушулы эшләрнең барысында күреп белеп торган һәм ул эшләрдә иренең атаманнардан берсе булып йөрүен, хәүфләнү аралаш эчке ризасызлык белән күзәтеп йөргән Гыйльминиса, иренең бигрәк тә Әл-Мөхәммәдкә каты бәрелүен ишеткәч, берничә көн бөтенләй телсез калып, нәрсә әйтергә, ничек сүз башларга белмичә, авызын турсайтып йөрде. Моңарча шәкердәшеп яшәгән ир белән хатын арасында кинәт мондый тартынкы сүзсезлек урнашып калуы аларның үзләре өчен дә читен, моны бигрәк тә балалар, аеруча үсмер егет булып килә торган Толя сизә иде. Нәрсә булган ул безнең әтигә, дип сорау бирде ул бер көнне тора торгач. Ашый да торып чыгып китә, ашый да торып чыгып китә, килгән кеше кебек. Тавышыннан, серле итеп әйтүеннән үк сизелеп тора. Ул моны әтисеннән дә бигрәк әнисе өчен борчылып әйтә иде югыйсә. Ләкин Гыйльминиса аны моны сиздермәде. Берни дә булмаган кебек, мәшәкатьләре күп бит аның хәзер. Күрмисеңме, нинди зур эшләр купты авылда, дип кыска гына җавап бирү белән бетерде. Ләкин үз күңелендәгесе шулай да бетеп үк җитмәгән иде. Бер кичне балаларның йоклардай йоклагач, олыраклары чыгып киткәч, ялгыз икәве генә калгач, ир белән хатын арасында башка, җылырак, ягымлырак сүз әйтелер бер вакытта, үпкә һәм рәнҗү тулган тынык бер тавыш белән әйтте Гыйльминиса. Китереп җиткерделәр. Минем әти белән әнине Сибир җибәрмичә, өсләренә җимерелергә торган иске иләрендә алып калуың өчен алардан рәхмәт ишетергә теләгәнсең икән, Хафиз. Гыйльминисаның тавышы калтыранып куйды. Сиздерергә тырышмаса да, әллә кайдан сизелеп тора. Елап әйтә иде ул сүзләрен. Шулай инде ул безнең әти гомер-гомергә каты бәгырьле булды. Аның өчен менә мин әйтәм. Рәхмәт инде, Хафиз, бик зурладың син хатыныңның әтисе белән әнисен картайган көннәрендә мунчага явып куеп. Ник мунча булсын? Үзләренең гомер иткән иләре ич, диде Хафиз, бүтәнчә ни әйтергә дә белмичә. Ул үзе дә әлбәттә сизде. Бу әлеге минутта әйтелә торган сүз түгел. Ул моны әйтергә теләмәгән иде. Гыйльминисаның моны хәтта ишетмичә дә калганлыгын, аның бик нык рәнҗетелгәнен ул шулай ук сизеп тора иде. Ләкин нишләтсен соң ул үзен? Башка сүз килмәде ишетел өченә. Байлык белән түгел, татулык һәм мәшәкать белән тулы, ләкин асылда кеше белми, кешегә әйтеп тә булмый торган бәхетле гаилә тормышы өстеннән яумый узган болыт кебек салкынча җилле беренче күләгә, беренче һәм соңгысы. Әнә шулай узып китте. Икенчесе дә булды. Ләкин анысы булай күңелне рәнҗетеп түгел. Әллә ничек, бер дә көтмәгәнчә, бераз җиңелчәрәк, хәтта шуграк та булып, бу ике кешенең характерын якынтын белмәгән кешеләр өчен чак кына көлкерәк тә күренердәй, җәйге тын җилдәй битләрне сыйпап узды. Турысын гына әйткәндә, әлдә рәхәтләндереп сыйпап тора. Шул ук җилле давыллы вакыйгалар әле басылып та бетмәгән иде. Әле авыл кешеләренең 3тән 1 өлеше диярлек кирсәм ничек тә, кирмәсәм ничек дип бүрекләре белән киңәш итеп туктамаган көннәрдә, шулай да кергән хәтлеләре Хафиз председатель җитәкчелегендә мәш килеп беренче уңышны җыеп маташканда, уттай эш өстендә
Ире Хафизның төн йокламыйча чапкан күреп аңарга ничек тә булышасы, эшен җиңләйтәсе килгән Гыйльмениса кирәк бит. Бер кем әйтмичә шуны уйлап чыгарга. Көннәрдән бер көнне Хафизы алдына мәсьәлә китереп куйды. Карале, Хафиз, дип башлады ул бик тә җитди кыяфәт белән. Уракка кеше җитми дип сукранасың. Балалы хатыннарны эшкә чыгарып булмый дисең. Әгәр без әйтик, булай итсәк. Бушаган йортның берсен ачабыз да, көндезге эш вакытында балаларның бөтенесен шунда җыеп апкалабыз. Безнең Сәкинә белән Сәлимә дә шунда ук булыр. Үзем карыйм, икмәген итен колхоз бирсә, сөтен шунда тәрбияләнүче балаларның ата-аналарыннан чиратлашып китертербез. Ул үзенең бу сүзләреннән аларны алай җиңел генә әйтә алуыннан үзе дә бер мәл аптырабрак калган кебек күренә иде. Юк, бар сылтауга урын калмас ие, колхоз эшенә күбрәк чыгарлар ие дигән сүзем иде. Колхоз председателе үз хатынын күләгәдә генә тота димәсләрме соң дигән булды Хафиз, сүзне чынга алырга теләмәгәндәй күренергә тырышып. Күңеленнән исә ул моны хуплый гына түгел, бу фикернең моңарча үз башына килмәве, аның нәкъ менә аның Гыйльменисасы уйлап тапканы өчен гаҗәпләнеп бетә алмый торды. Әлбәттә, ансат кына әйләнеп китмәде. Төрле сүзләргә, гайбәтләргә колак салмаска тырышып, баштарак балаларны авырлык белән генә, ялынып ялварып кына китертеп башлаган бу эш шулай да соңга таба үз юлын тапты. Якты көн колхозында беренче балалар бакчасына әнә шулай нигез салынды. Һәм ул көннәрдә кулаклардан калган йортның берсендә кирәкле әсбаплары, савыт сабасы һәм уенчыклары җиткерелмәгән килеш ничек кирәк алай ачылып киткән ул бакча, соңыннан киңәеп, махсус йорты, мәйданчыклары ясалып, хәзерге көнгә кадәр дәвам итә диделәр. Әмәнә Гыйльменисаның олы яшьтә яңадан әйләнеп кайткан бәхете, тынгысыз йөрәкле Хафизы, кызганычка каршы дәвам итә алмаган, ул башлаган эшне хәзер башкалар, яшьрәкләр дәвам итәләр. Хафизны, данлыклы көрәшче Хафизны, шул шау-шулы елларда кайдандыр киңәшмәдән кайтышлый ике авыл арасындагы чыкырда башына капчык кидереп, арба кендеге белән кыйнап үтереп киткәннәр иде. Шулай итеп, безнең Гыйльменисабыз картайган көнендә иңне иңгә куеп, бергәләп атлар кешеңнең җан дустыңның кирәклеге аеруча нык сиздергән бер вакытта, бу юлы инде 4 баланы кул астына җыеп, тагын ялгыз кала. Бик авыр кичерә бу югалтуны Гыйльмениса. Хафизым кайда? Хафизымны табып китерегез дип дөньяга кычкырасы килгән минутлар була. Үзен картайгач дөньяга килгән балаларын бәхетсезлектә гаепли. Соңгы вакытларда ничектер оныткан, инде хәтереннән үк чыгарган барыын кабаттан исенә төшерә. Бактың исә бу мөгаен шуның каргышыдыр. Бик бирелеп киттең син Гыйльмениса дөньясына дип үзен үзе тирги. Аннары курка булса да аны, Гыйльменисаны гел булай түбәләп торучы Алласын каһәрли башлый. Шулай өзгәләнә Гыйльмениса, йөрәге пәрә-пәрә килеп теткәләнеп беткәндәй була. Шулай уза көннәр, шулай уза атналар, шулай уза айлар. Атасыз калган балалар әкренләп калка, була елаган вакытлары, була җырлаган чаклары, бөтенесе Гыйльменисаның кылагында, бөтенесе Гыйльменисаның күз алдында һәм тормыш сөючән, кешеләр яратучы, мәшәкать яратучы, таза рухлы Гыйльмениса пәрә-пәрә килгән шул тетмәләр арасыннан яңадан терелеп чыга. Башын калкыта, күзләрен ача алган хәтле киңрәк ачып, дөньяга карый. Фатих Хөсни, Гыйльмениса. 13-нче бүлек. Бер чакны Хафиз фаҗигасыннан соң байтак вакытлар узгач, колхозда Гыйльменисаның яңадан җенен кузгаткан бер эш калкып чыкты. Бу вакытта ул инде балалар бакчасын бүтәннәргә калдырган. Шул бүтәннәр арасында аның Сәлимәсе дә кул арасына кергән. Гыйльмениса картаерга, балаларына кунакка йөрергә ниятләнгән, ахыр чиктә калган гомерен күләгәдә бияләй бәйләп, берсен икенчесенә кара каршы куеп,
Һич сизештирмичә, әле Хафизын, әле барайын сагынып, карчыкларча балавыз саккаллап уздырса да, берәү дә бер сүз дә әйтә алмас иде Гыйльменисага. Эшлисе эшен эшләде, күрәсе нужасын күрде. Туа булмый, тора була дигәндәй, менә бер заман колхозда дуңгыз асрау, дуңгыз симертү мәсьәләсе кузгала. Татар авылында дуңгыз күпләр өчен бу әлбәттә сәеррәк ишетелә башта. Ләкин нишләтәсең? Бердән заманасы дөньяга яңа чара карый торган кешеләр килде. Икенчедән, колхозның күптән түгел сайланган председателе Мөрсәлимов гаҗәп акча саны белә торган кеше булып чыкты. Ашамасагыз, авызыгызга үзе барып кермәс. Акыллы хайван ул шушка, но симертеп, дәүләткә сатканда акчаны кайрып китерәчәк. Безгә аның бигрәк тә шул ягы кадерле дип куйды ул мәсьәләне. Куюын куйды, шушка китерәчәк акчаны колхоз кассасына санап салырга әзер торучылар да бар. Әмма мәсьәләнең читен ягы шунда, берәү дә шушка көтүчесе яки шушка караучы булып керергә сызганып тормый. Улыраклары булса, ышамаганны ата-баба күрмәгәнне ишетәсем дә килми. Лучше син миннән таш кистер дип кул гына силти. Яшьрәкләре, әле мин өйләнмәгән, шушка сасы бер сиңсә, кызлар яннарына да китермәсләр. Бер үбешергә зар интизар булып йөрерсең, тиле дип тизрәк уен көлкегә барып кытылалар иде. Менә шул аптыраган минутта шакырып та түгел. Юк, йомышны бар итеп килгән атлы булып күренергә дә тырышмыйча, идарә йортына Гыйльмениса килеп җитте. Һәм ишектән килеп керүе белән һич сүз җилеме эзләп тормыйча әйтте дә салды. Шушка карарга кеше тапмыйсыз дип ишеттем. Бирегез, ул эшне үземә. Кунактан кунакка йөреп тә туеп биттем. Хафизым башлап җибәргән колхозыбыз файдасына бер эшем булыр картайган көнемдә, диде һәм былай сүзгә генә ышанмаслар, минем ул яктан элекке тәҗрибәм дә бар. Ахырган юк дигәндәй өстәп тә куйды. Колокольниковта Федор Ивановичта эшләп күргән кеше мин ул эшне. Яратайым мәрхүм эшемне. Кешегә түләмәгәнне арттырып түләрие. Һәм сүзнең элекке алпавыт турында барганлыгын, элеккеге колхоз председателе хатыны башы белән кан эчүче буржуй калдыгын мактап торганлыгын тиз генә абайлап алып, ярты сүзендә бүленеп калды. Ләкин карашы ачык, карашы теле әйтә алмаганны әйтеп тора иде. Шушка икән шушка, барыбер Ходай яраткан җан иясе, сез риза булсагыз, мин риза. Көтәргә дә, кышын фермасында эшләргә дә. Әлбәттә уйлаштылар, киңәштеләр, картлык саташуы гына түгел микән дип, Гыйльменисаны идарә утырышына чакырып, тагын бер сөйләшеп карадылар. Ләкин Гыйльмениса уйнап сөйләшмәгән. Утырышта да үз сүзен кистереп әйтте. Минем Хафизым башлап җибәргән колхозла ул. Уйнап сөйләшергә әллә мин сезгә бала чагамы диде. Шулай итеп шул, бу төшемле эшне Якты көн колхозында да башлап җибәрделәр. Колхоз кассасына председатель Мөрсәлимов хыялланганча шушка акчасы бер юлы ташып кермәсә дә, иш янына куш дигәндәй, өстәмә табыш үзен яхшы ук сиздерә иде. Мәсьәлә анда да түгел. Мәсьәләнең иң кызыгы бигрәк тә шунда. Гыйльменисаның тормыш сөючән юмарт җанында, узын һәм кыен тормышында да расходка чыгып бетмичә нәзакәтле наз сакланып калган имеш. Һәм ул шушы назны кешеләргә бер дә кычкырмыйча һәм шул ук вакытта кешеләрдән дә әллә ни уялып та тормыйча шушка балаларына бүлгәләп өләшергә тотынды. Бигрәк тә ул әлеге мәхлукларны дөньяга килеп тә иләс-миләсрәк йөргән чакларында ярата иде. Жылы су белән сабынлап юар, урыннарын тазартып кына торыр, бала имезгән чагында дип, ана шушкалар өчен аерым диета сорап, колхоз җитәкчеләренең теңкәләренә тияр. Алай гына да назлар назы бетмәсә, теге иләс-миләс мәхлукларны берәм-берәм кулына алып, күкрәгенә кысып сөяр һәм тагы да кызыгы, тегеләр ничек кенә ишле булмасыннар, аларның һәрберсенә аерым-аерым исем кушып чыгар. Йомшаккай, куркаккай, кылаккай, аккай, шуаркай, җонсызкай, җүнсезкәй. Кылаккай әйдә булсын да ди, кылагы бик хуш күренмәгәндер. Ә менә берсенә тоткан да кулаккай дип кушкан. Кешеләр аптырап калалар моны ишетеп. Ничә инде ул юбилейн уздырырлык әллә кайчанғы бер колхозда, понимаешь, кулаккай яшәп ятмакта. Килешми гыйльменәсәттәй диләр, тегене шаяртып.
Гыйльманисаның үз 90. Ничек икәнен мин үзем беләм ди ул бер сүз белән үзеп. Бик тамак кылу анысы. Салган азыкны үзе генә убы бетерер, ирек куйсан. Мин аңа гушкай дип кушмакчыйм әле. Ярый инде, кулак дигәне дә, гужы да ике чабата бер кием. Исемнәре үзе кушкан исем, ул аларны белә дә белә. Соңыннанрак, ул аларның хәтта акылларын, фигылләрен, үзләрен тотышларын, кайсына әче катык, кайсына кайыш чыбыркы ошаганлыгына хәтле белеп бетергән була. Табигый, үз кул астында эшләүче кызларны да телсез, авызсыз ул юаш мәхлукларга карата кешелекле булырга, акылларын, фигылләрен белеп эш итәргә өйрәтә. Син кем, Мөхлисә бәбкәм? Ничек дип әйтим, минем куркак кайга алай каты бәрелмә, яме? Ул каты бәрелгәнне күтәрә алмый. Кеше-кешедән шулай булды. Әнә кулаккай, гушкай турында алай әйтеп булмый. Килешсә бит кешенең кулы. Башта шаныр-шанмас кына башланган, күбесе якын килергә дә. Исемен атарга да ытыргаган бу эш шушка үрчетү соңыннан яхшы көчәеп китеп, Якты көн колхозының табыш чыганакларыннан берсенә әйләнде. Моның шулай булуына әлбәттә башка сәбәпләр дә булгандыр. Әмма Гыйльманисаның ихлас күңел белән бу эшкә керешүе һәм яратып эшләве төп сәбәпләрнең берсе дисәк, һич хата булмас. Бу уңган хатынга, шәфкатьле анага рәхмәт йөзеннән минем үземнең, мәсәлән, бүтән укучыларым исеменнән шулай уйлыйсым килә. Соңга таба шушка исе сеңсә кияүгә чыкмый калырбыз дип куркучылар да ишетелми башлады. Чөнки колхозның бу тармагында эшләүчеләр кисә ягына да ярыйсы гына төшерәләр иде. Әлбәттә, Гыйльманисаттай белән аның кул астында эшләргә теләүчеләр дә артканнан арта иде. Буларның барысында үз күзләре белән күреп торган Гыйльманиса көннәрдән бер көнне колхоз председателе Мөрсәлимов янына кереп, сер шишкәндәй, яшертен тавыш белән генә әйтте. Карале, кем бәбкәм Мөрсәлимов дип башлады ул җайлап кына. Безнең анда эшләр миннән башка да терәлер кебек түгел хәзер. Мине каладагы кызларым чакырганнар ие. Барып кайтыйм әле диде. Аннары бер теле ачылгач, әллә шаяртып, әллә чынлап ук инде өстәп тә куясы итте. Ул кала дигәннәр ошап китсә, бәлкем шунда тамырланып та калырмын әле. Юк, тамырланмады. Туган туфрагы Ташлыяр аны тагы тартып кайтарды. Аннары ул соңгы вакытларга чаклы җәйге кыр эшләре чорында станнарда тракторчыларга, куна төне эшләүче колхозчыларга аш-су пешерүче булып эшләде. Балалары укып, кайсы кая таралышып беткән, һәрберсе үз эшендә белгеч булып эшли. Алардан акчалата булсын, кирәген кирәк түгелен белер-белмәс тутырылган әйбер посылкасы булсын, әледән-әле килгәләп тора иде. Иң кечесе, үзе янында калган Сәлимәсе һаман элек әнисе эшләгән җирдә, балалар бакчасында эшли. Начар эшләүчеләрдән түгел, елның елына бәйрәме саен, эшкә йомгак ясаган саен бүләкләп торалар кызны. Колхозда үзегез беләсездер, андый йомгаклар әледән-әле ясалып кына тора. Язгы кыр эшләре бетә, бер йомгак. Җәйге кыр эшләрен төгәллиләр, дәүләткә сатасын саталар, колхозчыларга бирәсен бирәләр, инде нәрсә эшләргә? Тагын йомгак ясарга. Ел бетә, үзеннән үзе аңлашыла, еллык эшкә йомгак ясарга кирәкме? Кирәк. Шулай итеп, Сәлимәсе бер яктан, Гыйльманиса үзе икенче яктан йомгак саен ташып кына торалар бүләкне. Инде аңарга Гыйльманисаттай, булды сиңа, эшлисең эшләдең, инде давай пара на боковую диләр. Хәйләкәр хәзерге яшьләр. Каршы кеше аңламас бу сүзне. Аш-су бик тәмле пешерә, селкенәсе килә икән, әйдә, яшьләргә акыл өйрәтеп булса да селкенә бирсен дигән булуларыдыр инде үзләренчә. Картуздан күчеп түбәтәй астына кергән. Соңыннан яна картуз астына күчкән, ике малай үстереп кеше иткән кеше Гыйльманиса кирәк икән. Моннан шәбрәкләрен татарчадан русчага, кирәк икән русчадан татарчага әйләндереп салырга әзер. Китми торсын әле, на боковую ди ул кинәт кабынып. Менә бер көнне аягымны бөтенләйгә сузармын, боковуйыгызга да куеп тормассыз, бер юлы кабергә илтеп тыгарсыз. Хәзергә тәндә җан бар чакта дигәндәй, тик
Кышын гына бераз баш күз алып торалар карчыктан. Кышын тракторчыларга аш пешерергә кирәк түгел. Кышын тагын кызларының әле берсенә, әле икенчесенә, аннары малайларына кунакка йөри башлый карчык. Хәер, анысы да бераз кызыграк, әллә ничегрәк. Гыйльминиса шарап килеп чыга. Бер ай торып кайтырмын. Туйдым бу он иләүдән дә ипи салудан дип китә. Атна да узмый, Сәлимәсе егет белән йөреп, ирек ашып калырга тик исәп итеп кенә өлгерә, тып итеп кайтып төшә карчык. Кайтып төшә һәм шундук быргычлап ала кызны. Шуның өстенә җәйгә каршырак туры килсә, быргычлап ала колхоз председателен. Сез монда авыз ачып утырмагыз, ди ул идарә йортына махсус шуның өчен килеп. Язга җәйгә әзерлек сабан тырмаларны көйләп кую белән генә бетми ул. Фермагызда һич югы 2-3 сарыкны аерым ашатып, симертеп куегыз. Гыйльминисәттәйнең ашы тәмле була дигәч тә тегени, Гыйльминисәттәйгез ашка бармагын турап салмас. Аш тәмле була ул, тәмле ит салсаң, ит тәмле була, малы тәмле булса, ашатсаң икенче төрле әйткәндә. Менә бу чаклысында бөтенесен тик иткә генә аударып, бераз кызыбрак китә Гыйльминиса. Аш тәмле булсын өчен ул шул әлеге тәмле ит өстенә тагын борычын, укробын идән алып барып сала. Идә андый бәрәкәте сайга башласа, кызларына яки малайларына бер салганда берсенә, икенче юлы икенчесенә хат яза. Әле бер көнне әтисе урынына Севастопольга китеп эшкә кергән малае Мишадан татар сүзләрен рус сүзләре белән аралаштырып, бута бетергән. Шулай да Гыйльминиса тәтәң сүзлексез сукаларлык хаты, аннары кул белән әйләндереп тора торган тегермәне белән унлап пачка борчаклы борыч төрелгән посылкасы килде. Мин синең борыч яратканыңны беләм, кадерләнкәем. В данный момент тартылган әзер борыч порошогы таба алмадым. Кулыңа физкультура булсын дисәң, үзең тартырсың. Үземә көч килер дисәң, колхозда көчләрен кая куярга белмәүче патсан дубинкалар бетәсе түгел. Шулардан берәрсен чакыртып тарттырырсың. Барыбер колхоз файдасына китәчәк борыч икәнлеген алдан ук белеп торам мин аның, дип теленә салынып язган иде хатын. Иң элек утырып елады Гыйльминиса. Аннары тегермәнен бер култыгына, борыч пачкалары төрелгән посылканы икенче култыгына кыстырып, күршеләренең әле берсенә, әле икенчесенә керә-керә, менә Миша улымнан килгән, әкәмәт анажанлы булып чыкты, анысы да бердә башына килмәгән, җибәрмәгән әйбере юк, дип мактанып йөрде. Менә шул тик тормас җанлы кешенең зур авырлыклар белән берсеннән берсе уңганрак бер көтү балалар үстереп, үзе 70 яшендә дә бала җанлы булып калган Гыйльминиса Рахманованың бөтен тирә-як колхозларны шаулатып үткәрелгән юбилеена туры килдем мин. Мине башта бераз гаҗәпкә калдырган бердән бер кызыл флаг аның өе өстендә җилферди иде. Дөресен генә әйткәндә, сугыш арты авырлыкларын көчкә генә сөйрәп баручы бер колхозда тора торгач былай юбилей ясап уйнаулары мине башта яхшы ук гаҗәпкә калдырган иде. Шуңа күрә бу кеше аның колхозда башкарган эшләре турында бөтен ваклыклары белән язып тутырган блокноттан мин редакция көткән уңай материалны, әлбәттә, эшли алмадым. Блокнот минем китапханәмдә, астагы шүрлекләрнең берсендә, башка бик күп кәгазьләр, блокнотлар һәм хатлар арасында аунап ята бирде. Тик еллар узып, керәсе акыл кереп, чыгасы тилелек чыгып беткәч, аннан да бигрәк тирә юнымда байлык белән яшәп тә бер яки 2 баланы рәтләп үстерә алмаучы, яки кияүгә чыгып 1-2 ай тору белән характерлары туры килмәгәнлектән тизрәк әти-әнисе өенә йөгереп кайтучы, соңыннан әтисез баласын олы яшьтәге үз әнисенең муенына тагарга, үзе тагын кызга әверелеп чабарга әзер торучы кайбер йөгәнсез яшьләрне күргәли башлагач, мин ул блокнотны яңадан тартып чыгардым. Юк, бик тә гыйбрәтле материал күтәреп кайткан булганмын мин. Дөресен генә әйткәндә, шатлык һәм борчулар белән тулган безнең бу гүзәл җиребез, ышанычлы бүтән бик күп җилкәләр белән бер рәттән, әнә шул Гыйльминиса кебек тырыш аналар җилкәсендә дә тора.
Искәндәр Хәйруллин укыды.